Гаяз Исхақи. Татар кызы. Луар Шакиржан укый. Соңгы көннәрдә Җаһидә бик күңелсезләнде. Аның кәефе китте. Шул мәгълүм бер мәсьәлә аркасында әнисе белән икесе арасындагы элеккеге самимилек юкка чыккан кебек булды. Бу хәл Җаһидәне бик тә борчый иде. Ләкин әнисенең талабын кабул итү дә аңа мөмкин булмаган бер эш кебек күренә. Әнисе кызым борынгы затлы нәсел аксөякләр тукымыннан булган, бүгенге көндә исә тәэминатчы буларак яхшы гына акча эшләп, абруйлы урын казанган Лотфи бәйгә кияүгә бирергә бик тә теле иде. Кыска буйлы, чирек тешле, хатыннарныкы кебек нечкә тавышлы, үзлексез «Моншер» дип француз сүзләрен бик яш кыстырып сөйләшүче бу әфәндене Җаһидәнең җене симейде. Бигрәк тә күрешкәндә учының тирләгән булуы аңа карата нәфрәт хисе уята иде. Һәм никадәр генә тырышса да, ул яһүд маклерына охшаган шул булыр-булмас асылзадәне үзенең ире сифатында күз алдына да китерә алмый иде. Ире кем булса да булсын, аның өчен барыбер, тик иң әүвәл аның буясыны Җаһидәнекеннән озын булсын, ул көчле ир булсын, сөйләшүе ачык, тавышы чын ирләрнекечә көр чыксын. Шулай да ул бераз кырыс, бөтен рәвешеннән куәт-кодрәт бөркеп торган мөлаем карашлы, әмма әмирәнә горур ир булырга тиеш иде. Лотфи бәйдә буларның берсе дә булмаганы кебек, киресенчә ул Җаһидәнең гел ачуын чыгара торган хатымшак йөрешле иде. Аның борынгыдан килгән асыл затлылыгы да, бүгенге тәэминатчылыгыннан кергән байлыгы да Җаһидәнең җирәнүен капларлык дәрәҗәдә кодрәтле түгел иде. Әнисе белән икесе арасындагы фикер каршылыгының да шул бер ноктага туплануы аның җанын телгәли. Җаһидә әнисенә бик тә бурычлы һәм аңа бик тә бәйле иде. Әмма һәр вакыт акчасызлыкта яшәгән әнисенең шул кысынкылыктан котылып, тыныч тормыш корыр өчен дигән булып, аны шул никахка ирексезләргә мәҗбүр икәнлегенә ул ышана алмый иде. Әнисенең аны укытып тәрбия итәр өчен фидакарьләрчә эшләвен, яман мөхиткә иләшмәс өчен хәтта иреннән аерылганын күз алдына китергәннән соң, һәр җәһәттән өлгергән кызы киләчәктә яхшы тормыш корсын дигән булып, икмәк, сыр бәясенә аны корбан итү ихтималын башына да китерә алмый иде. Анасының япь-яшь кызын шундый килешсез кешегә кияүгә бирергә атлыгып торуы, яшьлеге аркасында Җаһидә аңламый торган бер сердер бәлки. Ләкин ни булса да, Җаһидә Лотфины ир буларак кабул итә алмый. Әнисе исә шул фикергә ябышкан да, ирексезләвен дәвам итә. Баштарак аларның бу турыда үзара тыелып, сабыр гына сөйләшүләре соңгы атналарда ачыктан-ачык гауга рәвешен ала башлады. Көннәр буе дәвам итеп килә торган бу гауга Җаһидәне әкренләп хәсрәткә батырды. Бүген янә шул турыда сүз 5-10 тапкыр кабатлангач, Җаһидә башын ял иттерү, шул ук вакытта мөхитне алыштыру уе белән Адыларга китәргә карар кылды. Әнисе дә үз башы белән уйлап карар өчен уңай форсат булыр дип аңа юл куйды. Берничә көн дәвамында кирәк булачак әйберләрен кичкенә букчасына җирләштереп, элеккеге дуслары мадам Марикаларда кунак булырга дип, ул Адаларга йөри торган көймәгә утырды. Ләкин башындагы уй Җаһидәгә һич тә тыңлык бирмәде. Ул укый башлаган романын тагын дәвам итәргә булды, ләкин игътибарын китапка туплый алмады. Гәзитә сатып йөрүчедән ул тагын бер мәҗмуга сатып алды.
анда да ул башына төшкән уен оныттырырлык бер генә сүз дә таба алмады. Әкрен-әкрен генә тирә-юненә караштыргалап, салондагы юлчыларны күзәтә башлады. Берсе дә таныган белгән әдәмнәр түгел иде. Менә хәзер аның янында берәр апасы яки чын иптәше булса, юл йөргәндә бик тә яхшы булыр иде. Атасы булса, бәлки, анасы белән дә аңлашуы җиңелрәк булыр иде. Ата кеше белән кыз кеше мондый мәсьәләләрдә романнарда да ачыктан-ачык сөйләшми. Әмма Җаһидә бу хакта ап-ачык итеп атасына сөйләгән булыр иде. Әгәр атасы булса, акча кытлыгы, анасының кечкенә мәктәпләрдә мөгаллимә булып эшләп алган акчага яшәү мәҗбүрияте булмас иде. Хәтта Лотфи бәй мәсьәләсе турында сөйләшү дә булмас иде. Бик сәер. Минем атама ни булды икән? Дәваним сөйләгәнчә, шуннан да ул бөтен кешелек хисләреннән мәхрүм Чыңгыз сугышчысының тукымыннан калган вахши татар булганмы? Әгәр бу дөрес булмаса, ни өчен ул кызын ташлап шушындый хәлдә калдырган? Һәм аның укуы, тәрбиясе турында кызыксынмаган? Һәм ничек итеп мәктәпне бетергәнчегә кадәр ул кызын ичмасам бер тапкыр да эзләп карамаган? Дәванисе белән Зөһрә җиңгәсе үзара ызгышкан вакытта, җылан хатын, үз капризың өчен үз кызыңны иреннән аерттырдың. Алтындай Җаһидәне ятим иттең дигән исенә төште. Әгәр бу хак булса, ни өчен атам мине эзләп тапмаган? Ул мине эзләгәндер, ләкин таба алмагандыр. Бәлки ул Истанбулга күчмичә Анадолуда калгандыр? Бәлки мине атамнан яшереп тотканнардыр, дип уйлады. Сабый чагында чигәннәрнең кеше әйберсен урлаган карак балаларын ничек итеп качырганнарын күргәләгәне бар иде. Аның үзен дә әбисе белән анасы ишектән, тәрәзәләрдән чыгарып, кемнәндер яшергәләгәннәрен исенә төшерде. Үсә барган саен үзләренә килгән бер генә хатны да ачып карарга рөхсәт итмәгәннәрен дә хәтерләде. Ул аңламаган нәрсәләр, серләр бар иде. Бу уйларыннан ул тиз генә котыла алмады. Шул чак ишектән 12-13 яшьләрендәге 2 укучы кыз бала кабалана-кабалана эчкә кереп, Җаһидә янындагы буш урынга утырдылар. Сөйләшә башлаган сүзләрен дәвам иттеләр. Сөйкемле кызларның кош сайраган кебек тавыш белән мәктәп һәм сыйныфтан сыйныфка күчү мәсьәләләре турында шикердәшкәннәре Җаһидәне ирексездән кызыксындыра башлады. Үзенең дә көндәлегеннән башка кайгысы булмаган бәхетле сабый чагы күз алдына килде. Сабыйларның сүзенә колак салды. Тыңлаганын сиздермәс өчен үзе китап битләрен актара иде. Кызларның берсе үзенең көндәлегендәге билгеләрдән канагать түгел иде. Хәзер ничек итеп әнигә күрсәтермен инде? Ул гына да түгел, бүген әти дә кайтырга тиеш. Ничек итеп мин бу көндөлекне аңа күрсәтермен? Бей атам, сыйныфны яхшы бетер, сиңа кул сәгате алып бирермен дигән иде ич. Хәзер ни булачак? Зуррак кыз: "Сыйныфтан күчтең бит инде, ни булсын?" диде. "Күчтем күчүен, әмма мин мондый күчүне теләмәгән идем." "Теләмәгән булсаң, тырышырга кирәк иде. Минме тырышмадым? Мин географиядан бөтен нәрсәне беләм. Йылгаларны, тауларны, иң биек тау түбәләрен. Әмма тузны кайдан чыгаралар? Мин белмим. Шул да булдымы имтихан? Туз азык-төлек кибетеннән чыга." Кызлар вакчаларыннан көндөлекләрен чыгардылар. Көймә кузгалганга байтак вакыт узды.
Җаһидә бу кызлар белән сөйләшеп, аларның кечкенә мәшәкатьләре белән мәшгуль булып, үзенең олы борчуларын оныттырырлык бер чара эзли иде. Балаларга мөрәҗәгать итеп, ул «Кайсы мәктәптә укыйсыз?» дип сүз башлады. Кызлар бер авыздан «Нишанташы мәктәбендә укыйбыз» диделәр. Көндәлегегезне карарга мөмкинме? Икесе бер юлы бик теләп көндәлекләрен Җаһидәгә суздылар. Җаһидә бер кайчан да ишетмәгән, белмәгән нәсел исемнәре белән рәттән кызларның берсе Сөем, икенчесе Гөлчәчәк атлы икәнен белде. Көндәлектәге билгеләргә күз ташлады. «Машалла! Яхшы билгеләр алгансыз. Ни өчен бик борчыласыз?» диде. Гөлчәчәк дигәне «Мин географияны бик яхшы беләмен, әмма 9-лыгына алдым. Тырышлыгым өчен 6-лыгына куйды». Булгалы инде андый хәлләр, ләкин бу борчылырлык нәрсә түгел. Әлбәттә борчылырлык нәрсә түгел, әмма әти ни әйтер бит әле? Әти? Ни дигән сүз ул? Сөем, без атабызга әти дибез, анабызга әни дип дәшәбез диде. Гөлчәчәк исә без татарлар диде. Җаһидә кызларга игътибарлабрак карады. Татар дигәнегез ул нәрсә тагын? Барыбыз да төрек түгелмени? Инде хәзер Албаны, Бушнәкләре калмады. Барыбыз да төрек түгелмени? Диде. Кечерәк кыз: «Юк, безгә һәр җирдә татар диләр. Мәктәптә дә, урамда да. Без татарлыгыбызны яшермибез дә. Анабыз да, атабыз да татар», диде. Бу сабый кызларның самимилеге, ачык сүзле булулары Җаһидәнең хушына китте. Татар белән төрек арасында нинди аерма бар? Зинһар, аңлатып бирегезче, диде Җаһидә. Кече кыз: «Татарлар 200 түгел. Алар тугры сүзле, тырыш инсаннардыр», диде. Олы кыз: «Бераз кырыс, әмма бик самими кешеләр», диде. Алар юл буе шулай сөйләшеп бардылар. Җаһидә буларның аталары мөхәндис, ягъни инженер булып эшләгәнен һәм моңа чаклы Анадолуның төрле җирләрендә хәрби мөхәндислек кылганын, кызларның бүгенгә чаклы Анадолуның төрле бистәләрендә укыганнарын, бары тик быел гына Истанбулга күчеп килгәннәрен белде. Аларның ата-аналары белән булган мөнәсәбәтендә ул моңа чаклы күрмәгән хөрмәт һәм самимият хөкем сөргәнлеген аңлады. Булар Җаһидә өчен яңа нәрсәләр иде. Ул кызлардан татарча шигырь сөйләтте. Ашый торган ризыклары турында сораштырды. Аларның гореф-гадәтләрен ачыкларга теләде. Кызлар бик теләп, самимилек белән барысын да сөйләп бардылар. Җаһидә дә башына төшкән уйларыннан арынды. Шул рәвешле сәяхәт тә ахырына якынлашты. Һәйбәлия тукталышына килеп җиткәч, кызлар эрҗиңкә туп кебек сикерә-сикерә пристаньга төштеләр дә юк булдылар. Җаһидә әкрен-әкрен генә мадам Мариканың өенә таба юл тотты. Марика Җаһидәне ачык чырай белән каршы алды. «Ялгыз килдеңме? Анаң кайда? Хәлләре яхшыдыр шәт?» дип хәл-әхвәл сораштырды. «Хәзер мин сиңа каһвә әзерләп, сине Катина бүлмәсенә урнаштырырмын. Кечкенә бүлмә инде, әмма нишләмәк кирәк. Тормыш бик кыйбатланды. Сез яшәгән бүлмәләргә бераз табыш булмасмы дип кеше кертергә мәҗбүр булдым. Аннан килгәч карарбыз, берәр чара кылырбыз. Катинадан һич хәбәр юк, берни белмим. Ул кычыкка ни булды икән? Без аналар балаларны мең мәшәкать белән үстерәбез, шуннан соң алар аналарын оныта», диде. Күзеннән яңагына тәгәрәгән
ике тамчы күз яшын силпеп алды. Бу сүзләр Җаһидәне бик тә әсәрләндерде. Юк, мадам, Катина сезне һич онытмас. Беләсез бит, хат алышу тәртибе издән чыкты. Кем белә, бәлки, ул да шулай изгәләнә торгандыр. Барысы да шулай ди. Сау гына булсын да бит. Коткарылыш көймәсе белән бер хат юллаган идем, бәлки җавап килер. Кыз баланы алай еракка җибәрү дөрес нәрсә түгелдер, әмма шулай килеп чыкты менә. Сез, кызлар, аналарны тыңламыйсыз. Җаһидә янә кызарды. Нигә булай дисез, мадам Марика? Катинаны сез Юнанстанга үз теләгегез белән күндермәдегезмени? Катинаның Истанбулдан аерылырга һич тә нияте юк иде. Әлбәттә, әлбәттә. Мадам Марика Җаһидәне иң югары каттагы бүлмәгә менгезде. Күрше бакчасына карый торган тәрәзәне ачты. Аның карашы Катинаның диварга асылган рәсеменә төште. Яна да күзеннән аккан яшьләр аның йөзен чылатты. Шул чак күрше бакчада ниндидер тавыш хәрәкәт башланды. Хәрбиләр чалбары кигән, кыска җиңле күлмәктән урта яшьләрдәге бер ир кеше төтенләп торган галәмәт зур самавар күтәргән. Аның артыннан 9-10 яшьләрендәге бер ир бала мич торбасы кебек бер торба тоткан килеш бакча уртасына таба баралар иде. Бераз арттарак 4-5 яшендәге бер сабый бала агачтан ясалган уенчык атын әйдәкли. «Көймә китә, атауга бара торган көймә!» дип, атасы белән абыйсы артыннан чаба иде. Ир кеше самавырны зур гына бер нарат астына куйды. Олы малай самавырның астагы тишекләренә ышкыннар чыгарырдай төбергәч, зур торбаны самавырның башына кигезде. Кече бала: «Цемент заводының торбасы кебек булды бу, әти, без көймәле уйныйбыз, мин капитан булам», диде. Җаһидә әти сүзен кабат ишеткәч, «Мадам, булар кем?» дип сорады. Мадам Марика: «Хулуси бәйләрдә фатирда торучылар. Ата кеше бүген кайтты. Һәр көн шушы вакытта чәй эчә башлыйлар. Ничек итеп кенә эчәләр әле?» Бер көнне диккат иттем. Әнә шул кечкенә бала 3 чокыр эчте. Кунак килсә, төн уртасына чаклы самавыр янында утыралар. Янгын чыгармагайлары дип куркам. Әмма җаен беләләр булыр. Хатыны бик тә пөхтә. Татарлар имеш, диде. Аның сүзләрен куәтләгәндәй, берсе кулына чынаяк һәм чәй әсбаплары, икенчесе ашъяулык белән тәлинкәләр тотып, Җаһидәнең көймәдәге юлдашлары Сөем белән Гөлчәчәк килеп чыкты. Кызларның икесе дә бөрек тегелешле, бөрек шигешле халат кигән иде. Аякларында бер төсле фасондагы җиңел чүәкләр. Җаһидә диккат белән аларны күзәтә башлады. Сөем агач астындагы өстәлгә ашъяулык җыеп куйды. Ике кыз бергәләп табын хәзерләделәр. Олы малай агач эскәмияләр ташый. Кечкенә бала атасы янында кайнаша. Үзе туктаусыз нидер сөйли. Бераздан соң юка гына халат кигән, урта яшьтәге, озын буйлы, сәламәт йөзле бер хатын өсте каплаулы бер казанны гаҗәеп саклык белән күтәреп табын янына килде. Самавырга кулын тигезеп карады. Олы улына нидер әйтте. Тегесе яшен тизлеге белән өйгә атылды да атасының иске күн итеген самавыр янына алып чыкты. Турбаны алып, итекне самавыр башына кигезде. Тимерче алачыгындагы кебек итеп күрекли башлады. Самавырга җан керде. Аскы тарафтагы тишекләрдән ышкыннар ургыла башлады. Мадам Марика: «Нинди шайтан баласыдыр бу малай, менмәгән агачы калмады, узган елдан калган нарат күркәләренең барысын да җыеп бетерде», диде.
Хезмәтче хатын кечкенә газ плитәсе белән таба кебек нәрсәләр китерде. Ханым бер кулын самавырга тигезеп, ихтимал кайнамаганын белер өчен, алып килгән казанның капкачын ачып карады. Хезмәтче хатын газ плитәсен кабызды. Ул арада самавыр завод кебек пар чыгарып кайный башлады. Ханым зур гына чәйнеккә чәй салып, самавыр башына утыртты. Мул итеп май салынган табанны газ плитәсе өстенә куйды. Бәй әфәнде дә табын башына урнашты һәм балаларына кулларын юарга кушты. Ханым табага казаннан алып пөхтә сак рәвештә кашыклап камыр сала. Кызган майга салынган камыр чыжылдап пешә башлый. Җәһидә мадамга «Ни пешерәләр олар?» диде. Мадам «Камыр ашы. Кунак-фәлән килсә, шундук кайнар камыр ризыклары әзерли башлыйлар. Аталары кунак сүрәтендә бит, шуның хөрмәтенә», диде. Күренмәс өчен Җәһидә тәрәзәдән читкәрәк китте. Шымчы полицай кебек тегеләрне күзәтүендә булды. Бераздан соң анасы Гөлчәчәккә нидер әйтте. Шуннан соң Гөлчәчәк анасы урынына басып кыймак пешерүне дәвам итте. Анасы аталарының каршысына утырды. Сөем чыкырларга чәй салу белән мәшгуль булды. Ата белән ана кара-каршы утырды. Балаларның да һәр кайсы үз урынын белеп утырулары шул кадәр гүзәл күренеш иде. Җәһидә бөтен диккате белән тегеләргә бага һәм сөйләшүләренә колак сала. Ләкин ни сөйләгәннәренең күбесе ишетелми кала. Бары тик айрым-айрым сүзләр генә колагына чалына иде. Кинәттән хуҗа ата «Бисмилла» диде һәм алдына бер чыкыр куйды. Бу хәрби буйрык кеби булды. Ханым да шулай эшләде. Балалар да үз чиратында чыкырларын алып, табактагы кыймакка үрелделәр. Чәй эчү башланды. 5 минут чамасы тавыш-тынсыз узды. Самавыр үзлексез пар чыгарып кайнап тора. Сөемнең майлы табасы «Монда мин дә бар бит әле» дигәндәй чыр-чыр килә иде. Гөлчәчәк тә ата-анасының ир туганнарының бушаган чынаякларына үзлексез чәй куя торды. Сөйләшә башладылар. Ләкин әкрен тавыш белән сөйләшкәнгә күрә Җәһидә берни дә аңламады. Кинәттән генә табын янында гөрелтү купты. Ата-ана, балалар кычкырып көлә башладылар. Җәһидә аларга кызыгып карый иде. Аларның һәрберсенең ничәшәр чыкыр чәй эчкәннәрен санап караса да буталды. Табын янындагылар көлешә-көлешә бик озаклап чәй эчтеләр. Ниһаять самавыр тәмам арыды, сүнде. Аталы-аналы шат гаиләнең бәхете, сәгадәте Җәһидәнең теге борчуларын оныттырды бугай. Ул яшьлек дәрте белән урамга атлады. Таныш-белешләре, күршеләре белән бераз сөйләшеп торганнан соң диңгезгә китте. Диңгездән соң ул наратлыкта йөрде. Кич җиткәч, өйгә кайтып, мадам Марика белән бергә кичке аш ашады. Кахва эчеп бераз иркенләп ятып торыр өчен бүлмәсенә кергәндә, күрше гаиләнең янә бакчада утырганын күрде. Аерма шунда гына инде, бу юлы Җәһидәгә таныш гаилә әгъзаларыннан башка берничә балалы тагын бер гаилә дә бар иде. Тагын самавыр җырлап, кайнап утыра, чынаякларга үзлексез рәвештә чәй куеп торалар. Бу юлы газ плитәсе дә, камыр ризыгы да юк иде. Ләкин табын төрле-төрле салкын камыр ризыклары белән тулы иде. Ут кабызмыйча гына Җәһидә тәрәзә янына урнашты. Агачларга асылган электр лампасының көчле яктысында табын корган гаиләне ул тагын җай гына күзәтә башлады. Ни өчендер бу гаиләнең яшәеше Җәһидәне үзенә тартты. Җәһидә аларның үзара сөйләшкән сүзләрендә үзе өчен, тормышы өчен гаять кыйммәтле, кирәкле бер серне ачарга теләгәндәй, карашын
игътибарын шул нарат агачы астыннан ала алмайды. Әйтерсең лә, Җаһидәдән бер сер яшергән кебек, алар да кысык тавыш белән сөйләшә. Ул арада чынаяклары да бушап янә тула иде. Шул арада бер ир бала өйдән гитара алып чыгып атасына бирде. Ата кеше Җаһидә һич ишетмәгән бер көй уйный башлады. Көйне кабатлаганда кунак ханым да, төрек җырына да, француз көйенә дә охшамаган бер җыр башлады. Сүзләрен ишетер өчен Җаһидә бөтен диккате белән тыңласа да, бузык төрек сүзләреннән башка берни дә тота алмады. Җырларга әзер туручы бала чагында күмәк рәвештә җырның кушымтасын күтәреп алды. Шактый тәртипле генә бер шәй килеп чыкты. Бей ата икенче көйгә күчте. Ханымнар да шул җырны җырлый башлады. Көй тагын алмашынды. Ике кыз белән ике малай биргә әзерләнде. Олылар кол чабып, үзара бас кызым әпипе дип такмак әйтә башладылар. Гитара тизрәк уйнарга тотынды. Җырчылар да аңа иярде. Балалар бию хәрәкәтләрен үзлексез үзгәртеп, җитезлек берлә бии башладылар. Җаһидә җырның кайбер сүзләрен, көйнең бер-ике өлешен отып алды алуын, ләкин шуннан да ары китә алмады. Аннан соң кечкенә ир бала бер шигырь сөйләде. Олыларның барысы да кул чабып, "Машалла" диделәр. Бираздан соң бөтен балалар хорга тезелгән кебек бер җыр башкардылар. Ниһаять, мөхәндис бәй үзе озын, үзе авыр бер җыр башлады. Аның тавышы калтырый һәм бәгыре йылый кебек. Ерак-еракларга дәшкән кебек. Анасына, атасына, бөтен иленә ишеттерергә теләгәндәй илһам берлә җырлый иде ул. Аның тавышы ерактагы Урал тауларыннан, Идел буйларыннан җавап көткән кебек иде. Ул бераз тынып торды да, тагын озын көй башлады. Тыңлаучылар тирән дулкынлану эчендә иде. Бу озын елата торган көй Җаһидәгә сагышлы тәэсир ясады. Ул да җырның ичмасам бер кәлимәсен, ичмасам бер авазын отарга тели. Әмма Кара урман дигән сүздән башка ник бер нота, ник бер сүз ота алсын. Бүгенге яңалыклардан Җаһидә алҗыды, әмма кадакланган кебек үзен урыныннан куптара алмый, диккәтен башка тарафка юнәлтеп үзенә бер шөгыль таба алмый иде. Ниһаять, кунаклар кузгалды, балалар өйгә керделәр, лампа сүнде, бакчаны тирән тынлык чолгап алды. Җаһидә ятагына авып, акрынлап йокыга талды. Әмма төрле төшләр күрде. Көндез алган тәэсиратлардан кутыла алмады. Дәванисе, анасы белән балалар һәммәсе бергә хор булып җырлый. Кайчагында Кара урман җырын кабатылар. Кайвакыт әпипәгә бийләр. Гаяз Исхакый. Татар кызы. Җаһидә иртән-иртүк уянды да үз алдына: "Бу мөхәндис минем татар атам булмасын тагын" дип куйды. Нинди ярашканлык. Тик бу бик затлы адәм. Минем атам кара татар, тәрбиясез,
әхлаксыз бер бәндәдер. Ләкин акылына килгән бу фикер инде бер генә минутка да аңа тынгылык бирмәде. Иртәнге аш вакытында мадам Марикадан күрше татар гаиләсенең кемнәр икәнлеге хакында сорашты. Мадам Марика канәгатьләнерлек төгәл мәгълүмат бирмәгәч, кичә кунак булып килгән татар гаиләсе яшәгән иннең хуҗабикәсе мадам Әләниягә барып, мөхәндис бәйнең кем икәнлеге, хатынының кем булуы һәм ничәнче хатыны икәнлеге хакында мәгълүмат җыярга булды. Шулай итеп, ул гүя бу татар гаиләсе ярдәме белән үзенең юкка чыккан атасының изен табачак. Бәлки дә үзенең ятимлегенә сәбәп булган анасы белән атасы арасындагы серне дә ачачак кебек иде. Марика ханым, сиңа ни җитми җаным дисә дә, Җаһидәнең ымтылышына каршы тора алмады. Яңа имеш-мимешләр җыярга һәвәсләнеп, мадам Әләния янына китте. Бүлмәсеннән чыгар алдыннан Җаһидә күрше гаиләне тагын күздән кичерде. Алар иртәнге ашны ашап бетергән, балалар аталары белән диңгезгә китәргә җыена. Алъяпкычлы кызлар өстәл янында бөтерелә. Ханым камыр баса. Сөем зур табактагы туралган итне булгата. Гөлчәчәк тә кахва касәсе белән алдына җәелгән камырдан түгәрәкләр кисә. Бираздан өчесе дә шул кечкенә түгәрәк итеп киселгән юка камыр өстенә сөем изгән иттән бер чиметем куеп, камырны әллә ничек бөреп, нидер эшлиләр. Һәм аларны ак җәймә капланган бер төпсә өстенә гаскәр кебек рәт-рәт итеп тезә башладылар. Алар үзара салмак кына сөйләшә-сөйләшә, көлешеп тә алалар. Ара-тирә рәхәтләнеп, кычкырып та көләләр. Шелтәр пәрдә артына качып, Җаһидә бу гаиләнең бөтен гамәлләрен диккать белән күзәтеп торды. Шулай итеп, байтак вакыт узып китте. Аскы каттан мадам Мариканың «Җаһидә! Җаһидә!» дигәне ишетелде. Җаһидә йөгереп аска төште. Хатын алып килгән хәбәр Җаһидә көткәннән дә артык иде. Бу ханым мөхәндиснең икенче хатыны булып, иске шәһәрдәге бер татар докторның кызы имеш. Беренче хатыны исә Истанбул шәһәрнеке булган икән дә, заманында иреннән качып киткән имеш. Мөхәндиснең исеме Вахид икән. 20-22 ел әүвәл Анадолу тирәсендәге бистәләрдә Мудафаи миллиядә мөхәндис булып, хәзер Истанбулның хәрби инженерлык корылмалары даирәсенә бәйле булган бер идарә карамагына тәгаенләнгән ди. Бу атна ялга кайткан. Һәр атнаның соңгы 1-2 көнен үз гаиләсе белән бергә уздыра алырлык югары урында эшли икән. Бу сүзләр Җаһидәнең зиһененә кылыч белән чапкан кеби булды. Һәм зиһенендәге «Минем атам шушы әдәм түгелме» дигән уен тагын да куәтләндерде. Шушы яңа хәбәрдән соң ул ныклы карарга килде. Тиз генә Истанбулга кайтып, бу хосуста анасыннан аңлату таләп итәргә исәпләде. Төшке ашны да ашамастан, йөгерә-йөгерә пристаньга төште. Юл буе анасы белән ничек сөйләшәчәге турында уйлап баш ватты. Ихтимал, анасы белән ул бик каты бәхәсләшергә мәҗбүр булыр. Бу хакта уйлап, шуңа мәгъкүл дәлилләр хәзерләде. Шушы серле мәсьәләне бүген үк тәмам ачыклар өчен ул капкадан катгый карар белән керде. Иске кунакханәләрдән үзгәртеп салынган 3нче каттагы 3 бүлмәле фатирның кыңгыравына басты. Җавап ишетелмәгәч,
букчасыннан ачкычын алып, өйгә узды. Өйдә беркем дә юк иде. Кем белсен, әнисе кая киткәндер? Аш бүлмәсендә әзерләнгән ризык фәлән булмаганлыктан, шәһәр читендәге бистәдә яшәүче туганнарының берәрсенә көне буена кунакка киткәндер дип уйлады. Һәм көтелмәгән бу комачаудан аның кәефе кырылды. Әүвәл ул туганнары янына барып, әнисен эзләп табарга теләде. Бәлки, мәсьәләне ачыклауны кичектерергәдер. Чөнки туганнарны бу эшкә кирәксезгә катнаштырып, булай да катаулы хәлне бөтенләй бутап ташлау ихтималы бар. Бераз тын алу максаты белән аш бүлмәсенә кирип, ул бер чынаяк су эчте. Фикере туктаусыз кайный. Тирә-ягын сарып алган бу караңгылыктан кутылмак өчен ул үзлексез уйлый да уйлый. Кинәттән ул моның очына чыкты кебек. Урта мәктәптә укыган чакта, төннең бер мизгелендә ул уянып китте дә, әнисенең иске язу белән язылган кагазларын укып утырганын күрде. Уянганын сиздермичә генә күз кырые белән әнисенә диккать белән бакты. Әнисенең күзләреннән туктаусыз яшь агайды. Ул чакта моңа артык игътибар итмәгән иде. Хәзер шул кагазларның әнисенең елавына сәбәпче хатлар икәнлеге, аларда үзенең бүгенге хәленә ачыклык кертә торган сер яшерелгәнлеге көн кебек ачык булганын чамалады. Хатларны табар өчен яшереп куелган урыннан ачкычлар алып, әнисенең кагаз документлары саклана торган сандыгын ачты. 1000 төрле кагазлар арасыннан табып, хатлар бәйләмен чиште. Дәү әнисенең кызына Анадолуга язган хаты күзенә чалынды. Аннан соң икенчесен кулына алды. Бу ир туганының Ауропадан язган хатларының берсе булып чыкты. Бераздан соң ул шактый зур букчаны ачты. Иске хәрефләр белән язылган 20-30 хат. Байтак вакытлар узу аркасында кагазлары бераз саргая төшкән булса да, язулары ачык сакланган. Килү тәртибендә хатларга саннар сугылган. Сөеклем дип башланган хатларның берсенең имзасына бакты, икенчесенә бакты, барысында да бер имза. Хатларның бер кулдан язылганы ап-ачык иде. Беренче хатны ул эссе көндә сусаган инсанның су эчкәне кеби бер тын белән укып чыкты. Үзенең дә сөйлгәненә ышанган бер ир кешенең сөйгән хатынына дусларча язган бер хаты иде ул. Хатынына борчу тимәсен дигән кайгыртулар һәм бераз аталарча нәсихәтләр белән тулган хат иде. Атасының бу хаты Җәһидәгә гаилә сиренең беренче дәверен ачмый иде әле. Киресенчә, ул вакытларда бу гаиләдә бер сәгадәт мөхите булганлыгын күз алдына китереп бастыра иде. Җәһидә икенче, өченче хатны да йотлыгып укыды. 2 еллык дәверне үз эченә алган 15ләп хатта шул ук сүзләрнең кабатлануыннан башка берни дә табылмады. Бу хатларның азагында шактый мул акча җибәрелгәнлеге турында да языла килә. Гел бер төрле сүзләр берлә язылган бу хатлар Җәһидәнең күңелендә канәгатьсезлек хисе уята башлады. Җәһидә бу хатларны кат-кат укыды. Язылу вакытларын карады. Барысының да анасы белән атасы бергә яшәгән чорда, атасының вазифасы аркасында ары-бире йөргән җирләреннән язылган хатлар дигән фикергә килде. Тагын укый башлады. Атасы шөбһәле хат яза. Туачак бала хакында борчылулар. Үзен сакласын өчен хатынына төрле киңәшләр. Кирәк булган очракта фәлән докторга мөрәҗәгать ит кеби нәсихәт тулы бер хат. Хатларның язылу тарихларына бакты. Бу сүзләр
Җаһидә хакында иде. Билгесез атасының үзенә һәм әнисенә булган мәхәббәте шул кадәр тирән, шул кадәр самими иде ки, Җаһидә хәзер дә атасы тарафыннан сөелгән кебек татлы бер хыялга батты. Күңелендә шул вакытлардагы атасына тартылу хиссе тойды. Моннан соңгы хатлардагы сүзләрнең бөтенесе дә шул бала турында иде. Дөресе шулдыр ки, ул бала үсеп җиткән бүгенге Җаһидә иде. Ләкин хатларның берсендә яңалык бар иде. Янар таулар аткан сыман куәтле язылган бу хатта атасы бөтен акылы, фикере берлә бала төшерү мәсьәләсендә яза. Һәм бу эшнең ана кешенең сәламәтлеге өчен зарары турында чын доктор кеби сөйли иде. Ниһаять, бу синең үз фикерең түгел, чирегән мөхитнең сине мәҗбүрлеккә ыргытуына бер дәлилдер. Өйләнүнең, гаилә коруның максаты итәгатьле бала тәрбияләүдер. Бала гаиләдәге мөнәсәбәтләрнең нигезедер, цементыдыр. Ул гаиләнең авыр көннәрендә елмаеп, көлеп сөендергән, өметләндергән, табигать биргән бәхәссез нигъмәтедер. Җәнабе Хакның бу нигъмәтенә күфран иткән хатыннар һәр вакыт моның җәзасын ала килде һәм алачаклар да. Моны син бик яхшы аңла. Сак бул. Шул шайтаннарның вәсвәсәләренә алданып, ялгыш юлга баса күрмә. Мин ирең сыйфатында моны катгый рәвештә тыямын. Сине фигураның камиллеге бозылачак, фәләндер, төгәндер дип кытырталар. Буларның барысы да ялган. Балалы хатынның йөзендә балкыган нәфислек, һәр кемнең хөрмәтен казанган аның мөлаемлыгы зифа буен саклап калган кысыр хатыннарга күчә микән? Сине сыңар бала белән түгел, бик күп балалар белән уратып алынган гаилә хаяты эчендә. Бала мәхәббәте берлә мәш килүеңне күрү минем иң олы теләгемдер. Байтак кына акча күчердем, җитмәсә, тиз генә хат яз. Әгәр берәр хәл була калса, шундук доктор М.га мөрәҗәгать ит. Мин аның үзенә дә хат яздым. Үзем дә тизрәк барыр өчен тырышам диде. Һәм хатның иң астында Эмиль Золянның Бәрәкәт исемле китабын кичекмәстән укы, монда таба алмадым дигән сүзләр өстәп язылган иде. Җаһидә урыныннан торды. Атасы илә анасы арасындагы бетмәс-төкәнмәс бәхәснең сәбәбе бала икәнлеген аңлаган кебек булды. Фәкать һич уйламастан, бу эштә ул атасын хаклы саны иде шикелле. Узган кичтәге мәҗлестә атасының бөтен бала чагасы арасында бәхетле икәнлеген күреп, үз кәефсезлегенең сәбәпчесе ялгызлыктан икәнен сизде. Әнисенең кысыр тормышы илә атасына 4 бала багышлаган бу сәламәт хатынның тормышын чагыштырып, бу хатынның алдагы тормышы тагын да яхшы, һич шиксез бәхетле булачагын тулысы белән аңлады. Моннан соңгы хатлар да һаман шул бала хакында иде. Атасы баланың исән сау тууын теләгән хатында хатынына рәхмәт сүзләрен куаныч берлә менә булай белдергән. Син яхшы күңелле хатынсың, ләкин мөхитең чирек. Шөкер, Анадолуга килдең. Истанбулда калган булсаң, алар сиңа белмәм ни кылган булыр иде. Бала тапмак өчен Истанбулга бар. Бу хусуста әниеңнең фикеренә кушыламын.
аның янында яхшырак булыр. Мин дә бала тапкан вакытларыңда синең янда булыр өчен бөтен чараларны күрәчәкмен. Бәби табу йортына кирип ятарсың. Бәясенә бакма. Иң кыйммәтле нәрсә ул синең һәм баланың сәламәтлегедер. Бу бала хакында синең мөхитең берлә байтак кына сүз көрәштердек. Гаиләбезгә бер истәлек булыр өчен баланың исемен ир бала булса Җаһид, кыз булса Җаһидә куярбыз дигән. Бу хатларны укыгач, Җаһидә бүгенге барлыгының, бүгенге яшәешенең мәгънәсе үз исеменә яшерелгәнен күрде. Һәм ул биразга сәерсенеп калды. 6 ай буена хатлар килми торган. Моннан соңгы хатлар яна Анадолудан, ләкин бу юлы Истанбулга язылган. Һаман Җаһидә турында эзлексез бәхәс. Үзенең әүвәлдә дә хатыны янына кайтачагына өмет иткәнлеген яза. Хатларның язылу вакыты якыная барган саен ирнең гаиләсе белән кавышырга зарыкканлыгы, балалары белән бергә яшәү теләгенең гаять куәтләнә барганы күренә. Ниһаять, Истанбулга рөхсәт белән кыска вакытлы ялга килеп, анда 1 ай торып, сине дә бирегә алып китәчәкмен. Конья шәһәрендә бакчалы гүзәл бер үй таптым. Хезмәтче табуы да кулай булыр. Монда тормыш та бик очсыз, гөрләшеп яшәрбез. Әнине дә кунакка чакырырбыз дип ышандырган. Моннан соңгысы әбисе карчыкның Истанбулдан Коньядагы кызына язган хаты булып чыкты. Хатның башыннан алып ахырынача әбисе карчык кызын кияү балакайдан ничек итеп акча кайрып алырга кытырта. Үзен хаста буларак күрсәтергә тырышып язган хатын ире белән бергә укырга кирәклеген, беренче хатны исә аңа күрсәтмәскә тиешлеген яза. Икенче хатта дәвәнисе кызының үз янында булмаганына көенә. Солтан кызы кебек кызының, яхшы шартларда яшәгән асылзат кызының Анадолуның тупас мөхитендә ничек түзеп яшәячәген, җафа чигәчәген, һәр вакыт авыруыннан зәгыйфләнәчәген, буларның барысы да ана кешене бик борчый, аның нервысына тия дип язган. Кызын кияүгә бирергә ризалашкан вакытта Истанбулдан бер каяда җибәрмәячәге хакында кияүдән сүз алмаганлыгы өчен үзен гаепле тоеп, вөҗданы газапланганын. Бу кадәр бала-чага үстереп тә хасталыгын дәвалау өчен Бурса шәһәренә китәргә мөмкинлеге булмаганлыгын җаны чыгардай булып испатларга тырышып язган иде. Моннан соңгы хатта дәвәнисеннән «Аң бул, йөккә уза күрмә, мин сине ел сайын бала табар өчен үстердеммени? Җибәргән акчагыз җитмәде, сине яратса, миңа тагында акча салдыр. Ана кешене шушылай итеп мөхтаҗлыкта калдыралармыни? Бу бер дә килешә торган нәрсә түгел. Анадолуда тупас ирең белән яши торгач, тупас бер хатын булып китүеңнән куркамын. Ничек кылсаң кыл, Истанбулга кире күчеп кайтырга тырыш. Аурым, фәлән диген, төгән диген. Бергә булсак, минем тормышымда рәтләнер иде. Син дә рәхәткә чыгар идең. Шул ук вакытта акча мәсьәләсе дә хәл ителер. Башка хат тагын атасыннан иде. Бистәсеннән яза. Синең кәефсезлегеңә борчылдым. Ни булды? Син нидән риза түгелсең? Әниеңнеме сагындың? Шулайдыр. Әмма хәзер син үзең ана. Җаһидә дә яныңда, мин дә еш-еш кайтам. Истанбулда ни кылачаксың син? Баланы бу озын юлга алып чыгу дөрес булырмы? Бераз үссен, соңыннан кайтырсың. Бик теләсәң, анан килсен. Юлына акча сал. Мин дә ай ахырында кайтачакмын. Бәлки, Алла ярдәме белән Җаһидәгә бер энекәш алып кайтырсың. Шулаймы?
Бер угылыбыз да булса, ничек гүзәл булар иде, шулай түгелме? Үзеңне яхшы кара. Күбрәк җиләк җимеш аша. Хатлар арасында тагын өзеклек. Тагын Анадолудан Истанбулга. Җаһидә ничек? Сөйләшә башладымы әле? Ниләр сөйли? Сак бул, бик җылы киемнәргә ияләштермәгез. Истанбулда кайбер гаиләләр балаларына калын, җонлы бишбәтләр кидерә торган гадәт бар. Без хәтта төньякның карлы-бозлы кышында да калын кием киюне белми идек. Истанбулның һавасы балалар өчен яхшы түгел. Коньяда бик яхшы, саф һава. Истанбулда яшәүче заманасы узган аксөякләр арасындагы мөхиттә баланы бозмасыннар дип куркамын. Сак бул. Сиңа ни булды? Тагын нидән зарланасың? Анаң яныңда, балаң яныңда, бөтен нәрсәгә җитеш. Башыма төшкәч мин авыл кешесенең тузанлы өендә күп вакыт атналар буе мунча күрмәенчә, күлмәк алыштырырга да мөмкинлек булмаудан михнәт чигәмен. Атналар буе кайнар аш күрмим. Дәүләт һәм милләт яхшы күперләргә тиенәчәк дигән куаныч белән эшлим. Шуңа күрә һичбер зарым юк. Синең зарлануларыңның төбен аңламыйм. Анадолуда чагында булай зарланмый идең. Димәк, Истанбул мөхите сиңа ятышмый. Агаңның яман кылмышлары турында укып бик борчылдым. Әмма ул ялкау, җаваплылык хисе булмаган, кыры аксөяклек горурлыгыннан башка бер нәрсәсе дә булмаган бу бәндәләр белән ни кылайык? Төркиядә эшләгән кешегә мәйдан бар. Эшләгәннәр тапсын, яшәсен. Әрәм тамак булып, типтереп яшәү, дөньяны танырга, үзеңне белергә комачаулый. Берничә ай узганнан соң тагын Истанбулга яза. Соңгы атна эчендә сиңа хат яза алмадым. Бизгәк тота башлады. Бәрәкәт булсын, тәнем бик каты көрәште. Хәзер саугам инде. Әйтергә кирәк, ширем китте. Синең хәлең ничек? Сине Истанбулда калдырып киткәнемә бик үкенәм, борчылам. Коньяда булсаң, һәр атна, я булмаса, 2 атнага бер тапкыр өйгә кайтып килү берни дә тормаган булыр иде. Яңа килгән курт эшчеләре бик тапшырак. Барысы да бетле. Вазифам буенча мин булар белән янәшә эшләү мәҗбүрендәмен. Эсләрендә тормасаң, һичбер нәрсә эшләргә теләмиләр. Ихтимал, бизгәк авыруында мин шулардан яктырдым шикелле. Һич югында 2 атнага бер өйгә кайтып, чистарынып килү минем өчен авыр булмас иде. Гомумән, тормышның ләззәте дә бергә яшәүдәдер, шулай бит. Беребезнең Истанбулда, икенчебезнең әллә кайдагы капалы дәрәдә яшәүе һич шиксез табигый хәл түгел. Мин бу фидакарьлекне синең күңелең булсын өчен эшлимен. Әмма үзем дә бу эшнең дөрес икәненә ышанып бетмим. Соңгы тапкыр синең Истанбулда калуыңа ризалык бирүемнең сәбәбе бары тик йөкле булуың аркасында гына иде. Докторларның да, даруларның да анда күп булганы өчен иде. Бу балада Җаһидә кебек сау сәламәт дөньяга килсен иде дә, айры-шире яшәүебезгә ниһаять шик куяр идек. Бәлки миңа да бераз комфортлы тормыш корырга мөмкин булган берәр җиргә күченү форсаты чыгар иде. Тау башында, үзән җирләрдә, кыялар арасында 8 ел буе эшлим бит инде. Үзеңне яхшы кара. Берәр нәрсә була калса, мин өйгә китергән доктор Назми бәйгә бар. Ул кушканча гамәл кыл. Ул ни дисә, шулай эшлә. Гайбәт сөйләшү мәҗлесләрендә азакка кадәр утырып калма. Иртә ят. Шуны яхшы белеп тор ки, син бары тик үзең өчен генә түгел, карыныңдагы балабыз өчен дә яшисең. Кайнананың ул әрмәни докторына катгыян якын барма. Мин аны һич тә ошатмадым.
Ул хатыннарны алдаучы бер шарлатанга охшаган. Бала мәсьәләсендә ихтыяҗың булса, кирәге кадәр банкадан акча ал. Булачак балабызны зарыгып көтәмен. Ир бала булса, бигрәк тә мәмнүн булачакмын. Әмма кыз булса да, ябызны ул тагын да чәчәкләргә күмәчәк, шулай бит. Мин ялымны син бәйбәй алып кайтасы көннәргә туры китерергә тырышачакмын. Әмма әле аңа чаклы байтак вакыт бар. Дөресен генә әйткәндә, мин бу аерым яшәүдән гарык булдым. Бер ай өзеклектән соң яна Истанбулга хат. Синең бу хатыңны укыгач, миңа бик кыен булып китте. Дөресен әйткәндә, хәнҗәр белән кинәт кадаган кебек йөрәгемне чәнечте. Ни сәбәпле син шулай хасталандың? Бөтен дөнья хатыннары өчен иккә узу табигый хәл. Синең өчен генә нигә ул яман булсын? Ни өчен Җаһидәне тапканың фаҗига булмады да, докторларның бөтенесе дә иң авыры беренче баланы табу дип әйтә бит. Бу икенче бала синең өчен ни сәбәпле фаҗига булып чыкты? Хактыр ки, бу мин белмәгән берәр яман тәэсирдән килә булыр. Һичшикләнмичә әйтә алам, син күп бала тапсаң, фигураң бозылачак, балага батачаксың, аксияк хатынга бу килешәме дигән кытыртуларга дучар булгансың. Бу эшкә һаманда мәлгун доктор Папазян килеп тыкшына. Бала табу сиңа бик тә куркыныч имеш. Куркыныч булса, доктор Назми бәй моны әйтмәгән булыр идемени? Динхар, ышанма. Хатны алуга ук Назми бай янына бар, яки аның үзен өйгә чакырт. Кирәге булса, ул яна берничә тикшерүче доктор алып килсен. Ләкин ул әрмән докторын якын китермә. Тикшерсеннәр, карасыннар. Акча өчен борчылма, кирәк кадәр тот. Бары тик син сихәтләндә, бала сау сәламәт дөньяга килсен. Бу хат шул кадәр вакытсыз, начар заманга туры килде ки, әйтеп бетергесез. 3 көн инде 2 сәгатьтән артык йоклый алмыйм. Төнен, көндезен тауларда, калкулык түбәләрендә уздырамын. Шулай алҗыганлыктан бизгәгем яңадан баш калкытты. Бер кесәмдә хинин, бер кесәмдә коньяк, авызым коры, битем шигендер кебек кызарды, кайчак ат өстендә, кайчак җәяү, 4 тарафка йөгерәмен. Йөгерәчәкмен. Хөкүмәтемнең, дәүләтемнең иминлеге өчен ни булса да булыр, бөтен гайрәтемне сарыф итәчәкмен. Тәнемнең кызышуы бәлки 38 дә 5 булыр, 39 да бардыр, бәлки 40 булуы да бик ихтимал. Ләкин мин вазифамны ташламаячакмын. Иманым камил ки, мактанчы күрше мәмләкәт безнең юл эшләребезнең саксызлыгына, юлларыбызның төзек булмавына өмет итеп басып алып планнары кыра. Аларның бу өметен буш хыялга калдыру без юл инженерларының бурычы һәм минем тормышымдагы иң мөһим вазифаларымның берседер. Шушылардан чыгып әйтәмен ки, берничә айга синең кәефең китеп торуы минем өчен бик вак һәм чит ят нәрсә кебек тоела. Мин Төркиянең милли иминлеген буздырмас өчен тырышамын. Әниеңә шушы хатны укыт. Шул мәлгун әрмән докторын балам өчен закон аша җавапка тартырачакмын. Доктор Назмигә телеграмма бирдем. Үзем моннан китә алмыймын. Бер эшемне җибәрәм. Телеграмманы ул тапшырыр. Бу хатны тау башына утырып, кургашын каләм белән язам. 40 эшем кырылып көтеп ята, Аллага тапшырдык. Син дә, балам да сәламәт булыгыз. Ә монысы берничә көн соңрак язылган хат. Кичә иң соңгы состав минем кишәрлектән исән-имин генә узып китте. 8 көн, 8 төн йокысыз калуым, бөтен тырышлыгым үз нәтиҗәсен бирде.
Барша гаскәрләребез һәм корал тиегән олауларыбыз хөкүмәт планлаганнан 12 сәгатькә алда тиешле урыннарына барып җитте. Мин башкарган вазифамнан тулысынча канәгать булып, тынычланып калдым. Әмма шул кадәр арыдым ки, көчкә генә аягымда басып торам. Почтага өлгертер өчен шушы хатны сызгалыйм. Әгәр соңгы хатын алып килгән шик-шүбһәләр булмаса, күптән инде урынга яткан була идем. Басып торырлык тәкатемдә калмады. Ниләр булды? Минем хатым вакытында барып ирештеме? Сәламәтлегең ничек? Теге мәлгун докторны кудыгызмы? Тизрәк хәбәр бир. Синнән сөенечле хәбәр алсам, үземне бик тә бәхетле дип санар идем. Ватан алдындагы вазифаларымны башкарганыма, башкара алуыма бик канәгатьмен. Шулай да бераз эчем поша. Килергә теләсә дошман килсен, бил алышып карарбыз. Балабыз да сау-сәламәт дөньяга килсен иде. Сиңа хат язганда градусник куйдым. Мәлгун, яна 39-га җиткән. Теләсә 40-ка менсен. Гаскәрләребез инде әллә кайчан тиешле урынга барып җитеп, тиешле вазифасын башкара. Бөтен тәнем ут яна. Күзем камаша. Аллага тапшырдык. Сөенечле хатыңны көтәмен. Минем исемнән Җаһидәне үп. Җаһидә бу хатны укыганнан соң үзендә бер горурлык хисе тойды. Гүя атасының ватанга булган бу хезмәтендә аның да өлеше бар иде. Әмма вакыйгаларның агышы гаилә сиренең шишелүенә таба алып барганлыктан, ул үзенең бу хиссиятен җентекләп тикшерергә вакыт таба алмады. Ул чираттагы хатны кулына алды. Бу Анкара хастаханәсенең рәсми кагазына кургашын каләм белән бер атна соңрак язылган хат. Дөресрәге бер рәсми язу гына иде. Соңгы хатымнан бирле 8 көн узды. Мин Анкара хастаханәсендә аңыма килдем. Маневрлар уңышлы узгач, генерал безгә, юл төзүче мөхәндисләргә айрым-айрым рәхмәт әйткән. Аркадашларым арасында мине күрмәгәч, минем турда сораштырган. Мин ул вакытта тау башындагы чатырда, ул астымдагы эшем янында хушсыз ятканмын. Бөтен докторлар гаскәрләр белән бергә маневрда булганлыктан, эшем берни эшли алмаган. Бары тик ул телефон аша мәркәзгә хәбәр иткән. Генералга хаста икәнемне, бизгәклек килеш эшләгәнемне сөйләгәннәр. Ул мине чатырымнан алып, үз вагоны белән Анкара хастаханәсенә алып киткән. Шулай итеп, ул мине коткарып калган. Хәзер бераз күзем ачылды инде, әмма хәлем юк. Аяк өсте тора алмыйм. Һәр көн дару кадыйлар. Тагын бер 10 көн хастаханәдә калырга туры килер ахры. Моннан соң ял алып, һава алыштырыр өчен Истанбулга кайтырмын дип торам. Алдагы хатыма синнән җавап көтәмен. Сәламәтлегең ничек? Баланың хәле ничек? Докторлар чакырттыңмы? Артык яза алмыймын. Арылды. Гафу ит. Җавабыңны көтәмен. Җавабыңны мөхәндис Вахид кына түгел. Җавапны Җаһидә дә көтә. Атасының хатын укып бетерер-бетермәс, ул чираттагы хатны алды. Әбисенең кулын танып, дулкынланып укый башлады. Карчык иске сулда, искечә нәзакәтләр белән башлаган хатында әши зәһәрле сүзләр белән гарәпчә, фарсыча артык купшы язган ки, Җаһидә башта берни дә аңламады кебек. Соңыннан мәсьәләнең асылына төшенә башлап, фикер агышын тотып алды. Һәм хатны укып бетергәндә, зур бер яманлык кылган бала кебек кызарып чыкты. Бу эше өчен ул атасыннан уялсынмы? Атасын дәвалаган докторданмы? Атасының тормышы илә бу кадәр кызыксынган олылардан уялсынмы? Аның күңеле тулды. Каны катып калды кебек. Башы эшләмәс булды.
бары тик жан газабы гына торып калды. Хатның тормыш теле белән язылган мәгънәсе гаять ачык вә кыска иде. Авыру хатыныңны һич кирәксезгә битәрләүләрең, үгетләрең белән туйдырып бетерер өчен артык тупас тәрбиясез булу кирәк. Мин синең шундый икәнеңне белә идем инде, әмма кешеләргә сөйләмәдем. Анадолуның бер почмагындагы үзәннәр белән таулар кебек кирәксез җирләрдән йөкле чагында нервлары тузып беткән хаста хатынга шулай әйтәләрмени? Бәрәкәт бирсен доктор Папазянга. Кызымны ул коткарды, чистартты. Хәзер кызым хастаханәдә. Кызымны коткарып калыр өчен миңа фидакарләрчә бик нык мәшәкатьләнергә туры килде. Бар булган асыл ташларыбыз ломбардта, залогта калды. Хатыныңның сихәтләнүен теләсәң, акча сал. Бу хатта әнә шундый сүзләр язылган иде. Моның янында доктор Назминның рәсми кагазга язган бер хаты да бар иде. Ул: хатыныңны күрер өчен 3 тапкыр бардым. Кайнанаң төрле сылтаулар белән хатыныңны миңа күрсәтмәде. Минемчә, бөтен нәрсә нормаль гына булырга тиеш иде. Элек күргәнемдә шикләнерлек бер ни дә юк иде. Иншалла, минем ярдәмнән башка да узар әле дигән. Атасына язылган бу хатлар ничек итеп анасы кулына төшкән? Җаһидә моңа җавап таба алмады. Бәлки, булар атасына җибәрелмәгәндер. Бәлки, аннан ничек булса да алынган яки урлангандыр. Бу сорауларга җавап эзләгән арада ул чираттагы хатны кулына алды. Әнисенең әтисенә җибәргән бу хаты дәү әнисенең хаты белән бер тирәдә язылган иде. Хатның язылу рәвеше бик тә кыюсыз, нидер яшерер өчен язылган кебек. Фақат ихтияр зәгыйфлегеннән генә ул үз җинаятен таный кебек тәэсир калдыра. Әнием икенче баламны табуыма катгыян риза булмады. Доктор Папазян да һәр килүендә тормышың куркыныч астында сиңа бала табарга ярамый дип ышандырды. Мин синең сүзне тыңлап моңа каршы тордым. Әмма әниемнең катгыян кушуы аркасында мин Папазян биргән ул даруларны эчәргә мәҗбүр идем. Һәм чынлап та хастага әверелдем. Мине бер яһүд докторның өенә алып бардылар. Анда мине йоклатып операция ясадылар. Операция бик катлаулы, авыр узды. Балага жан кергән булган. Шәфкать туташы ир бала диде. Миңа күрсәтмәделәр. Нишләмәк кирәк? Язмыш шулайдыр инде. Хәзер мин бик алҗыган зәгыйф сүрәттә. Йокым начар, докторга бик күп акча китте. Син бүләк иткән алмазны, алкаларны саттык. Банкалардагы акчаларга да күз тиде. Агам Фикрәт Фәһим бәйләрнең покер уйный торган өстәле янында бик күп акча оттырган. Түлисе акчасы булмагач, түләр өчен шартнама язган. Уенда оттырган акчаны түләмәү затсызлык санала икән дә, шуңа күрә әниемнең мәҗбүр итү аркасында гаиләбезнең шәрәфен саклап калыр өчен 1500 лираны банкадан алып бирдем. Кирәге чыккан саен мин ул акчадан 100-200 лира алып тора идем. Шунлыктан докторга бирергә дә акчасыз калдым. Докторның үзлексез сорап тору аркасында алкаларымны да сатарга мәҗбүр булдым. Бик тиз акча күчер. Ихтыяҗым бик зур. Җаһидә бу хатны укыганнан соң шашып калды. Хатта атасының сәламәтлеге турында кызыксыну юк. Атасының ватан өчен башкарган авыр вазифаларына, аның фидакарлыгына ник рәхмәт укысыннар да ник аны юатсыннар. Иренең хастаханәдә ятуы,
озак дәвалануы, ватан өчен башкарган фидакарьлекләре, гаскәр хезмәтенең шәрәфе дә, кыйммәте дә, барысы да алар өчен әһәмиятсез нәрсәләрдер кебек. Бары тик покер янындагы шәрәф белән үз горурлыгы аксыяклеге генә кыйммәт имеш. Бу нинди тәрбия? Бу нинди караш? Истанбулның уртасында яшәп тә, бу нинди чит ят рухлы әхлак? Атасының югары дәрәҗәдәге ватанпәрвәрлеге, фидакарлыгы белән ширигән әхлак арасында бер упкын булганлыгын Җаһидә үз күзләре белән күргән кебек булды. Атасының фидакарлык белән төзегән күперләре, дәвәнисенең һәм Истанбул тәрбиясе алган агаларының тырышлыгы аркасында таркалырга дучар булган гаиләнең серенә төшенде. Әмма кызыксынуы һич тә кимемичә чираттагы кагазны кулына алды. Бу атасының иртәгә кайтып җитәрмен дигән телеграммасы булып чыкты. Җаһидә хастаханәдән вакытыннан әүвәл чыгарга мәҗбүр булган атасының бу хаксыз, рәхмәтсез мөгамәлә аркасында нинди җәфалар күргәнен аңлады. Ихтыярсыз, зәгыйф рухлы анасының ике төрле тормыш тәрбиясенең каршылыгында ничек итеп корбан булганын хис иткән кебек булды. Дулкынланып, ашыгып, чираттагы хатны кулына алды. Бу 6 айдан соң янә анасына атап язылган хат иде. Бу хат ике арада булып узган вакыйгаларны, көннәрне, айларны Җаһидәнең күз алдыннан уздырды. Хат бик борчулы сүзләр, зар белән башланып китә. Иренең сүзенә итагать итмәенчә, анасы янында калганы һәм гаилә тормышын бузганы өчен ул хатынын гаепли иде. Нишләмәк кирәк? Буласылар булды инде. Минем авырлык белән казанган, бала-чагам тәрбиясе өчен туплаган акчамны Истанбулның шул купшы әрәм-тамак абыйларыңның типтерүләренә, сиптерүләренә туздырып бетергәнеңне оныттым. Күз алмам кебек көткән улымны ширеп биткән, таркалган мөхитнең ялган идеяләре белән үтергәнеңне дә гафу иттем. Әмма моннан соң буларның һичберен кабат эшләмәскә сүз биреп, һичшиксез Эрзиҗанга, минем янга киләчәксең. Шартымны кабул итү синең ихтиярыңда. Итмәсәң, мин дә үз башыма үз җаемны карармын. Кадгый карарга килгәнче, Җаһидәнең я анадан, я атадан ятим калып үсәчәген дә исеңдә тот. Бу хатны укыганнан соң, куркыныч төш күргән кебек, Җаһидәнең кул-аягы җигәрсез бер хәлдә калды. Ул фикерли алмас дәрәҗәгә килде. Аның эчендә нидер өзелгән кебек булды. Күзеннән яшь ага башлады. Ул үксеп елый иде. Күз яшьләре аның күңелендәге авыр хисләрне бераз гына җиңеләйткәндәй булды. Янә үзен кулга алып, эшне тәмам аңлап бетерер өчен ул башка хатка күз салды. Монысы суд карары язылган кагаз иде. Бу карарда мөхәндис Вахид белән анасының таләпләрен канәгатьләндереп, айрылышулары, ике ут арасында калган Җаһидәнең әнисе янында булырга тиешлеге һәм атасының теләгән чакта кызын күрә алачагы. Шулай ук аның ай сайын билгеле күләмдә алимент түләп торырга тиешлеге язылган иде. Моннан соңгы кагазлар атасының почта аша акча җибәргәнлеге турындагы квитанциялар иде. Буларның барысы да Анадолуның төрле шәһәрләреннән һәр айның 1 көнендә юлланган. Арка якларында
Җәһидәнең сәламәтлеге турында сорап язган язулар белән тулган квитанцияләрдән гыйбарәт иде. Квитанцияләрнең барысы да бер үк суммага булып чыкты. Язын да, көзен дә, кызына күлмәк-фәлән алыр өчен дип, квитанцияләрдәге сумма артта барган, кызының туган көненә атап, бүләк алырсың дигән айрым квитанцияләрдә килеп чыкты. Кайбер квитанцияләрнең артына, әгәр бала хасталанса, балалар докторына, фәлән докторга, атасы хисабына карат дип язылган. Бу квитанцияләр 2 ел дәвамында җибәрелеп торганнан соң, озын язылган бер хат килеп төшкән. Бу хатта махсус рәвештә баласын күрер өчен атасының Истанбулга килгәнлеге, ләкин төрле сылтаулар белән кызын күрсәтмәүләре турында зарланып язылган. Әгәр шулай дәвам итәчәк булса, ул судка мөрәҗәгать итәчәген дә белдергән. Бу хаттан соң яңадан квитанциялар, бүләк алыр өчен акча кәгазьләре берсе артыннан икенчесе килеп торган. Бу 2 ел узып киткәннән соң судның икенче карары Җәһидәнең атасы белән атнага 1-2 тапкыр каршылыксыз күрешергә тиешлеген, әгәр моңа каршылык булса, балага акча җибәрү туктатылачагын белдерә. Яңа квитанцияләр һәм тагын бер хат. Атасы бу хатта да баласын күрсәтмәгәнлекләре турында зарлана. Җәһидәне фәлән интернатка ата хисабына укырга бирергә кирәклеге турында яза. Әгәр бу тәкъдим дә кабул ителмәсә, закон биргән хокуклардан катгыян файдаланачагы, кабат акча җибәрмәячәге турында кисәтә. Бу хаттан тыш тагын берничә квитанция килгән һәм кабат акча җибәрелмәячәге хакындагы хәбәрдән соң язышу тамам туктаган. Кәгазьләр арасында анасы белән атасының туй күлмәге киеп төшкән бер рәсеме белән Җәһидә 2 яшьлек чагында өчесе бергә төшкән тагын бер рәсем бар иде. Җәһидә икенче рәсемне алып букчасына салып куйды. Хатлар арасыннан да бер-икесен алыргамы, юкмы дигәндә икләнеп калды. Әбисе белән әнисе тарафыннан язылганнарын аерып бер кырыйга алып куйды. Буларын яңадан укырга булды. Ләкин бу хатларның бөтен сүзләре, җөмләләре Җәһидәнең күңелендә яра эзләре калдырырлык итеп нык тәэсир иткәнлектән, ул бу уеннан ваз кичте. Кәгазьләрне җыеп урынына куйды, сандыкны бикләде, өйгә кайтканлыгы беленерлек бер нинди дә эз калдырмыйча ишектән чыкты. Атасы белән күрешү өчен, аннан гафу сорамак карары берлә пристаньга таба йөгерде. Гаяз Исхакый, татар кызы. Шуларга җавап тапмаенча гаҗиз булып, ул бер-берсенә капма-каршы фикерләр, бер-берсен юкка чыгара торган хисләрнең ургылып ташуы арасында асылынып кала. Акылдан язарлык хәлгә килә. Һәм бу гаугалы фикер ташкыныннан бер төрле дә кытылу юлын таба алмый иде. Мадам Мариканың «Җәһидә, ашарга әзер» дип кычкырганы аның бөтен уйларын таратып ташлады. Һәм ул җәһәт кенә аш бүлмәсенә төшеп китте. Кайнар шулпаны тын алмаенча ашап бетерде. Бәрәңге белән итне дә шулай ук йотлыгы башады. Шират яшелчәгә килеп терәлгәч кенә ул бер чокыр су эчеп куйды да: «Мадам,
Шуннан да мин бик нык үзгәргәнменме? Дип сорады. Шулай булган очракта да моның ни әһәмияте бар? Менә ашадың, эчтең, яна әүвәлге Җаһидә булдың. Яшьлектә барсы да җил кебек уза да китә. Әмма картая башладыңмы, булар кандала кебек бер тарафта бетсә, башка тарафтан чыга тора, диде мадам. Шуннан да Җаһидәгә баягы сабырлыгы кире кайтты кебек тоелды. Әмма ул чын мәгънәсендә хушына килә алмый иде әле. Мадам Марика, үтенеп сорыймын, каһвәне олы бер шикырга яса әле, диде. Үзен үзе белештермәстән, ул җимеш ашый башлады. Тагын бер-берсенә капма-каршы хисләр ташкыны, бер-берсен юкка чыгара торган фикерләр ташкыны аны үзенә алып кереп китте. Яңадан Җаһидәне ул тарафка, бу тарафка бергәли башладылар. Каһвәнең хуш исе Җаһидәне Истанбул балаларының барысына да хас зәвыкка, идарәсез калган көймәне суырган кебек буш хыял диңгезенә, кәеф сафага, азгынлыкка таба суыра башлады. Әмма җилкәсендәге авыр йөге аны шундук айнытып җибәрде. Кәнәфигә кырын ятып, ул каһвә эчә-эчә фикерләрен бер тәртипкә китерде. Иң әүвәл, Залим атасы Мокыт татар аны ятим калдырып киткән, бары тик анасының фидакарлыгы аркасында гына тәрбия алып үскән шул Җаһидәнең җаһидәлеге бүген бөтенләй юкка чыкты. Елларча бургычлап кертелгән тәрбия нәтиҗәсенең бер мизгел эчендә юкка чыгуы Җаһидәгә авыр булды. Әмма ул аны күңеленнән мәңгегә чыгарып ташлады. Һәм ул анасының хата тәрбиясеннән аерылды. Бераздан соң ул үзен чын хөррият мөхитендә калгандай хис итте. Бу аның өчен олы бер җиңү иде. Ләкин югалтулары белән бергә ул анасын да югалтты. Ана кешенең кечкенә баласын укытыр өчен, аңа тәрбия бирер өчен гомерен багышлап, фидакарлыклар кылган каһарманлык сифатлары бүген ачып китте. Шуңа күрә анасына булган хөрмәтенең зур бер өлеше кимеде. Аның урынында сәер хис кенә торып калды. Бу хистә «Ни өчен мине атасыз калдырдың» дигән үпкә илә сызлана, борчыла. Бу әче үпкәнең сызлавы аның әнисенә булган шәфкатен, мәрхәмәт хисләрен басып китә иде. Ул анасын яклап калыр өчен бу гөнаһларны әбисенә сылтап, дәванисен гөнаһлы санарга тырыша иде. Әмма анасын да бөтенләй гаепсез санамый иде. Bundan соң анасы белән мөнәсәбәтенең ничек булачагы турында ул бик озак уйлады. Ләкин бер карарга килә алмады. Шөкер, хатларны укыганнан соң анасын очратмаганына сөенеп, ул хисләре суынсын өчен бераз вакыт көтәргә булды. Мөнәсәбәтләр элеккеге кебек булмас. Һич шиксез була да алмаячак иде. Шуңа күрә Җаһидәнең бүгенге хиссия җәһәте шактый тузган, искергән тәрбия акыл мәйданына чыкмыш хәлдә иде. Анасына, аның бишара хәлдә калуына, мискенлегенә, ихтыярсызлыгына ачуы чыга. Анасының үз дәрәҗәсен, үз язмышын һәм бәхетен үз аягы белән таптаганына ачына, һәм анасының ни өчен рәхәт тормышын ташлап, мул хаятын фида иткәнен, һәм нинди шикле гыйбадәт йортында үзен корбанга чалганын аңлый алмады.
Бүтін бу вакыйгалардан соң ул ниһаят атасын тапты. Бу хатлардан атасы аны сөячәгенә, үзенә чын мәгънәсендә ата булачагына, аның күңелендә инде тузан хәтле дә шөбһә калмады. Фақат һәр нәрсәдән алда ул атасының кулын үбәргә теләде. Якташлары, туганнары һәм көймәдә күргән кызкайларның барысы да самими, гөнаһсыз кешеләр иде. Монда да аның шиге юк иде. Анасының урынын алган, шул балаларның анасы, атасының тормыш иптәше булган сәламәт хатын. Инең, гаиләнең нигез ташы ул. Кызык, ул Җаһидәне ничек каршылар икән? Не булса да булыр, Җаһидә атасын һәм аның гаиләсен тапты. Моннан соң ул үзе дә үз гаиләсе уртасында булачак. Ул шуңа охшаш нәрсәләр турында уйлый иде. Тиз генә барып, атасын очратырга кирәк иде. Бүлмәсенә керде. Күршеләрнең бакчасы буп-буш иде, беркем дә күренми. Бәлки алар киткәндер? Чыннан да, Анадолуда эшләүче дәрәҗәле һәр кешенең хәле шундый иде аның. Бүген монда, иртәгә башка җирдә. Агачларга эленгән су куюны киемнәре Җаһидәгә өмет өсти иде. Ләкин атасы белән күрешү алдыннан булган куркусы һаман кимәми. Кич булды. Бакчада һичбер хәят әсәре күренми. Җаһидә ятагына керсә дә, берничек тә йокыга китә алмады. Әйтерсең лә ул нидер көтә. Соңгы көймәнең килер вакыты да җитте. Гаҗәп, шәһәрдә куна калдылар микән ни дип уйлавы булды. Бакчада тавышлар ишетелә башлады. Лампаны кабыздылар. Җаһидә бөтен гаиләнең шәй табыны янына утырганын күргәннән соң, иртәгә нәрсә эшләячәген рәткә салып, рәхәтләнеп йокыга китте. Сабый чактагы бәйрәм көннәрендәге кебек, Җаһидә куаныч белән ятагыннан торды да, юынмыйча, бизәнмичә, күпәлеген киеп, туп-туры диңгезгә таба йөгерде. Аның хәзерге хәяты үткән хәятыннан чагыштырмаслык дәрәҗәдә айырмалы булачак иде. Ул яңа хәятына рухан паклык белән кергәне кебек, җисмен дә сафлану максаты беләнме, җисмендәге һәм рухындагы кирләрне соңгы тапкыр диңгезнең тузлы суында юып җибәрер өченме, диңгезгә бара. Ул турыда уйламыйча, кыз диңгезгә таба йөгерде һәм иртәнге саф сәгатьләрдә, яр буенда беркемдә булмаган чакта суга чумды. Озак йөзде, коенды. Диңгезнең салкынча суында аның күңеле тынычланды, зиһене ачылды. Ашыйсы килде. Йөгерә-чаба өенә кайтты да, йотлыгып иртәнге ашны ашады һәм бүлмәсенә кереп, атасы белән очрашырга хәзерләнә башлады. Чәчен тарады, күлмәген алыштырды, соңгы тапкыр көзгегә бакты. Атасы белән ни турыда сөйләшә башлаячагын кабатлап алды. Йортның хуҗабикәсе очраса, аның белән ничек итеп сүз башлаячагын, балаларга ничек мөрәҗәгать итәчәген артистларча кабатлап башыннан кичерде. Ишектән чыктым дигәндә генә, аның карашы күрше бакчасына төште. Ата белән балалар йөзү әсбаплары тотып капкадан чыгарга бара иде. Ул кызларның күпәлникларын, тастымалларын букчага тутыру белән мәшгуль булганнарын күреп алды. Хәзер чыкса да ул өлгермәячәк иде. Артларыннан куып җитеп, урамда үзен тәкъдим итсә, мәгънәсезлек булыр иде. Шулай итеп, аларның диңгездән әйләнеп кайтуларын көтәргә туры киләчәк иде. Китабын алды, укый башлады, ләкин китап аның игътибарын үзенә җәлеп итә алмады. Аның эче поша башлады. Бакчага чыкты. Урам капкасы янында ул аларны бераз көтеп торды.
ниһаять, өйлә вакыты килеп җитте. Ашарга кайтканнарын көтәргә кирәк иде. Күзләрен юлдан алмаенча һаман көтә калды. Тормышының иң мөһим борылыш ноктасын тәшкил итәчәк тарихи мизгелләрне көтә иде ул. Ниһаять, алар күренде. Атасы ир балалары белән алдан, бераз арттан ханым белән кызлары кайта иде. Җаһидә атасы белән үй каршындагы капка турысында очрашырлык итеп, авыр адымнар белән каршы таба китте. Атасы уларына нидер аңлата иде. Шул мәлдә ул каршыга килүче яшь бер кызны шәйләп алды. Җаһидә атасының юлы өстенә басты. Атасы килеп җитәр-җитмәстә: "Бәй, атам, мин синең кызың Җаһидә буламын", диде. Шул ук мизгелдә ул аптырап калган мөхәндиснең кул аркаларын үбәргә тотынды. Дулкынлануыннан калтырый башлады. Күзеннән аккан яшьләр атасының кулларын чылатты. Мөхәндис Вахид ни әйтергә дә белмәде. "Кызым, Җаһидә, синме бу? Машалла, ничек үскәнсең син", диде ул тотлыга. Ул кызны кочаклап алды, маңгаеннан, күзләреннән үбәргә тотынды. "Сөекле кызым, балам", дип, Җаһидәсенең башын күкрәгенә кысып, күзеннән яшьләр агызып бушана иде. Балалар аталарының яшь кенә бер кызны кочаклап үпкәненә аптырап карап тора иде. Каушавыннан тиз генә арына алмаган мөхәндис нидер әйтергә тели иде. "Ханым, баксана, кызыбыз Җаһидә", диде. Ханым тиз генә якын килеп, чын ихласлык белән: "Хуш килдең, кызым", диде дә кызны маңгаеннан үпте. Аларны уратып алган балаларга аталары әйтте: "Бу сезнең апагыз Җаһидә", диде. Икесенең дә дымлы керфекләре арасына сыймаган сөенеч һәм бәхет күзләреннән мөлдерәмә тулып ташый иде. Кызлар Җаһидәне әйләндереп алдылар да, икесе ике кулына ябышты. "Сөем, сез безнең апабыз икәнле. Нигә бу турыда кимәдә чакта әйтмәдегез", диде. Җаһидә елмаеп: "Шикәрем, ул вакытта мин үзем дә белмидем әле", диде дә, чәчләрен сыйпап, кызларны сөйде. Ул арада ханым әфәнде: "Урамда басып тормыйк, өйгә керик", диде. Җаһидә атасы җитәкләгән хәлдә гаилә агзалары уртасында үз оясына беренче адымын атлап керде. Бакчадагы өстәл янына урнаштылар. Хәл-әхвәл сорашылды. Мөхәндис Вахид ишелеп килгән бу бәхетнең ташкыныннан һаман әле сөйләр сүз таба алмый иде. "Ханым, атаң сине бик тә сагына иде. Килүең бик яхшы булды, машалла. Син атаңа бик тә ошагансың", диде. Җаһидә кызарды. Чыннан да, атасы белән кызы шул кадәр бер-берсенә охшаган иде ки, Җаһидәнең мөхәндис Вахидның кызы икәнлегенә исбатның кирәге хаҗәте юк иде. Кызлар да: "Сез нигә моннан элек тә килмәдегез?" дип, балаларча самими сораулар биреп, Җаһидәне мөшкел хәлгә куялар иде. Аналары: "Апагызны ардырмагыз, менә килде бит инде", диде. Хәлбуки Җаһидә балаларны ризалату максаты илә: "Мин атамның исән икәнлеген дә белмидем. Кечкенә чагымда миңа атамның үз иленә кайтып киткәнлеге
һәм шунда үлгәнлеге турында сөйләделәр. Атамны, сезне кичә генә таптым, менә килдем, диде. Ханым белән Җаһидәнең күзләре очрашты. Ханымның карашы Җаһидәне хуплый иде. Ул арада Сөем урыныннан торып китте, аның артыннан Гөлчәчәк тә торды. Мөхәндис, укуың ничек, кызым, дип сүз башлады. Җаһидә, лицей тәмамладым да, өлгөргәнлеккә имтиханнар тапшырып бетердем. Югары уку йортына керергә телим. Ләкин кайбер каршылыклар килеп чыкты, диде. Ата белән кыз бу хосуста сөйләшкән арада Сөем кахва китерде. Гөлчәчәк тә кулына шикәр савытлары тотып килеп җитте. Әүвәл атасын, соңыннан анасын, аннан Җаһидәне кыстый башлады. Беренче танышу шулай яхшы гына узды. Өйлә ашы әзерләделәр. Җаһидәне ханым атасы янына утыртты һәм гаять самими мөгамәләдә булды. Әмма Җаһидә кыенсынып утырды. Балалар аталарына әти дип мөрәҗәгать иткәндә, Җаһидә бәй атам диде. Ханымга ни дип эндәшергә дә төгәл генә белмейде. Шулай итеп, гаилә тәртипләренең бозылуына сәбәп алып килгән кеше кебек, ул үзен кыен хәлдә хис итә иде. Ләкин моны аның үзеннән башка берәү дә тоймый иде. Һәр кем шатлыклы, куанычлы әңгәмәне дәвам итә иде. Ниһаять, Җаһидә ханымга әнием дип эндәшергә булды. Һәм шулай кылды да. Ханым, кызым, һәр кемнең атасы, анасы бары тик бер генә була. Синеке дә шулайдыр. Миңа бары тик апа яки тутам дип дәшәрсең. Син бу гаиләнең олы баласы, чын хокуклы бер әгъзасыдыр. Мин дә синең бу кардәшләреңнең анасы буламын. Мәктәптә укыганда укытучысына ялгыш җавап биргән укучы кебек, Җаһидә кып-кызыл булды да, ярар, тутам, диде. Ризыклар Җаһидәгә ят иде. Шулпа, аннан соң тавык, камыр белән төрелгән итле бәрәңге, кайнар ризык. Җаһидә гомерендә беренче тапкыр татып караган бу ризыкларны бик яратып ашады. Булардан соң китерелгән ашамлыклар Истанбулча хәзерләнгән иде. Җаһидә табын янындагы әңгәмәләр вакытында мөхитка ияләшә башлады. Әкренләп ул гадәти хәленә кайтты. Аштан соң ханым балалары белән табын яныннан китеп барды. Җаһидә атасы белән бергә бер утырып калды. Бераз бакчада йөргәннән соң, бакчадагы бер кәнәфигә утырып, сөйләшә башладылар. Ата кеше белән кыз арасында бик тиз якынлык урнашты. Җаһидә күңелендә булган бөтен борчуларын атасына сөйләп бирде. Атасы бик җитди рәвештә тыңлады һәм ара-тирә сораулар бирде. Ләкин Җаһидә атасының анасы турында сораштырырга базмаганын аңлап, анасы турында озак сөйләмәде. Шулай итеп сәгатьләр узып китте. Ата белән кыз елларны тоташтырган кайгыларын, фикерләрен бер-берсе белән уртаклаштылар, аңлаштылар. Ниһаять, мөхәндис сәгатенә бакты. Чәй вакыты килеп җиткән иде. Җаһидә, бәй атакаем, синең ниндидер эшең бар ахрысы, диде. Мөхәндис, чәйгә соңга калдыкмы әллә дип уйлап куйдым, кызым, диде. Җаһидә, мин барып сорыйм әле, диде һәм атасының ярый мәгънәсендә баш какканын күргәч, өйгә кереп китте. Зур бүлмәдә, озын гына өстәл янында, ике кыз белән олы малай, әниләре белән бергә утырып, дәрес хәзерли иде. Җаһидә моны күреп аптырап калды. Ханым, атаңның чәй эчәсе килә торгандыр, шулаймы, Җаһидә? Мин дә балалар белән дәрес хәзерләп чәйне онытканмын, диде. Җаһидә, аларга ни укытасыз, тутам, дип сорады.
Ханым, белесезме, без һаман мәмләкәтебезгә кайтып китү уе белән янабыз. Татарча сөйләшүне онытмасыннар дип, үз телебездә тарих, әдәбият, дин дәресләрен кабатлыйбыз, диде. Җаһидә: "Тутам, рөхсәт итсәгез, мин дә бу дәресләрдә катнашыр идем", диде. Ханым: "Син бит кунак кеше, сыңыннан карарбыз", диде дә, дәресне йомгаклап, кызларга шәй хәзерләргә кушты. Шәй эчү узакка сузылды. Шәй янына бер камыр ризыгы куелган иде. Җаһидә беренче тапкыр 3 чынаяк шәй эчте. Камыр ризыгын ашады. Җаһидә көндезен дә, кичен дә гаиләдән аерылмады. Ул үзен шушы гаиләнең әгъзасы кебек хис итә башлады. Ятар вакыт килеп җитте. Ханым: "Җаһидә, сиңа сеңелләрең белән бер бүлмәдә урын хәзерләттем", диде дә, кызларына да: "Сез апагызны артык алҗытмагыз, иртәгә тагын сөйләшерсез", диде. Җаһидә: "Тутам, мин өемә китсәм, хуҗа хатын мине эзли чыгар, инде пошамандадыр. Көн буена кайтмадым бит. Рөхсәт итегез дә, мин өемә китим", диде. Кызлар бер авыздан: "Китмә, апа, бергә ятарбыз", диде. Арадан берсе: "Мин сиңа көмеш бармаклы, алтын тырнаклы хан угылы хикәясен сөйләрмен", диде. Ханым: "Димәк, синең монда өең бар?" Ул вакытта мәсьәлә башка, диде. Атасы: "Апагыз иртәгә иртәнге ашка килер. Сез иртәрәк торырсыз да казан пәрәмәче пешерерсез", диде. Олылар үзара пышылдап, бәләкәйләрдән яшереп ни турындадыр сөйләшеп алдылар да, хәерле кичләр теләп аерылдылар. Кызлар апаларын капка төбенә чаклы озата чыктылар. Мадам Марика Җаһидәне көтеп утыра иде. Ул Җаһидәнең төшке ашка кайтмаганына борчылып, бер арада аның күрше бакчасында татар гаиләсендә көлә-көлә чәй эчеп утырганын күргәч, борчылырдай куркыныч югын күреп тырышланган иде. Ләкин төннең яртысына кадәр алар янында утыра калганлыгына кызыксынып, аурайып беткән күз кабакларын йомдырмаска тырышып, Җаһидәне көтә иде. Яңа чәчәк аткан гөл кебек, тирә-ягына гүзәллек сирпеп ишектән килеп кергән Җаһидәгә мадам Марика: "Кызый, сиңа ни булды? Мине куркыттың бит, ни бар?" диде. Җаһидә: "Бер ни дә булмады. Мин атамны таптым. Гаиләсе белән таныштым, мадам Марика. Көнемне алар янында уздырдым. Белсәң, атам ни кадәр сөйкемле кеше. Кыз кардәшләрем фәрештә кебек. Ханым да бик тәрбияле, акыллы хатын. Ишемдәге бөтен теләк фикерләремне укып тора кебек. Бик мәмнүн булдым, мадам Марика", диде. Мадам Марика: "Табигый ки, атаңны тапта сөенмә имеш, шул мөмкин эшме? Хәзер әниеңә дә хәбәр бир, ул да сөенсен", диде. Җаһидәнең йөзеннән кара шәүлә узып китте. "Юк, мадам, әнием белмәсен. Анам әтием белән аерылышкан. Миңа кечкенә чагымнан бирле атаң үлде дип сөйләделәр. Гәрчә атам сау-сәламәт. Туганнарым, кардәшләрем дә бар икән. Алар да никадәр игелекле кешеләр. Зинһар, аң бул, мадам Марика. Анам белмәсен. Башкаларга да бу турда сөйләмә, яме", диде. Мадам Марика: "Әгәр син теләмисең икән, сөйләмәм", дип вәгъдә биргәндә әйтте. Әмма эченнән генә: "Иртәнге аштан соң күршем Җәмиләгә сөйләргә татлы яңалык булды бу", дип, сөенеченнән аның йокысы качты. Җаһидә җырлый-җырлый бүлмәсенә менде. Күрше бакчага тагын бер кат күз ташлады. Анасы белән атасының бергә төшкән рәсемен бакчасыннан алып, бераз вакыт карап торды.
бәхетле рәвештә рәхәтләнеп ятагына чумды. Кызчыклар апалары хакында озак сөйләшеп яттылар. Аның бу вакытка кадәр өйләренә ни сәбәпле килмәгәнлегенең серен белергә тырыштылар. Балаларча күп төрле фаразлар корып сөйләшә йокыга талдылар. Мөхәндис белән Хәдичә ханымның да сүзләре Җаһидә турысында булды. Атасы кызыннан бик тә канәгать иде. Ханым да кызны бик тәрбияле, бозылмаган, саф дип тапты. Инде кызны өйгә ияләштерергә, гаиләгә тартырга кирәк иде. Ханым иренә: «Әллә мин әйтәм, аны монда әнисе җибәрде микән?» дип сорады. Юк, анасы хәзергә берни дә белми. Моның бер очраклы гына эш булганын ул үзе миңа тәфсилләп аңлатты. Кызыбыз анасы хакында бик борчуда. Әмма мин ул мәсьәләгә артык якынаймадым. Күлмәкләре, фәләннәре табигый ки җитешмидер. Ханым: «Әлбәттә, иртәгә синең белән Истанбулга төшеп, кайбер нәрсәләр алырга кирәк. Ләкин кызыңның ниләргә мохтаҗлыгы турында белмибез. Мин үзем алтын кул сәгате алырмын дип уйлыйм». Мөхәндис: «Мин нинди бүләк алсам яхшы булыр икән?» диде. Ханым: «Кыз кеше бит. Субханалла, кәләш булырлык бер кыз бала. Син дә берәр затлы нәрсә алсаң?» Без атабыздан шундый затлы нәрсәләр көтә идек. Мәсәлән, бер йөзек, пар алка. Мөхәндис: Әлбәттә, шулай әйтербез. Әмма күлмәк, җәйге пәлтә фәлән кебек нәрсәләргә дә ихтыяҗы бардыр бит. Хәдичә ханым: «Минемчә, бездән бүләк итеп беренче алачак нәрсәләр шулардан гыйбарәт. Берничә катифәк эчке күлмәк алсак була. Күлмәк мәсьәләсен кичектермәскә кирәк. Күренеп тора, кызның киемнәре, эчке күлмәкләре бик һәйбәт түгел». Ир-хатын иртәгесе көн иләдән соң Истанбулга барып бүләкләр алырга карар итте. Кызы турында озак уйлап, мөхәндиснең йокысы качты. Ул бары тик таң алдыннан әтәчләр кычкыра башлагач кына йоклап китте. Гаяз Исхакый. Татар кызы. Иртәнге кояшның нурлары көзгедә уйный башлагач, Җаһидә күзен ачты. Таң атканчыга кадәр ул тирән йокыга талган иде. Зиһене чиста, тәне сәламәт, күңелле күтәренке иде. Өлгөргәнлеккә имтихан тапшырган кичтәге кебек рәхәт йоклады ул. Ләкин ул көндәгедән дә татлырак өметләр белән уянды. Ятагында киерелде. Авызындагы татлы тәмне бетермәс өчен ашы торган баллы мәмиен йотмыйча торган сабый кебек, Җаһидә дә ләззәтле манзаралар алдында тора иде. Атасы белән сөйләшәчәк күп сүзләре, аңлатып бирәчәк кайгылары бар аның. Ул бүген ниләр турында сөйләшәчәгенең планнарын кура башлады. Һичшиксез ул университетка керәчәге турында. Тешләре чирек Лотфи бәй хакында бүген атасының фикерен сораячак. Сыңыннан анасы аңа бу вакыйганы ничек итеп аңлатып бирер ул? Ул бу эшләргә ничек багачак? Борчулы да, татлы да фикерләр уйлап ятканда, аста шапылдаган тавыш ишетелде. Җаһидә ни булды икән дип уйлап та өлгермәде, ачык ишектән бер артлы ике кыз килеп керде. Җаһидәне яткан урынында кочаклап алдылар да,
үбә башладылар. Тиз, әйдә апа тор, шәй әзер, әнибез сиңа казан пәрәмәче пешерде. Җаһидә кызларны назлап сыйпады. Ярый үскәнем, ярый шикәрем. Юнем да хәзер килермен. Тутам көтеп тормасын, сез китегез. Әти тырдым әле. Җаһидәнең әти кәлимәсен беренче тапкыр әйтүе иде. Бу сүз аңа шундый үз, бик мәгънәле булып тоелды. Кызлар, тур апа, тур да озаклама дип берсе йомшак башмакларын, икенчесе йорт халатын китереп бирде дә, яшен кебек ялтырап чыгып та киттеләр. Самавыр өстәл уртасына килеп утырган вакытта гына Җаһидә дә чәйгә килеп өлгерде. Гөлчәчәк атасы белән әнисенә, аннан соң Җаһидә алдына чәй китереп куйды. Сөем дә тавада җырлап торган ачык авызлы пәрәмәчләрне шул ук тәртиптә Җаһидәнең тәлинкәсенә салды. Җаһидә гомерендә беренче тапкыр күргән тавада җырлап торган ашамлыкка хәйран калып карап торган арада, Хәдичә ханым, бу атабызның иртән ашый торган иң яраткан ризыгы, ләкин сак бул, ул бик тә кайнар әле. Теләсәң бераз сиркә сал, яки катык белән аша. Теләмәсәң шулай гына аша. Ләкин бер юлы авызга кабарга ярамас диде. Җаһидә кайнар чәйгә карады. Атасы, барысы да кайнар, бәлки син кахва эчәргә телисеңдер. Теләсәң эч. Әмма ул бу ризыкка ятышмас. Әйдәгез, балалар, бисмилла диде дә катыклы пәрәмәчнең берсен авызына җибәрде. Аның артыннан ханым да сиркәле пәрәмәч капты. Ир бала сиркәсез, катыксыз пәрәмәч кабып, пешә өченче пәрәмәчен йотты. Җаһидә пәрәмәч өстенә катык салды. Авызын пешерде бугай, әмма катык Истанбул яңлышчылары кебек вакытында килеп өлгерде. Пәрәмәч инҗе кебек тешләр арасында эри бирде. Нинди тәмле ризык! Җаһидә икенчесен, өченчесен катык белән, байтагын сиркәсез, катыксыз килеш ашады. Ара-тирә атасы кебек чәй эчкәләп куя иде. Һичбер тартынусыз Җаһидә берсеннән дә калышмыйча пәрәмәчләрне ашады. Өсте-өстенә берничә чынаяк чәй эчте, тирләмәде дә, авырлык та туймады. Бер-ике чынаяк чәй эчкәннән соң Сөемгә: "Әйдә, кил, син утыр, пәрәмәчләрне мин пешерермен" диде. Ханым: "Юк, син бит кунак кеше. Вакыты килеп җиткәч, син дә пешерерсең. Я, ничек? Жаттыңмы?" диде. "Бик тә тәмле, чак гүзәл" дип җавап бирде. Гөлчәчәк: "Апам, пәрәмәчне беренче тапкыр ашап багасыңмы?" диде. Җаһидә: "Ие, Гөлчәчәк" диде. Гөлчәчәк апасына ничек инде алай дигәндәй карады да: "Бәйрәмнәрдә дә пешермиләрмени?" дип сорады. Ханым: "Апаң Истанбулда үскән. Истанбулда мондай камыр ризыкларын пешерә белмиләр. Ул безнең якның ризыгы" диде. Ата кеше: "Бездә Алланың һәр бирмеш көнендә иртәнге чәйгә нинди дә булса камыр ашы пешерелә иде. Бигрәк тә кышын, байының да, фәкыйренең дә иртәнге ашы шунсыз булмый торган иде" диде. Җаһидә: "Бәй ата, сезнең ул илегез кайда соң?" дип сорады. Ирмалай: "Син белмисеңмени? Мин беләмен. Казан шәһәрен. Беләсеңме? Теләсәң, мин аны сиңа харитада күрсәтермен" дип урыныннан торды. Ата: "Харитадагы Казанны хәтерлисеңме?" Җаһидә: "Аз-маз гына шунда" диде. Ирмалай иске хәрефләр белән язылган бер харита алып килде. Хаританы Җаһидәнең алдына җәеп салды да:
Менә Идел елгасы, Әстерхан, менә Казан. Бак, бу Казан елгасы булыр. Безнең авылыбыз менә биредә, шулай ишәти. Әти кеше, шулай угылым, шулай, диде. Җаһидә картаны кулына алды. Диккать белән бакты. Анда бик суыкмы, әти? Әлбәттә, әмма өйләр бик күркәм, пишләр анда мондагы фронт кебек бик зур, киемнәр тиредән тегелгән, суыктан интегерлек түгел. Чәй эчеш тәмам булды. Барысы да урыннарыннан торды. Хадиша ханым мөхәндискә: "Теләсәгез, сез Җаһидә белән йөреп керегез. Безнең эшебез бар. Җаһидәнең сөйләячәк сүзләре әле бетмәгәндер дип уйлыйм", диде. Мөхәндис: "Кичә көн буе сөйләштек. Бүген иртән әйтерсең лә бер ни турында да сөйләшелмәгән кебек." Җаһидә: "Миңа да шулай тоела, бей баба", диде. Хадиша ханым: "Атаң өчен бик зур югалту идең син. Ул сине бик юксына иде. Барыгыз, йөреп кайтыгыз. Сәгать ярымнан артык йөрмәгез", диде. "Ир малай, мин дә сезнең белән бергә барыйммы?" дигәч, әтисе: "Әйдә, угылым", диде. Бала велосипедны алды. "Син велосипедта йөри беләсеңме, апа?" дип сорады. Җаһидә: "Юк", диде. "Мин йөри беләм. Мин йөреп килим. Мин Истанбулда да йөри алам. Әмма әти рөхсәт итми". Җаһидә: "Соң әлбәттә, трамвайны күрми калып, астына барып күрсәң ни кылырсың? Бу гомереңә аксак калу яки үлү дигән сүз бит". Шулай сөйләшә алар чыгып киттеләр. Юлның яртысында Җаһидә: "Бәятам, мин анамның рөхсәте булмаса да университетка гариза бирдем. Сез ничек уйлыйсыз? Дөресме? Ялгыш эшләдемме? Шуны белергә тели идем". Мөхәндис: "Анаң ни өчен миңа каршы төшә?" диде. Җаһидә: "Белмим, ул мине кияүгә бирергә тели". Шулай дигәч, йөзе кызарып чыкты. "Шундый бер фикерме юкса, әллә берәрсен тапкандамы?" Җаһидә: "Бар, безнең бер ерак туганыбыз. Арадашчы Әсәд бәйнең угылы имеш". Мөхәндис: "Эше нинди аның?" дип сорады. "Дөнья сугышы вакытында Франциядә укыган икән. Тәэминат эшләре белән мәшгуль. Акчасы күп диләр. Без бик тә кысан тормышта яшибез. Шуңа күрә анамның күзе байлык тарафында". Мөхәндис: "Байлыкны кем яратмый икән, кызым? Ләкин гаилә кору мәсьәләсендә ул беренче нигез түгел. Акча тормыштагы беренче максат була алмый. Бары тик теләгәнеңне эшләргә ярдәм итү өчен бер шәй генә. Син ничек уйлыйсың?" Җаһидә: "Бәятам, мин укуымны дәвам итәргә телим", диде. Мөхәндис: "Ни өчен, кызым? Нинди максат белән?" дип сорашты. Җаһидә: "Беренчедән, бөтен иптәшләрем укырга керде. Мин алардан ким укымадым, һәм начар укымам да. Ни дип әйтим, булай укымыйча калу горурлыгыма тия. Бу бәлки бала чагалыктыр". Мөхәндис: "Бала чагалык түгел, кызым", диде. "Сәламәт бәдәнле, аклы җитеш булган һәр яшь кешенең күңелендә артта калмас өчен ярыш хисе бар. Һәм булырга да тиеш. Бу хис тормыш өчен көрәшнең беренче шарты". Җаһидә: "Икенче сәбәп, һәр яшь кеше үз тормышына ярарлык бер эш, бер шөгыль табырга тели. Минем дә кулыма берәр һөнәр булса, начар булмас иде дип уйлыйм". "Шулай уйлавың дөрес, кызым. Хатыннарның тормышындагы беренче эше, вазифасы, һөнәре балалар тәрбия кылудыр, яхшы хуҗабикә була белүдер, гаилә учагындагы җылыны өзлексез тота белү, бала чагасын җылыта белүдер. Ләкин
хәзерге тормыш шартлары бик нык авырлашканлыктан, үй хуҗабикәсе булырга теләгәннәр өчен бер шөгыль, бер һөнәргә өйрәнү киләчәкнең гарантияседер. Яшьләрнең матди байлык туплау хыяллары безне Көнбатышның идеалист балаларын түземлелек кысаларыннан чыгара. Машалла, син матдияшилектә мондый гади уйларга кирип батмаган кебек күренәсең. Тагын бер нәрсә бар. Югары белем алган хатыннар үз гаиләсенең, шул хисаптан җәмәгатебезнең югары катлауның мәгънәви, әхлакый күтәрелешенә хезмәт итә. Бу нәрсәләр дөрестер. Әмма күпчелек фикеренчә, гаилә башлыгының һәм хатынының да эшләүе бала-чаганың игътибарсыз калуына сәбәп була. Табигый ки, мондый гаиләләрдә бала-чаганың тәрбиясе түбән була. Анаң ни өчен каршы килде дисең? Җаһидә, белмим. Анам, беләсең инде бәята, мондый мантыйкый фикер йөртеп, мәсьәләләрне үзе хәл итәрдәй шәхес түгел. Ул үзен урап алган мөхитнең агышына буйсынган кеше. Шул агымга каршы торырга аның теләге дә юктыр, андый куәте дә юк. Ул излексез агым уңайына ияреп бара торган кеше. Без яшәгән мөхит, сүнгән мөхит, хәрәкәтсез, куркак бер тирәлек. Аннан соң акча мәсьәләсе дә бәлки роль уйный торгандыр. Мөхәндис, бу эштә акчаның әһәмияте юк, диде. Шөкер, сине укытырлык хәлебез бар, белем алырга мөмкинлек бирербез. Урта белем алганда сиңа ярдәм итә алмаган булсам, аның сәбәпләре дә юк түгел. Югары белем алуыңа ярдәм итәчәкмен. Мин моны сөенә башкарачакмын. Фақат кызым, инде нечкә мәсьәләләргә тотынырга тырышып карыйк. Сине бу заманга чаклы укыткан, белем биргән, тәрбия иткән, үстергән кеше анаңдыр. Анаңның хокукы атаң хакыннан күпкә өстендер. Тагын да тугрысы шулдыр ки, минем сиңа карата аталык хокукым бар тик чагыштырмачагына. Бу мәсьәләдә анаңның фикере белән гамәл кылуың кирәктер. Әгәр бу мәгъкүл булмаса, сөйләшеп уйлап багарбыз. Икенче мәсьәләгә килгәндә, бу эш гаять мөһимдер. Син киләчәгеңнең соңгы юнәлешен, соңгы маҗарасын сайлаячаксың. Бу яки ялгыш юл, яки дөрес юл булачактыр. Биредә ата-ананың вазифасы баланың язмышын бергә ачыклаудан гыйбарәттер. Бары тик соңгы карарны бала үзе чыгарырга тиештер. Пәйгамбәребез моның кебек мәсьәләләр өчен истәфти калбәк ва ин афтакл мәфтун дигән. Ягъни сиңа дәлаләт иткәннәр сине ни кадәр үзләренә тартырга теләсәләр, син соңгы карарны үзеңнең калбыңнан алырга тиеш. Әгәр күңел теләсә, сөйләнгән дә мәгъкүл күрелсә, эш башкача булыр. Бәята, катгыян анама буйсынырга теләгем юктыр. Ул шәхескә карата миндә читләшү хисе бар. Мөхәндис, ул чакта бу бәхәс темасы булмас. Җаһидә, анам шуны гына даулый. Үҗәтләнеп шуны тели. Мөхәндис, син миннән бу мәсьәләдә ярдәм итүемне көтәсеңме? Җаһидә, мин япа-ялгызым бәята. Әлбәттә, сездән акыл, насихат, ярдәм телимен. Мөхәндис, кызым, бу мәсьәләдә анаң үз хокукын явыз ният белән кулланырга тели. Табигый ки, аның үз уе бардыр, ләкин ул монда да ялгыша. Бәлки чарасызлык, тормыш авырлыгы аны мәҗбүр итә торгандыр. Моны син яхшырак беләсең. Шулай булгач, аның өстеннән бу хаят йөгенең авырлыгын алып ташларга кирәк. Бүгеннән соң анаңа йөк булмас өчен синең бүтән чыгымнарны капларбыз. Аннан соң бу минем аталык бурычымдыр.
Фақат бу эшне анаңны рәнҗетә торган рәвештә эшләмәскә кирәк. Беләм, кызым, анаңның яшәеш мәгънәсе инде тик синдәдер. Аның терәген, таянычын кулыннан тартып алырдай хәлгә керә барасың. Син бу турыда ныклап уйла. Мин дә уйлармын. Аннан соң анаң белән безнең гаилә арасында бер модус вивенди, ягъни вакытлыча килешү булдырырга тиешбез. Җаһидә, әлбәттә, бәй ата, диде. Мөхәндис, син безнең гаиләнең дә тулы хокуклы баласы, тулы хокуклы әгъзасы. Теләгән вакытыңда өйгә кайтып керә аласың, күченеп килә аласың, ишекләребез, кесәләребез дә сиңа һәр чак ачыктыр. Фақат моны анаң минем тарафтан үзенә китереп сугу дип аңламаска тиеш. Аңламасын гына түгел, анаң безнең мөнәсәбәтләргә үз каланчасыннан гына торып карамасын иде. Аңлата белдемме, кызым? Тормышы авыр булуга карамастан, сине әниең яхшы тәрбияләгән. Аңа каршы күферлек булмасын иде. Хәзергә һәр нәрсә шулай дәвам итсен. Соңра тормыш үзе юлын табар. Ләкин тагын кабатлап әйтәм, кызым, син яшьлегең белән анаңа каршы мин хәзер атамны таптым, сиңа ихтияҗым юк дип тәкәбберлек белән кизәнмә. Ул бу мәсьәләдә бик ярсыган бер халәттә калачак. Аның фикерен, тойгыларын хөрмәт ит. Аңа куркыныч янамаганлыгын әкрен-әкрен генә аңлата башла. Җаһидә, әмма бу бик авыр булачак, әтием. Анам мин аңлаган мантык буенча гамәл кылмый, диде. Мөхәндис, шулайдыр, кызым, син хәзер аны үзгәртә алмассың. Шуңа күрә, ничек булса, аны шулай кабул итәргә һәм үзенә каршы һичбер тарафтан, һичбер төрле мәкерле эш булмаячагын искәртергә тырышырга кирәктер. Бу назик эш, теләсәң дә, теләмәсәң дә сиңа вазифа буларак тормыш тарафыннан йөкләнгән эштер. Велосипеды белән бер аска төшеп, бер югарыга менеп йөрүче Тимер яна килде. Әти, апамның тамагы кипкәндер, әнә шул татлыханәдәге туңдырма бик тә тәмле, диде. Җаһидә Тимернең балаларча, дипломатларча сүзенә көлемсерәде. Белмим, синең тамагың кипкәндер ахрысы, диде. Тимер, ничек сусамыйсың инде? Мин белмиммени инде, диде. Мөхәндис, ярый, углым, мин дә сусадым, син тиз генә барып, урын алып куй, без дә килеп җитәрбез, диде. Аннары, син берәр чит тел беләсеңме, кызым, дип сүзен дәвам итте. Җаһидә, французчам ярыйсы гына, бәй атам. Сөйләшү тәҗрибәм бик яхшы булмаса да, уку язу кыен түгел. Башлангыч мәктәптә 3 ел иске язу белән укыдым. Ул да эшкә ярап куйды. Әдәбият, тарих дәресләрендә иске китаплардан файдаландым. Мөхәндис, университетның кайсы факультетына керергә телисең, дип сорады. Хәзергә катгый карарым юк, тарих яки әдәбият уңай килер кебек атам. Әмма тип факультеты булса, тормышта тагын да кулайрак түгелме? Гаризаң йөри торсын, факультет сайларга әле вакыт бар, диде әтисе. Сәгать 12 тулып килә. Әкрен-әкрен өйгә таба киттеләр. Сатучыдан җиләк-җимеш алып, өйлә ашына кайтып җитештеләр. Хәдичә ханым Җаһидә өчен бүген пилмән пешергән икән. Җаһидә моңа чаклы татып карамаган бу ризыкны үзенә табак тутырып биргәч, курка калса да, башлагач, берсен дә калдырмыйча ашап бетерде. Атасы икенче тәлинкә, Хәдичә ханым да үзенә тагын ярты тәлинкә салып алган вакытта, Җаһидә үзенә тәкъдим ителгән өлештән баш тартмады. Миңа да ярты тәлинкә салыгыз, диде. Моннан соң килгән ризыклар да Җаһидәгә таныш түгел иде. Буларын да ул бик яратып авыз итте. Хәдичә ханым, Җаһидә, ашаганнан соң без атаң белән шәһәргә китәчәкбез.
Өйдә син иң олы кеше буларак калырсың. Кардәшләрең сиңа аманат булыр. Безгә кунаклар бик күп киләчәк. Без киткәч килер булсалар, ачык йөз белән каршы алырсың. Туганнарың, таныш-белешләребезнең барысын да белә. Гаилә беләнме, әллә бары тик ир белән хатын гына киләме, барысын да кабул итәрсең. Атабыз өйдә юк, ир кунак кабул итмибез дигән кебек кыланмагыз. Безгә килгән ир кунаклар арасында тәрбиясез кешеләр юктыр. Шәй әзерләрсез, сөем бу эшне бик яхшы белә, син әңгәмәләр корырсың. Җаһидә: "Тутам, мин андый кабул итүләргә ияләнмәгән. Булдыра алмам кебек тыела", диде. Хәдичә ханым: "Нишләп булдыра алмассың икән? Моның бер нинди дә катлаулылыгы юк. Хуш килдегез, яхшы килдегезме? Буйрыгыз, утырыгызлардан гыйбарәттер инде ул. Аннан соң кунагына күрә әңгәмә башларсың. Куркырдай берни дә юк. Әгәр диңгезгә барсагыз, утларны тоташтырып калдырмагыз. Бу хезмәтче хатынга ышанмагыз. Сез китәр-китмәс йокыга талыр, баш астындагы мендәрен тартып алсалар да сизмәс. Без өлгерсәк, 7дәге көймә белән, я булмаса 8дәгесе белән кайтырбыз. Акшам ашы бераз соңлаячак, әмма зарар юк. Тимер, син апаңны яхшы тыңла, улым. Ул минем урынга кала", диде дә, тиз генә җыенып, алар көймәгә йөгерде. Балалар аулак калганнарына бик куандылар. Җаһидә балалар белән идарә итә алырмынмы, юкмы дип бик борчыла иде. Ишек капкаларны бикләде, барысын да бакчага алып чыкты. Балалар белән сөйләшеп, дәресләрен хәзерләтә башлады. Һәр берсеннән ни укыганнары турында айрым-айрым сораштырды, китапларын карады, кайбер яңа мәсьәләләр бирде, аларның күңеленә ятардай сүзләр сөйләде. Ләкин һәр җае чыккан саен, форсаттан файдаланып, ярамаган эшләр эшләүче Тимерне игә китерү шактый кыенга туры килде. Ниһаять, Җаһидә: "Син мине тыңламыйсың, Тимер. Мин синең апаң түгелме? Булай кылансаң, үпкәләрмен дә", дигәннән соң бала тәртипкә керде. Ләкин Тимернең сәламәт организмы өзлексез хәрәкәт таләп итәчәген уйлап, Җаһидә: "Тимер, син ир бала бит. Бак, сукмакта никадәр чүп бар. Шуларны, сынып төшкән ботакларны җый да, сукмакны чистарт", диде. Тимер: "Мин бакчачы булдым", дип эшкә тотынды. Ара-тирә: "Бак, апам, яхшы булдымы?" дип сорый. Җаһидә аның янына килеп: "Биредә яхшы, әмма биредә бераз чүп калган. Бу ботакны да алып ат. Күзгә төртелерлек булып тора. Менә монысының очларын кис", дип уланга яңа йомышлар кушатырды. Ниһаять, Тимер арыды. Кызларның әңгәмәсе дә ахырына җитте. Барысы бердән: "Апа, чәй эчәр вакыт җитте", диде. Җаһидә сәгатендә эчелә торган, зилзилә булса да чәйдән баш тартмый торган изге гадәткә әле һаман ияләшеп бетә алмый иде. Бу мәсьәләдә ул буларның абруйлы йоласына буйсынырга мәҗбүр иде. Зур бер җитдилек белән ул чәй хәзерли башлады. Йокыдагы хезмәтче хатынны да торгыздылар. Тимер самавыр куйды, кызлар чәй табыны кырды, сөем камыр ризыклары, кайнатмалар белән өстәлне тутырды. Кәттә вакарлык белән табын янына утырдылар. Ләкин һичкем чәйгә үрелмәде. Балалар нидер көтә иде. Җаһидә тирә-ягына караштырып алды. "Ни көтәсез?" диде. Йортның гадәт диласы таләбенчә чәй эчә башладылар. Балалар да Җаһидәгә ияреп сүзсез генә беренче чынаякны эчтеләр. Өченче чынаякны эчкәндә тагын сөйләшә башладылар. 4-5 чынаяк эчкәннән соң сөйләшә, ничә чынаяк чәй эчкәннәрен дә оныттылар. Җаһидә дә үзе эчкән чынаяклар санына
катты. Шәйдән соң диңгезгә киттеләр. Озак кыйнап өйгә кайттылар. Көн буе йоклаган хезмәтчене уяттылар. Аңа Хәдичә ханым әйткән ризыкларны хәзерләргә куштылар. Көймә килергә бераз вакыт булса да, барысы да бергә көймә каршыларга чыкты. Ата-аналарын көткәндә балалар күңелендә туган дулкынлану Җәһидәгә дә күчте. Ул да Истанбулдан килә торган көймәнең вакытыннан әүвәл килмәсен белсә дә, балалар кебек йөгерә башлады. Көймәдән аталары чыкмагач, ул да балалар белән бергә эштән генә борчыла башлады. Ниһаять, көймәнең күперчегендә аталары күренде. Балалар белән бергә Җәһидә дә кул яулыгын изи башлады. Һәм балалар белән бергә атасының, тутасының кулыннан йөкләрен алды. Сабыйлар кебек сөенә-сөенә, ул да ашыгып атлап китте. Төргәкләр зур булганлыктан машина тоттылар. Кечкенә сабыйлар шундук машинаны басып алды. Кызлар да машинага утырырга теләде. Хәдичә ханым Җәһидәгә урын калмасын уйлап, ир-атларга "Сез ишәккә атланырсыз" диде. Улы сөенә-сөенә ишәк эзле китте. Калганнары машинага кирип тулды. Арттан 2 ишәкле, алда бала-чага төягән машина кәрван булып юлга чыкты. Уланнарның кычкыруы һәм машина тулы кыз балалары арасында мөхәндис Вахид бәхетле хәлдә өенә кайтып җитте. Акшам ашы хәзер иде. Әмма мөхәндис "Мин бүген чәй эчмәдем, чәй эчмәенчә ашый алмыйм" дип әйтүгә кайнаган самавар килде. Мөхәндис чәй эчә башлагач, Хәдичә ханым да "Мин дә эчәр идем, шул татлы хәнәләрнең чәе күңелемә һич тә хуш килмәде" диде. Ире белән хатын ашка чаклы 3-4 чынаяк чәй эчеп, ләззәт алгач, ризыкка кул суздылар. Аша арасында Хәдичә ханым Җәһидәдән ничек итеп балалар караганы турында сораштырды. Җаваплардан канәгать булганы турында әйтеп, менә шулай, өлкәннәр кешеләргә үз тәҗрибәләреннән чыгып, фидакарлык кылсалар, эшләр излексез яхшыга таба китәчәк. Фәкать гаилә тәртибен беренче булып үзеңә бозмаска, аннан соң инде башкаларга да буздырмаска тырышу шарттыр. Мөхәндис Вахид бәй, кызым Җәһидә, безнең гаиләдә балаларның туган көнен котлап бер бәйрәм ясау гадәте бар. Синең туган көнеңә байтак вакыт бар әле, шуңа күрә гаиләң белән кавышкан, гаиләңнең дә синең белән табышкан көне буларак карар кылдык та, гадәтебезчә гаилә әгъзалары һәммәбез бәхетле яшәвеңне теләп, истәлек буларак берәр кечкенә һәдия хәзерләдек. Менә минем сиңа бүләгем. Рәхәтләнеп, тагып, киеп йөр һәм бәхетле бул, кызым, дип, тартмасы белән алмаз ташлы пар алка белән йөзек бирде. Җәһидә кызарып чыкты. Бүләкләрне алды. Ул сабыйларча шат иде. Хәдичә ханым, алкаларыңны так, кызым, диде. Җәһидә алкаларын такты. Йөзеген бармагына киеп куйды. Тәшәккүр, рәхмәт, атам. Сез мине бик узындырасыз, диде. Атасының кул аркасын үпте. Хәдичә ханым бу арада Җәһидәнең кулына беләзекле алтын сәгать тагып куйды. Бусы минем бүләгем, диде. Җәһидә хәйран калып, Хәдичә ханымның кулын үпте. Ул урынына утыргач, "Сөем, апа, менә минем хәдиям", дип бер букча сузды. Ачтылар. Анда ефәктән японча тегелгән бер кимоно иде. Аны күргәч Җәһидә "Нинди гүзәл, нинди гүзәл" дип
Сөемне үпте. Гөлшәшек бизәнү әйберләре бүләк итте. Тимер, бер кул сумкасы, төпчек туганы батыр да, бер тартма иннек кіршән бирде. Җаһидә буларны күреп шаккатты, сөенде. Тугандарын айрым-айрым үбеп чыкты. Аларны кочаклап сөйде. Аның күзеннән яшь агайды. Күз яшьләре аша ул бәхетле елмая иде. Тормышымда күрмәгән бәйрәмне, тутам, сез күрсәттегез. Белсәгез икән, мин сезгә ничек рәхмәтле икәнемне, бурычымны ничек итеп кайтарырмын. Хәдичә ханым, биредә бурыч фәлән юк. Барча балаларыбызга да шулай эшлибез. Бу гаиләнең баласы булганыңа күрә, сине дә шулай бүләкләдек. Бу синең хакың. Бу хәдияләрне синең үз кардәшләрең, үз теләкләренә күрә үз акчаларына сатып алды. Вакыты җиткәч, син дә аларга бүләк алырсың, диде. Җаһидә кыенсынып калды. Минем акчам юк шул, диде. Сөем, дәфтәрең бар бит, шуңа алырсың. Безнең барыбызның да дәфтәребез бар. Җаһидә, минем дәфтәрем юк шул, шикәрем, диде. Хәдичә ханым, нигә булмасын? Син дә атаңның баласы түгелме? Бар, синең дә әманәт сандыгы дигән дәфтәрең бар. Әмма синең әле оннан файдаланганың гына юк, диде. Җаһидә, ул ни нәрсә, дип сорады. Мөхәндис, без һәр баланың исеменә һәр ай сайын әманәт сандыгына бераз акча салабыз. Ул дәфтәр аналарында саклана. Балалар шул акчадан үзләренә вак-төяк ихтияҗларына акча алалар. Кызым, синең дә шундый дәфтәрең бар. Бары тик син бүгенгә чаклы еракта торганыңа күрә бу акчаларны алып файдалана алмадың. Моннан соң теләгәнеңчә файдалана аласың, диде. Угылына иелеп өстәл тартмасыннан акча букчасын алып килергә кушты. Тимер букчаны алып килде. Мөхәндис букчадан бер саклык кенәгәсе тартып чыгарды да Җаһидәгә сузды. Кенәгәне ачкач, беренче битендә Җаһидәнең 3-4 яшьлек вакытындагы фоторәсеме килеп чыкты. Ул шаккатты. Рәсем артына язылган вакытны карады да, «Димәк, шул көннәрдән бирле син мине онытмадың, атам», диде. Хәдичә ханым, ата-ана баласын онытырмы? Җаһидә дәфтәрне актара башлады. Һәр битнең артына йомгак саннары язылып куелган иде. Бу саннар алга таба арта барган. Саннар 100-гә җиткән, 100-ләр 1000 булган. Узган елның нәтиҗәсенә бакса, берничә 1000 лира акча тупланган иде. Җаһидә атасына, «Бу минем акчаммы? Булар кайдан шулай җыелган? Әтием, минем акча салганым юк», диде. Хәдичә ханым, «Бу балаларга кайдан килсә, сиңа да шуннан, атаңнан». Ләкин булар кайбер шартлар белән салынган. Балалар балиглыкка ирешкәнче атасының имзасыннан башка бу акчаны ала алмый. Синеке дә шулай салынган. Әмма син хәзер балиглыкта, теләгән вакытыңда син теләгән кадәр акча ала аласың. Җаһидә дәфтәрне атасына бирде. Мөхәндис, теләсәң синдә калсын, кызым. Бәлки ихтияҗың килеп чыгар, диде. Бәйрәм бүләкләре, сөйләшүләр белән көн узды. Ятар вакыт җитте, һәр кем үз бүлмәсенә кирип китте. Җаһидә мадам Марикага бөтен бүләкләрен күрсәтте, ниләр булганын сөйләп бирде. Бүлмәсенә кирип китте. Урынга ятканда саклык кенәгәсен ачып, тикшерә башлады. Кенәгә
анасы белән атасының аерылышырга йөргән вакытларында ачылган булырга тиеш. Шул вакыттан бирле һәр ай сайын аз гына күләмдә акча салына барган. Фақат алга таба гына сумма арта барган. Кайчакларда елына берничә 100 лира җыелган. Җаһидә хатларда атасының акча салмаячакмын дигәнен хәтерләде. Димәк ки, атасы аның укуы, тәрбиясе өчен анасына акча җибәрмәсә дә, банкага сала барган. Шул сәбәпле шул кадәр акча тупланган. Димәк, атасы һәр вакыт аның турында уйлаган. Бу хакыйкать аңа бер горурлык, куаныч бирә иде. Шулай куанычлы хәлдә ул йокыга талды. Иртәнге ашны ашап бетерер-бетермәс, мөхәндис Вахид Җаһидәне бер читкә дәшеп, «Кызым, синең кием-күлмәк мәсьәләсе ни хәлдә? Нинди мохтаҗлыгың бар? Вакытыбыз бар, моның белән мәшгуль булырбыз. Уйлап кара әле, сиңа ниләр кирәк?» Җаһидә: «Атам, үземә күрә бөтен нәрсәм дә бар кебек. Кирәге чыкканда анам ала иде, ләкин артык нәрсәм юк», диде. Мөхәндис: «Җәйге өс киемең, манто-фәләнең бармы?» дип сорады. Җаһидә: «Бер дими сезоным бар. Аны һәр сезонда киеп йөрим. Ул миңа ара-тирә хезмәт итә». Мөхәндис Хәдичә ханымга ымкакты. Хатыны килгәч, Җаһидәнең күлмәге, эчке киемнәре хакында сөйләшегез әле. Сез хатыннар Җаһидәгә ниләр кирәклеген яхшырак аңлыйсыз, диде. Хәдичә ханым: «Билгеле инде. Бу өстеңдәге киемнәр мәктәп укучысы өчен ярый торгандыр. Бүгеннән соң Җаһидәгә башка төрле күлмәкләр кирәк булачак. Ел фасылы сайын кия торган пәлтәләр, мех якалы кышлык манто, һәр фасыл кешелеккә кия торган киемнәр, эчке күлмәкләр. Шулай түгелме?» Җаһидә: «Мине баштан аяк яңадан киендермәк буласызмыни? Аннан соң мине беркем дә танымас бит», диде. Хәдичә ханым: «Әлбәттә шулай итәчәкбез. Синнән кечкенә туганнарыңның бөтен нәрсәләре бар. Синең үги кыз шикелле ятим калуыңны атаң да теләми, мин дә аңа риза булмам. Бөтен нәрсәне алачакбыз», диде. Мөхәндис бу эшне озакка сузмаенча бүген үк Истанбулга китәрсез дә хәл итәрсез, диде. «Мин хатыннар белән әйбер алуны сөймим. Аннан соң хатыннар ирләре белән кибеткә керсә, сатучылар артык бәя сорый. Шулар өстенә без ирләрнең мондый эшләргә эчебез пуша башлый. Сез икегез барыгыз. Төсләрне, килешләрен сайлаганда Җаһидә теләгәнчә эшләсәгез, сыйфатын, бәһасын сит карарсың. Иске әйберләр алмаска тырышыгыз». Хәдичә ханым: «Ярар алайса, без хәзер үк китик. Син балалар белән өйдә калырсың. Яныңда бераз акчаң бармы?» диде. Мөхәндис: «Бар, әзерләнә торыгыз, хәзер бирәм». Хәдичә ханым балаларга: «Без апагыз белән Истанбулга китәбез. Сез атагыз белән каласыз, өйне яхшы багыгыз», диде. Кызлар бер-берсен бүлдерә, «Әни, мине дә алып бар, мин дә Истанбулга барам, мине дә ал», диештеләр. «Син теге көнне бардың», дип сатулаша башладылар. Хәдичә ханым: «Атагызны ялгыз калдырачаксызмыни? Атагызны кем карар? Аны сөймисезме әллә?» диде. Кызлар шым булды. Җаһидә Хәдичә ханымның бу хәлдән ничек чыгачагын күзәтеп тора иде. «Ярый, берегезне алам, берегез өйдә олы кыз булып калачак. Атагыз янына куна килсә, кем табын әзерләячәк? Туганнарыгызны кем карар? Җәгез, шубага салыгыз. Ләкин кемгә Истанбул чыга, башкаларыгыз тавыш чыгармый. Разыймысыз?» Кызлар эштән генә: «Ах, миңа чыкса», дип дуга укый башладылар. Хәдичә ханым: «Жирәбә чыкканыгыз Истанбулга башлагыз», диде. Кызлар шубага тота башлады.
Истанбул гүл чәчәккә чыкты. Хәдичә ханым, "Сөем, кара, шубага синең олы кыз икәнлегеңне раслады. Атаңны яхшы кара", диде дә, җәһәт кенә җыенып көймәгә йөгерделәр. Көймәгә утыргач, Хәдичә ханым Җаһидәне салонга алып керде. Кахвачыга бер чынаяк кахва китерергә кушты, кесәсеннән бер кагаз чыгарды да, "Хәзер үк ниләр алачагыбызны язып куйык. Әйдә, сөйлә", диде. Җаһидә: "Тутам, валлаһи, мин белмимен, бөтен нәрсәм бар кебек", диде. Хәдичә ханым: "Ярый, әни телисең", диде. Җаһидә: "Көзлек бер пәлтә булса инде". Хәдичә ханым: "Ярый, яздым, аннан соң", диде. Җаһидә: "Белмим", ди. Хәдичә ханым: "Нигә белмисең", ди. "Демисезонлык бер манто". Җаһидә: "Бар, тутам". Хәдичә ханым: "Кайчан тегелгән ул, кызым", дип төпченде. Җаһидә: "2 ел әүвәл, әле тузмаган", диде. Хәдичә ханым: "Анысын яңгырлы көнне киярсең. Кунакка фәләнгә кияргә бер яхшы пәлтә кирәк булыр. Кышкы киемең бармы?" Җаһидә: "Минем бер вакытта да кышлык өчен аерым мантом булмады", диде. "Суык көннәрдә эштән свитер кия идем". Хәдичә ханым: "Мөхәндис Вахитның кызына бу килешмәс, кызым. Кышлык пәлтә алырбыз. Ничә матур күлмәгең бар? Ничә дәнә эчке күлмәгең?" Җаһидә: "2-3 кат бардыр", диде. Хәдичә ханым: Ярый. Минемчә, барысын да яңа баштан алырга кирәк. Аннан соң елдан елга яңарту уңайрак булыр", диде. Хәдичә ханым Галатадагы әйберләр ала торган кибеткә кермичә, машина яллап Җаһидәне туп-туры Солтан хамамы янындагы элеккеге кәрвансарайга урнашкан конторага алып китте. Мөдир бүлмәсенә керделәр. Хәдичә ханым мөдиргә: "Кызыбыз өчен бераз күлмәклек кирәк иде, безгә яңа өлгеләрне күрсәтсәгез иде, Җәләл бәй", диде. Мөдир Җәләл бәй кахва белән чәй китерергә кушты, мөхәндиснең хәлен сораштырды да, күлмәклек, мантолы кумаш үрнәкләрен китертте. Хәдичә ханым Җаһидәгә: "Шулардан сайла", диде. Җаһидә Гөлчәчәк белән бергәләшеп, "Бусы яхшы, бусы да гүзәл, бу да матур", дип, һич берсенә туктый алмадылар. Хәдичә ханым мөдиргә: "Кызыбызга иң әүвәл демисезонлык пәлтә кирәк. Аннан соң кыш кия торган манто, ләкин беренче сыйфатлы кумашлардан булсын", диде. Мөдир өлгеләрне алды, берничәсен айырып куйды, Җаһидә сайлаган бер үрнәкне күрсәтеп: "Бусы бик арзан малдар, сезгә ярамас, менә шушылардан ышатып сайлагыз", диде. Берничәсен җәеп салды. Хәдичә ханым да сайлашырга килеп катнашты. Берсенең төсен ышатмады, икенчесе бик юкка булды, берсен затсызга чыгарды. Мәң мәшәккать белән 2 мантолык һәм берничә яхшы күлмәклек кумаш сайлап алдылар. Хисапны өзеп кайтып киткәндә, бер кибеткә кереп астарлыклар алдылар. Бу эшләрдән соң эчке күлмәкләр сата торган зур гына бер кибеткә керделәр. Хәдичә ханым 6 кат эчке күлмәк китерергә кушты. Аннан соң ыек кибетенә кереп 6 пар ыек алдылар. Аяк киеме сата торган кибеткә керделәр дә 2 пар туфлә китерергә куштылар. Тамаклары ачты. Бер шашлыкчыга кереп, тамак туйдырдылар. Соңыннан Бәйугылы тарафына чыктылар. Җаһидәнең мантолыгын, пәлтәлеген тегүче устага бирделәр. Аннан соң яңгырлык ябынча плащ та табып алдылар. Каплар күбәйде, күтәреп йөри алмаслык хәлгә килде. Арып беттеләр. Бер татлы ханәгә керделәр. Хәдичә ханым кагазына бакты. Бөтен нәрсәләр алынган кебек. Җаһидәдән: "Берәр нәрсә алырга онытмадык микән?" дип сорады. Җаһидә: "Барысын да алып бетердек", диде. Берничә чынаяк чәй эчкәннән соң Хәдичә ханым: "Җаһидә, әниеңне күрмәгәнеңә күпме булды? Атаңны тапканыңнан аның хәбәре бармы?" "Юктыр, шулаймы?"
Анаңны бер күрсәң начар булмас иде. Ул сине югалтмасын. Җаһидә борчулы уйга калды. Мин анам белән ничек сөйләшәчәгемне белмим, тутам. Һәм куркамын. Хәдичә ханым: Шулайын шулай, әмма аны борчуга салу дөрес булмас. Һич булмаса, бер битлек хат яз. Җаһидә: Мин сау сәламәт килеш ял итәмен, 1-2 көннән соң сине күрергә кайтачакмын дип хат язды. Көймәгә такси белән килеп җиттеләр. Җаһидә әйберләр алу сөенеченнән төннең яртысына кадәр йоклый алмады. Бары тик таң алдыннан гына йокыга китте. Гаяз Исхакый. Татар кызы. Иртән чәй эчеп бик тиз урыннарыннан тордылар. Кулына гәзит тоткан килеш, мөхәндис кече угылы белән өстәл янында ялгыз калды. Хәдичә ханым кызларны аш пешерә торган бүлмәгә алып чыкты. Җаһидәгә алъяпкыч бирделәр. Җаһидә киң бүлмәгә кергәч, манзараны күреп хайран калды. Зур-зур ит кисәкләре, табаклар тулы помидор, баклажаннар, тау кебек илеп торган бәрәңге кешеле. Зур табакларда дөге, берничә тәлинкәдә атланмай, төрле-төрле җиләк җимеш. Әйтерсең лә бер яу гаскәренә ашарга хәзерлиләр. Җаһидә: Субханалла, тутам, буларның барысын да пешерәчәкмесез? Кунаклар күп киләчәкмени? Диде. Хәдичә ханым: Киләчәк без дип 2 гаилә телеграмма суккан, бүген иртән китерделәр. Шуңа күрә вакытым аз калды. Бала чагалары белән тагын чама белән 10лап кунак киләчәк. Үзебез 7 кеше. Бәлки тагын берәр кунак килә калса, 20 кеше була дигән сүз. Безнекеләр ашарга ярата, табын мул булсын. Һәр нәрсәне пычмактагы ашамлыклар кибетеннән 100-150 граммлап алырга күнеккән. 250 грамм ит белән 2 көнлек ризыкны бер юлы пешерә торган анасының аш бүлмәсе белән мондагы аш бүлмәсе арасындагы аерма Җаһидәне хайран калдырды. Хәдичә ханым кызларның берсенә бәрәңге әрчергә, яшелчәләрне чистартырга кушып, икенче кызына дөге араларга боерды. Җаһидәгә дә зур гына кисәк куй ите турарга бирде. Буларны чыпчык башы чаклы итеп тура, зур сөякләрен айырып куй, вакларын шул килеш калдыр. Менә була итеп, диде. Җаһидә: Бу урманда учакта пешерә торган шашлык булачакмы? Юк, пылау өчен. Пылау булмаса, шул кадәр кунакларның тамагын туйдыру кыен булачак. Безнең Казан пылауы итле, кишерле була, күрәсеңме? Итнең майсыз кисәкләрен тимергә бирде. Аңа да буларны ит тарткычтан чыгар, туралган булсын, диде. Үзе 2 капчыктан берәр микъдар 2 төрле он алып, шуларны сөт, катык, йомырка катнаштырып булгата башлады. Зур гына бер төпсәгә куйды. Киң такта алып, кашык белән бутап, сыра чүпрәсе кушты. Яхшылап изгәннән соң, кояш нурлары төшә торган җылы урынга куйды. Хәдичә ханым бер очтан кызларының яхшы, чиста эшләгәннәренә диккать итә иде. Бәрәңгедә бызык урын калдырма, дөге арасында таш калмасын кебек әмерләр бирә торды. Җаһидә: Ит кисәкләрең бик вак булмасын? Менә шулай яхшы. Итнең яхшы кисәкләрен генә тура. Хезмәтче хатын табак савыт юа, су җылыта, ашхана, фабрика кебек эшли иде. Хәдичә ханым 3нче бер капчыктан ап-ак он алды, бер йомырка сытты, камыр итеп булгата башлады. Җаһидә: Бу ни була, тутам, диде.
Шулпага біраз пилмән салачакбыз. Пилмән пішерәбіз диде. Җаһидәнең инде пилмән ашап караганы бар, ул аның тәмен белә, әмма ничек пешерелгәнен белмейде. Диккат белән Хәдичә ханым эшләгәнне карап торды. Хәдичә ханым ит турап куйган улына: "Хәзер, угылым, синең эшең беткән булса, атаңнан сәгать ничә икәнне сора да, вакыты килеп җиткәч, пристаньга төш. Ярдәмгә Фатиха ханымны чакырган идем. Өебезне бәлки таба алмас", диде. Фатиха ханым килсә, җиңелрәк булыр. Ул аш-суга бик оста. Ватанында бер бай гаиләнең кызы, икенче байның килене иде. Әмма биредә бөтен байлыкларын югалтып бетерделәр. Хәзер бик кысан яшиләр. Ярым ярдәмче, ярым кунак буларак гел аны чакырабыз. Кичтән әйткән булсак, иртәнге кимә белән килгән булыр иде дә, без телефон шылтыраткан вакытта сәгать 8-нче ярты иде. Белмим инде кайсы кимә белән килеп җитәр, диде. Эшен бетергән Җаһидәгә: "Хәзер син шул сөякләрне салкын су белән ю, каны калмасын. Аннан соң менә шушы казанга су сал да утка куй. Чама белән тоз сал", диде. Җаһидә суны утка утыртырга маташканда: "Бу кадәр суда ни пешәчәк?" дип сорады. "Шулпа дидем түгелме? Ит шулпасы. Кайный кими ул. Аннан соң онытма, 20 кеше булачакбыз. Берәр савыттан да 20 савыт. Безнекеләр пилмән ярата. Кайсылары 2 савыт ашап бетерә. Хисап 30 була түгелме? Бездә күп булса бәрәкәт диләр." Күп ни дигән сүз беләсеңме? Чак дигән сүз. Хәзер син, Җаһидә, дигене ташлардан чистартырга ярдәм ит. Хезмәтче ханымга син суган әрші, диде. Үзе камыр басуын дәвам итте. Җаһидәгә: "Күрәсеңме? Бу камыр сузылмый. Йомшак түгел бу камыр. Пилмән өчен камыр сузылмалы булырга тиеш. Юкса ул эчендәге итне тотып тора алмас, тишелер. Аннан соң бер нигә дә ярамас", диде. Озак кына камыр басканнан соң, Хәдичә ханым уклау алды, камыр җыя башлады. Шул кадәр тиз, шул кадәр оста эшләйде, Җаһидә түзеп тора алмады. "Тутам, сез камырны шул кадәр оста җыясыз, гүя моның остасы буларак, еллар буе шулай эшләгәнсез." Хәдичә ханым: "Бездә һәр кыз ризык әзерләп белергә тиеш, бигрәк тә камыр ашларын. Мин буларны бик яшьли өйрәндем. Атаң белән никахлашканыбызга 16 ел тула. Бу 16 елда бер шәһәрдә 2 елдан артык яши алмадык. Атаңны беләсең, анда күпер, монда туннель сала. Әмма ул вакытларда мин мөгаллимә булып эшлидем. Эшемне ташларга теләмәдем. Бер елда бер төбәкнең мәктәбе булса, икенче елда башка бер төбәкнең һөнәр мәктәбендә. Соңгы елларда бер вилаят лицейында эшләдем. Нинди генә фән укытмадым мин. Мин математик идем. Мәктәпкә киләм. Зинһар, Хәдичә ханым, тарих, җәгърафия мөгаллимнәребез килмәде. Уку елының яртысы узып бара. Зинһар, шул дәресләрендә сез алмассыз микән, диләр. Алам. Берничә айдан соң бер мөгаллим китеп бара. Зинһар, Хәдичә ханым, санитария дәресендә укытырга алыгыз инде, диләр. Алам. Нишләмәк кирәк. Анадолуда 12 ел мөгаллимлек кылдым. Бер җирдә дә белгечләре тулы мәктәпне очратмадым. Хәтта бер ел дәвамында французча укытырга да мәҗбүр булдым. Җаһидә: "Һәр яшәгән урыныгызда ничек итеп шулай мөгаллимлек кылдыгыз?" дип сорады. Хәдичә ханым: "Булдыра алганча укыттым инде. Ул вакытларда Истанбул балалары Анадолуга бик китмиләр иде. Шуңа күрә Анадолуның бөтен вилаятләре, бистәләре, ярым йорты белгечләр яки булыр-булмас җирле мөгаллимнәр тарафыннан идарә ителә иде. Узак еллар укытырга дип берәр мөгаллим килдеме, аны 4 кул белән каршылыйлар иде. Әмма мин атаңа,
ул исә эшенә бәйле булганга күрә, атаңның эшенә якын башка яңа берәр бистәгә укытырга күчә тора идем. Яна башка бер мәктәптә мөгаллим булып эшли идем. Мәктәп татилгә чыктымы, атаңның эш урынына китеп, татилне анда уздыра идем. Беренче елларда авылларда кала торган идем. Әмма нинди генә михнәтләр чикмәдек. Авыл дигәннәре сезнең мәктәптәге җәгърафия дәресләрендә укый торган, сез күргән рәсемнәрдәге кебек матур авыллар түгел. Чын мәгънәсе белән хәрабә хәлендәге авыллар иде. Пычраклык, кандаланың хисабы юк. Килеп керүгә үк өйне чистартып чыгарам, бар җирен юам, кандалаларны себереп түгәм. Бераз тынычлап, рәхәтләнеп калган кебек булам. Озакта узмый, анда бит, монда бит. Яңадан чистарта башлыймын. Тагын бит үрчи. Күршеләрем кердеме, һичшиксез бит калдырып чыгып китә. Күршене өйгә кертмәү килешми. Беренче угылым 2 яшендә иде, үсеп килә торган чагы, сөйләшә дә башлаган иде. Күрше балаларыннан тиф яктырды. 2 атна эчендә күз алдымда балавыз кебек сызды китте. Бу авыр югалту миңа бик нык тәэсир итте. Каты авырый башладым. Атаң да бик авыр хәсрәт эчендә иде. Көндезен эшкә китә, кайчак ашарга кайта, кайчакларда кайтмый да кала. Шуңа күрә мин япа-ялгыз кала торган идем. Ул вакытта рәхмәтле анам сау сәламәт иде әле. Иске шәһәрдә яши иде. Атаң иске шәһәргә анаң янына кайт, бераз ял ит, шулай итеп баланы да онытырсың, күңелең бераз тынычланыр дип иске шәһәргә китүемне теләде. Мин дә һәр мизгелдә угылымны искә төшереп торучы өйдә нигә яшим дип уйладым. Әмма күңелемнән ирем нишләр? Ул көне буе эшләп, арып кайта, өйгә кайткач, аны кем каршылар? Ул ничек ял итәр дидем. Аннан соң анам да мине ачуланып каршылаячак иде. Иреңне ташлап, рәхәтләнеп ял итәргә кайттыңмыни? Сиңа авыр булганны аңа авыр түгелмени дип әйтәчәк иде. Һичшиксез шулай диячәк иде. Бер көнне атаң бик үҗәт рәвештә ябыктың, солдың, бәлки авыл һавасы сиңа ярамый торгандыр. Бар, кит инде дип кыстады. Бераздан соң мин сине үзем барып алырмын диде. Шуннан соң мин разый булдым. Ул мине бистәдәге станцияга хәтле озата барачак иде. Бер авыл агае ат җигеп килде. Әйберләремне җыйдым. Әмма авылдан китәргә һич күңелем тартмый иде. Сүз арасында Хәдичә ханым җәелгән камырны бүлгәли башлады. Кызлар да пилмән ясарга дип аның янына җыелды. Юлга чыктык. Бистәгә килеп җиттек. Анда юл салучыларның поезды тора иде. Мин шуңа утырырга тиеш тә 2 сәгатьтән соң төшеп, икенче поездга күчәргә тиеш идем. Атаң мине йөк вагонына урнаштырды. Тимерләр өстенә юрганымны җәеп, урын җайлады. Поездның кайчан китәсе билгеле түгел иде. Атаң эшем кала дип бик борчыла иде. Мин дә булмаса син кит, көтеп торма дидем. Китәргә булды. Олаучыны эзли башлады. Юата минем белән хушлашты. Шул мәлдә безнең поезд сигнал бирде. Кузгалып киткән кебек тартылды. Атаң да арбага утырыргамы, мине озата барыргамы дигәндә икеләнеп калды. Кинәттән поезд кузгалды. Башыма ирең белән кабат күрешә алмаячаксың дигән уй килде. Нәрсәм бар, нәрсәм юк дигәндәй барысын да алдым да вагоннан сикердем, йөгерә чаба арба янына килдем. Поезд инде китеп бара иде. Мин китмим, китмәячәкмен дип аның уенына сарылдым. Атагыз да син тилергәнсең ахры. Аның янына киткәннән ни зыян диде. Арбага утырып, кәефсез генә кайтып киттек. Иртәгесе көнне атаң бизгәк белән авырып өйгә кайтты.
Эшенә бара алмады, тәне кызышканнан кызыша барды, аңын жуйды. Шул кадәр курыктым ки, шул пычрак авылда ирсез дә калачакмын икән дип коттым очты. Йокым качты. Улымның үлемен дә оныттым. Бөтен куәтемне атагызны коткарып калырга сарыф иттем. Бер нинди дә даруым юк, доктор да юк. Белгәнемчә дәвалыйм. Излексез юкә чәчәге кайнатып торам, аны эчерәм. Инженерларны, осталарны дару эзләргә җибәрәм. 3 көн тырыша торгач, бистәдән кечкә бер доктор китерттек. Килде. Ничек дәвалаганымны сорады. Сөйләдем. Без дә шуннан артыгын эшли алмаган булыр идек. Яңа чыккан Америка даруы бар, әмма бездә инъекция да юк, даруы да юк диде. Хинин бирде. Киңәш иткән булды. Инде куркыныч үтеп киткән, кызышуы кими бара. Әгәр сез булмасагыз, шик юк ки, ул үлгән булыр иде диде. Димәк, күңелем шуны сизенгән. Атагыз әйбәтләнә башлады. Шул сөенеч белән угылымның үлем хәсрәте дә арткарак күчте. Шуннан соң атагыз бер чатыр сатып алды. Җәй артыннан җәйләрне шул чатырда уздырдык. Бу балаларымның һәрберсе төрле-төрле бистәләрдә туды. Халыклары төрле-төрле булган бистәләрдә. Җаһидәгә карап, Хәдичә ханым: "Тормыш кинода күрсәтелгән кебек матур, уңай түгел ул", диде. Ул арада аш бүлмәсенең ишегеннән Фатиха ханым белән Тимер килеп керде. "Әни, без кайттык", диде. Хәдичә ханым: "Бик яхшы булган. Фильмән инде бөрелеп бетте. Боерыгыз, Фатиха ханым, боерыгыз", диде. Фатиха ханым аш бүлмәсендәге кайнашка карап: "Сез ризыкларны инде хәзерләп тә бетергәнсез", диде. Хәдичә ханым: "Юк, Фатиха ханым, байтак эш бар әле", диде. Хезмәтче хатынга зур савыт белән кахва пешер, диде. Фатиха ханым белән хәл-әхвәл сораштылар. Җаһидә бу хикәя сөрешендә пилмән бирергә дә бераз өйрәнә башлады. Фатиха ханым: "Бу туташ кем, Хәдичә бикә", диде. Җаһидә туташ, бикә кәлимәләренең ни мәгънәдә икәнен аңламаганга күрә кызыксынып, Хәдичә ханымның җавабын көтә иде. Кызлар: "Бу безнең апабыз", диделәр. Хәдичә ханым: "Безнең олы кызыбыз Җаһидә бу. Интернатта укыды. Быел тәмамлады", диде дә Җаһидәгә, кызларга бакты. Бу тема күршегә сөйләнәчәк рәсми риваять булачак. Җаһидәгә Фатиха ханым ватаныбыз гадәтләрен һич онытмый. Бездә кияүдәге хатыннарга бикә диләр, бәйнең хатыны. Кызларга туташ дибез. Истанбулча кечкенә ханым мәгънәсендә. Фатиха ханым: "Алла кичерсен, машалла, атасына бик тә ошаган икән. Аталарына охшаган кызлар бәхетле була ул. Иншалла, туташ та бәхетле булыр", диде. Хәдичә ханым: "Сиддиқа, кахва булдымы? Шикәре таман гына булсын. Фатиха ханым, иртән ашадыңмы?" дип сорады. Фатиха ханым: Ашадым, шулай да берәр чокыр кахва булса начар булмас", диде. Хәдичә ханым кызларга чынаякларны китерергә кушты. Чынаякларга кахва куйдылар. Өлкәннәр аяк өстенә кахва эчте. Фатиха ханым Хәдичә ханым баскан камырны ачты. Бармагы белән төртеп карады. "Ничә йомырка сыттың, бикә?" диде. Хәдичә ханым "Алтыны" дигәч, "Катырак, сөтең бармы? Тагын бер йомырка сытарга кирәк булыр", диде. Пилмәннәрне күздән кичерде. Әче-төче кабынлыкларга бакты. "Пылау ничә сәгатьтә дәмләнеп бетәчәк?" дип сорады. Хәдичә ханым: "Кунаклар беренче яртыдагы кимә белән киләчәк. Табынны сәгать 1гә әзер итәрбез". Фатиха ханым: "Доктор килер булса,
эші түші қабымлықсыз болмас. Біраз салырға ярата. Бек яқшы адам yoqsa, Xuday аны кем etмәсін, bütün хаста яқташларына ярдәмгә ашқынып тора. Мұғалім Салих та башқалардан қалышмас. Пылау сағат 2 тулғанда берләшәк демәк. Хәдишә ханым, Фатиха ханым, сіз бу эшне яхшырак беләсез, диде. Кызларга, хәзер сез белмәгезгә керегез, юыныгыз, киенегез, мондагы эшегез бетте, киенеп алгач, табын хәзерләгез. Фатиха ханым Казан янында эшсез чалганнарны сөйми. Җаһидәгә, син иң яхшы күлмәгеңне ки, күлмәкләрегезнең якаларын үтүкләгез, мин дә бираздан килермен, диде. Җаһидә кайсы күлмәген кисен икән? Кызганыч ки, күлмәкләре әле тигелеп өлгермәгән. Җаһидәнең үз янындагы күлмәкләре бик яхшылардан түгел шул. Шулай да ул иеннән сумкасын алып килде. Юындылар, шәш тарадылар, күлмәкләрен кия башладылар. Бүлмәгә Хәдишә ханым килеп керде. Кызларны күздән кичерде дә канәгать калды. Җаһидәгә бакты. Башка җиңелчәрәк күлмәгең юкмы? Кичә белгән булсам, әзер күлмәк алган булыр идек. Бирегә киләле, дип, үзенең йокы бүлмәсенә алып китте. Гардеробны ачты. Теләгәнеңне кия аласың. Әмма сиңа таман булмас кебек. Торып тор. Килем булып төшкән чагымнан калган бер күлмәгем бар минем. Бәлки сиңа шул таман булыр. Ул кирпич төсендәге шишәкле бер күлмәк тартып чыгарды. Бу бәлки сиңа таман булыр. Ул чакларда мин бик шандыр идем. Таман булса үтүкләп киярсең, диде. Җаһидә күлмәкне киде. Көзгегә бакты. Хәдишә ханым, үзеңә таманлап теккән кебек. Синең күлмәкләрең рәешкә, ягъни кешелеккә кияргә ярамас, иртәгә тегүчегә барып, күлмәкләреңне үлчәтеп карарсың. Берәрсен алып кайтырга кирәк. Тагын түфләләреңне, ыякларыңны ки, бизәнгечләреңне так, хатыннар бар җирдә дә гайбәт сөйләргә ярата. Сине ышатсыннар, диде. Җаһидә декольтесен бераз тарайтты, җиңнәрен әзрәк кыскартты, якасын үтүкләде, мөкәммәл бер күлмәк килеп чыкты. Хәдишә ханым да шайканып чыкты, күлмәген алыштырды, чәчен тарады. Кил, Җаһидә, диде. Җаһидә якын килде, як-ягына каранып алды. Гүзәл булган, рәхәтләнеп ки, ул синеке булсын, диде. Чәчеңә бик туры килми килүен, берәр җаен табарбыз. Җаһидә, шулай, әлбәттә шулай. Башка чарак итеп тегәргә кирәк булыр. Бу фасонны мин дә бик ошатып бетермим. Хәдишә ханым ачылган хушбуй шешәсенә ымлап, бераз сип, ләкин артык булмасын, диде. Сием дә, Гөлчәчәк тә, әни, миңа да бераз сипче, диделәр. Әле сез ул яшькә җитмәгән. Апагыз кебек сез дә лицейны тәмамлагыз. Сезгә дә берәр шешә бирермен, диде. Җаһидә көзгегә бакты. Чәчәк кеби күлмәге, ялтырап торган алкалары, беләгендәге беләзекләре, алтын сәгате, бармакларындагы йөзекләре белән ул тәмам башка бер кызга әверелде. Үзен танымаган кебек булды. Хәдишә ханым киләсе хатыннарның берсе докторның хәләл җифетте. Бала-чагасы күп, әмма һәр хатын кебек җыен юк-барны сөйләргә ярата. Ихтимал, гайбәт сатар өчен синнән анаңа ни булды фәлән дип сораштырачак. Сак бул, Җаһидә. Мөгаллимнең хатыны гади генә бер хатын. Анадолуда яши-яши вакытыннан алда таушалып беткән. Иренә бик ачулы, үпкәчән, угылы турында дөньяның иң бик әдәме булачак дип уйлый. Яшьләр сезнең кебек уку яшендә генә, ләкин алар элекке ватаннарына баглы булганнарын онытмыйлар. Ирләрнең
атаң белән сөйләшүенә диккать ит. Бүтән акыл фикерләре шунда булыр. Монда 30 ел яшиләр инде. Әмма кунакханәдә яшәгән кебек яшиләр. Алар атаңның яшьлек дуслары, бер-берсен бик хөрмәт итәләр. Ихтимал, алар синең анаңны да танып белә торганнардыр. Алар белән әдәпле бул. Җаһидә, мин бу киемдә үземне уңайсыз хис итәм, тутам. Атама булай күренергә уялам мин, диде. Хәдичә ханым, бу күлмәкнең ни уңайсызлыгы бар? Син сөем кебек мәктәп формасы киеп йөрмәссең бит инде. Һәр дәврнең үз гадәте, үз модасы бар. Һәр дәвр үз модасын уйлап чыгара бара. Тормыш шуларга буйсыну дигән сүз. Шул шикләрнең ишендә булып, мөхитка буйсынмак лазымдыр. Әгәр син артыгы белән буянган, иреннәреңне бик нык кызарткан булсаң, син генә түгел, мин дә уялыр идем. Бүтән җирең җитеш. Әйдә, барыгыз, аска төшегез, табын хәзерләгез, мин дә хәзер киләм. Көлешә-көлешә, кышлар кебек ширкылдашып, кызлар табын әзерли башладылар. 20 кешелек озын өстәлгә тәлинкәлләр, пычаклар, чынаяклар тезелде. Хәдичә ханым төрле-төрле салатлар, кабымлыклар белән табын бизи. Чиләктәге бузлы суга утыртылган шәраб шешәләрен алып, ул ире утырачак җиргә өстәл астына урнаштырды. Тимер дә зур самавырны кайнату белән мәшгуль. Кунакларны каршыламак өчен кечкенә баласын ияртеп, аталары пристаньга төшеп киткән иде. Табын әзер булгач, кызлар да пристаньга төшәргә булдылар. Җаһидә яңа күлмәген, асыл ташларын тагып, пристаньга хәтле барып кайтуны бик шатланып кабул иткән иде дә, Хәдичә ханым, син аларны әлегә танымыйсың, сиңа артык илтифат итәрләр, син биредә каршыларсың, диде. Кызлар китте. Хәдичә ханым, кара Җаһидә, бирегә атаң утырачак, аның янына доктор. Бу тарафта мөгаллим Сәлих бәй. Башка тагын 1-2 кунакта килеп чыгуы ихтимал. Аларны дәрәҗәсенә күрә утыртырга кирәк булыр. Аларны син түгел, мин утыртырмын. Хатыннар үз чиратлары белән каршы тарафка утырыр. Соңра кунакларның балалары. Докторның кызы лицейда, мөгаллимнең улы университетта укый. Калганнары безнең балалар янына утырыр. Син докторның кызы, мөгаллимнең угылы белән мәшгуль булырсың. Әмма атаң белән олы кунакларның ашау-эчүләрендә кайгыртып торырсың. Берәр нәрсә җитешмиме, җитешәме, диккать итәрсең. Үзләре онытса, чынаякларына шәрабме, ни телиләр, шуны сал. Мин бүтән кунакларны карармын. Соңыннан чәй ясауда синең өскә төшәчәк. Әмма кыз кардәшләреңә дә ярдәм ит. Фатиха ханым да өстәл янына килде. Һәр нәрсәне күздән кичереп, Хәдичә бикә, бар нәрсәм өлгерде. Пылауны дәмләмәдем, хәзер дәмләячәкмен. Пилмәнне кунак килгәч салырбыз, яме, диде. Хәдичә ханым, шулай, Фатиха ханым, шулай, диде. Тышта тавышлар ишетелә башлады. Бер төркем кунак бакча капкасыннан эчкәре керде. Хәдичә ханым Җаһидәне ияртеп капкага таба китте. Боерыгыз, доктор бәй, боерыгыз, Әсмә ханым. Бу безнең олы кызыбыз Җаһидә. Боерың, Сәлих бәй, боерыгыз. Мәфтуха ханым, боерыгыз. Балалар, саумысыз? Сезне таныштырыймчы. Бу безнең олы кызыбыз Җаһидә. Җаһидә дә һәммәсенең кулын кысты. Доктор: "Машалла! Нинди зур кыз булгансың! Син үскән чакта дәвәниең миңа күрсәтмәгәнне күрсәткән иде. Алла рәхмәт әйләсен.
Шул кадәр дә кире хатын иде. 2 кат йон куфайка кидерә иде. Бала иссидән шигендер кебек була, ә ул һаман үзенекен итә торган иде. Хәзер дә сез 2 кат йон куфайка киясезме соң? Диде. Җаһидә кызарды. Юк, доктор бәй. Салих бәй, Истанбулда ул вакытларда гадәт шундый иде. Хәзер бала тәрбияләү үзгәрде. Бuyurыгыз, урыннарыгызга утырыгыз, диде. Утырдылар. Хәдичә ханым, доктор бәй, тәгамнан алда берәр чынаяк чәй эчәрсезме? Тәгамыбызда хәзер, диде. Доктор, Салих, син ни диярсең, диде. Валлахи, Хәдичә ханым, юлдан сусап килгәннән соң бер чынаяк чәй зарар итмәстер, диштеләр. Хәдичә ханым самавыр янындагы чәй тартмасыннан алып, кечкенә чәйнеккә бер артлы берәр кашык чәй салды. Җаһидәгә зур тартмадан 2 кашык, уртача тартмадан 1 кашык, бәләкәй тартмадан ярты кашык. Кунаклар килгәч, чәй катнашмасы һәр вакыт шушы микъдарда булар. Самавыр өстенә чәйникне куй, карап тор, чәйник кайнап чыкмасын дип иратып куйган иде. Чынаякларга чәй кыйдылар. Зур төпсә белән Җаһидә кунакларга чәй өләшеп чыкты. Кыстый башлады. Өлкәннәр бик теләп берәр чынаяк чәй ичте. Җаһидә чынаякларны 2нче тапкыр тутырырга теләгән иде, баш тарттылар. Хәдичә ханым өстәл астындагы чиләктән шәраб шешәләрен чыгарды. Ханымнарның кадәхләрен тутырып салды. Мөхәндис бер шешәне алды. Доктор, ризыктан алда берәрне атабызмы, диде. Доктор, кунак хуҗаның кылыдыр, теләгәнеңчә эшлә, диде. Мөгаллим Салих та баш тартмады. Фәкать Мөгаллим бәйнең угылына, докторның кызына, Җаһидәгә, балаларга шәраб салынмады. Җаһидә бер Хәдичә ханымга, бер атасына сораулы караш ташлады. Алар урынына доктор җавап бирде. Бу шушындагы кымыздан башка нәрсә түгел. Хәер, син кымызның ни икәнен белмисеңдер. Бик яхшы эчемлек. Шәрәфегезгә дип кадәхен күтәрде. Кабымлыкларны ашап бетерделәр, пилмән килде. Җаһидә ирләрне сыйлаудан туктамады. Я шулпа тәкъдим итә, я пылау, я чынаякларга эчемлек сала, хатыннарны да туктаусыз сыйлавында булды. Мәҗлес кыза башлады. Ирләр ватаннарындагы вакыйгаларны сөйләргә тотынды. Хатыннар балаларының ничек үскәннәре һәм төрекчәгә тәрҗемә ителгән китаплар хакында. Җаһидә кулыннан килгәнчә барысына да катнашырга тырышты. Хәдичә ханым аңа карашы белән ымлап ишарә итеп торды. Җаһидәне бу сөйләшүләргә катнаштырырга теләде. Атасы да: "Кызым, аны бир, моны бир" дип аңа йомыш куша торды. Һәм шул рәвешчә ул мәҗлисне алып баручы вазифасын гүя үз өстенә алды. Доктор шатлыгыннан үзлексез сөйли, темадан темага күчә. Сабый чагында үз илендә ничек итеп алма бакчаларын басканнарын, ничек итеп бер көн бакча иясе Шәриф бабайның үзен тотып шәрә калдырганын, ничек итеп шәрә килеш бакчалар артыннан инә кайтканлыгын, шундый кызык итеп сөйләде ки, барысы да егылганчы эшләре катып килделәр. Мөгаллим Салих бай һәр сүздән сабыйларча көлә. Кахвадан соң Хәдичә ханым йөреп керергә тәкъдим итте. Бөтен табынны хуҗабикә белән хезмәтче хатынга калдырып, наратлык сукмагына чыктылар. Хатыннар үзләре аерым төркем булды. Балалар Тимернең велосипеды янына тупланды. Сөем белән Гөлчәчәк яшьтәшләре белән аерым бер төркем булды. Ирләр салмак кына сөйләшә, алар артыннан китте.
Гаяз Исхақи. Татар кызы. Җаһидә мөгаллимнең угылы докторның кызы белән бергә иде. Әдәбияттан, фәлсәфәдән бәхәс ачтылар. Өчесе дә бу якларның элеккеге тормышларын бик аз белгәнгә күрә, бөек әдәбиятчылар кебек сөйләшә һәм үзләренең хаталы фикерләрендә каты тора иде. Бәхәс кыза барды. Диңгезгә чыгып торган бер аулак борын ярында ирләр туктады. Тирә-яктагы гүзәллекне күзәтә башладылар. Доктор, бак шушы диңгезгә. Каршыдагы атауның түбәсенә карагыз. Казанда Идел ярыннан күренеп торган Ислам тауына ошыймы? Вахит, карале, диде. Вахит, әлбәттә, бераз тырышсаң, ошый, диде. Мөгаллим Салих, юк, бу таш, Уфаның бик тауы башыннан караганда Дим елгасының Ак Иделгә кушылган җире кебек. Шул атауның киң болыны. Мин шунда куй көтүе йөргәнен күрәмен. Карашы, карагыз, нинди хуш ис килә. Бу да кылган кымыз үләненең исе түгелме? Доктор, әлбәттә, кымыз исе килә, диде. Әсмә ханым, минем кымыз исенә ул кадәр исем китми, әммә Казаныбызның кызыл алмасының исе бөтен дөньяда андый ис юктыр, диде. Икенче ханым, ул алманың тәме, аның таты. Нидән икән ул? Биредә шул кадәр күп җиләк җимеш бар, әммә тәме юк. Бездә туфрак бәрәкәтле. Мөхәндис Вахит, алмагынамысың, Әсмә ханым? Валлаһи, ул шалканы дисеңме? Аның нинди тәме, Без яшьтәшләр шалканурларга еракларга, күрше авылларга бара торган идек. Мәфтуха ханым, ватаныбызда яшелчә юк дәрәҗәсендә аз, әммә кыярыннан, кабагыннан бал тәмнәре килә. Көзен һәр өйдә пешкән кабак бәлешенең исе. Кышның салкын көннәрендә балан бәлеше. Нинди нигъмәтләр. Мөгаллим Салих, каш итләре, ниндиләре генә юк. Казлары, үрдәкләре. Бездә кар яугач, каз өмәсен бәйрәм итәләр иде. Бергәләшеп, каз йылкыйлар. Бөтен кызлар каз өмәсенә чакырыла. Баш аяк бәлеше пешерелә. Хәзер дә авызымнан сулар килә. Вахит, хәтерлимсең? Рамазан айында сәхәр өчен пешерелгән ан талканын мин аны биредә гомерем буе эзләдем. Таба алмадым. Адана шәһәрендә онын тапкан идем. Әммә тәме башка. Мәфтуха ханым, ул безнең илдәге акбал. Исегездәме? Юкә чәчәгенең балы нинди хуш исле. Яшьләр бу буынның ватан сагыну хисләренең ни кадәр тирән икәнен белгертүче хатирәләрен тыңлаганнан соң, картлар яңадан да сөйләшү темаларын әзерләп торганда, 3-4 ишәктән торган кәрванчык башында Тимер килде. Әти, без монда бераз сатулаштык. Сәгате 10 куруштан. Не әйтерсез, диде. Мөхәндис, сезнең барыгызны да алырмысың? Диде. Калганыбызга велосипед бар. Мөхәндис ишәкчегә 1 сәгать узса-узсын өйгә кадәр алып кайтырсың. Әйдәгез, балалар, диде.
Бу вакыйга фикер агышын туктатты. Доктор алдыннан татлы тәмле ризыгын тартып алган бала кебек аптырап, алга таба атлап китте. Кәрванчык тагын кузгалды. Җаһидә бу юлы атасына кушылды. Бераз йөргәннән соң Хәдичә ханым Җаһидәне чакырды. «Син нигә яшьтәшләреңнән аерылдың?» диде. Җаһидә: «Атам белән бәйләрнең сөйләшүләре кызыклырак, аларның сөйләшүе бик мәгънәле. Яшьтәшләрем нәкъ минем шикелле сөйләшә. Минем кебек уйлый, һичбер яңалык юк. Ни алардан миңа файда, ни миннән аларга. Бәйләрдән яңа нәрсәләр өйрәнәм. Нинди сөйкемле әдәмнәр, тәкәббер түгел, тәкәллифле түгел, самими рәвештә сөйләшәләр», диде. Хәдичә ханым елмайды. «Шулай, әммә Җаһидә, алар яшьләр, синең яшьтәшләрең. Син биредә яшәячәксең. Алар белән уртак тел табарга тырыш. Өлкәннәрнең акылларына, тәҗрибәләренә мәфтун буларак, яшьлегеңнең гүзәллеген, зарафатын курбан итмә». Җаһидә: «Ни зарафат, ни харарат, артык гади уйлар», диде. Хәдичә ханым: «Син мәгънәле сүзгә сусагансың. Сиңа өлкәннәрнең мәҗлесе ошый. Хәзергә шулай, теләгәнеңчә эшлә. Аннан соң син үй хуҗасы икәнеңне дә онытма. Кунакларны сөйләгәнең кебек берәр эш чыкмасын, әйдә», диде. Җаһидә бу вакыт эчендә никадәр мәгънәле сүзләрдән мәхрүм калдым дип хафаланып, атасының төркеменә килеп кушылды. Һәм җаен туры китереп, яла тарсына: «Доктор бәй, сез ватаныгызны шулкадәр сөясез, шулкадәр сагынасыз. Алайса, ни өчен кайтып китмәдегез, монда калдыгыз?» диде дә, әллә дөрес эшләмәдемме дигәндәй атасына карады. «Доктор, бик яхшы, кызым, бик яхшы сорау бирдең. Нәкъ Истанбулча сорау булды бу», диде. Кулы белән ул артта калганнарны чакырды. Тегеләре килеп җитте. Аларга да сорауны аңлатып бирде. Аннан соң алар бер җирдә туктадылар. «Хәзер кара, кызым. Бу сорау бары тик синең сорауың гына түгел. Биредәге яшь буынның, бөтен төрекләрнең дә сорауыдыр. Зур дәүләтләре булган хәлдә ни өчен безнең җирдә яшәп калганнар? Һәм кайберләренең әйтүенчә, безнең икмәгебезне ашап яталар, диләр. Хәзер тыңла. Безнең сезнеке кебек яшь булган дәүребез халкыбызның бөек уянышы дәүренә туры килде. Урыс-япон сугышы безнең Идел буенда яшәүчеләргә бер зилзилә кебек тәэсир итте. Һәркем йокысыннан уянды. Безгә дә японнар кебек куәтле булыр өчен Авропа мәдәниятын өйрәнергә кирәк дигән уй, хыял барлык акыллы башларга да бер юлы киреп урнашты. Моның өчен мөмкинлеге булган һәркем бала чагасын укырга бирде. Берничә ел эчендә меңнәрчә мәктәпләр ачылды. Меңнәрчә китап басылып чыкты. Тиешле дәрәҗәдә кадрлар хәзерләү көннең иң әһәмиятле мәсьәләсенә әверелде. Доктор, адвокат кебек мәмләкәтнең идарә эшләре илә мәшгуль булачак яшьләрне хәзерләү өчен Русия университетлары җитәрлек. Әмма культура таратучы шәхесләрне ашыгыч рәвештә өлгертерлек мәдрәсәләребез җитәрлек түгел иде. Аннан соң мәдәни эшләребез Азәрбайҗанга, Төркиягә, Төркстанга баглы иде. Безнең зиялыларыбыз башы белән түгел, йөрәге белән, күңеле белән өметләрен төрекләрнең бер бөтенлегенә баглыйдыр. Син Мөхәммәд Шәләбинең Мөхәммәдия атлы китабын укыдыңмы? Юк. Биредәге безнең балаларыбыз да укымады. Әмма без өчебез дә, безнең бөтен туганнарыбыз, бабаларыбыз, аналарыбыз бу китап өстенә никадәр күз яшы түктек.
Никадәр татлы мизгелләр уздырдык. Дәүләт идарәсендә утырганнар кушканга түгел, үз күңеле белән Ауропа ысулында укырга теләгән кешеләрне, ягъни булачак мөгаллимнәрне иске гадәт буенча Төркиядә укытырга җибәрәләр иде. Бу яшьләр Ауропа культурасын үзләштерү белән бергә төрек берлеген саклап калырга да тели иде. Моның өчен Төркиягә илебезнең һәр тарафыннан өметле яшьләр күндерелә иде. Буларның да күбесе Дарел-Мөгаллимингә керә, Дарел-Фөнун, тарих, әдәбият, илаһият бүлекләренә языла иде. Шулай итеп, даими буларак Төркиядә бары тик Идел, Уралдан гына да төрле мәктәпләрдә укыган берничә йөз укучы җыела иде. Буларның барысы да туган илебездән акча ала, мәктәбен бетергәч тә ватанына кайтып, мөгаллим, мөдәррис, мөхәррир булыр өчен хәзерләнә иделәр. Буларның беренче төркеме укуларын тәмамлап, мәмләкәткә кайтты, анда урын алды. Милләт өчен эш башладылар. Һәм 20 укучы студент кайтса, яңадан 40-ы китә иде. Безнең Идел, Уралдан чыкканнар артыннан Казагы, Кыргызы, Түркстаннан да китә тордылар. Һәммәсенең максаты биредә белем алып, мондагы культураны үзләштереп, ватанына кайтып, гомуми культура мәйданында яшьләргә белем бирү, тәрбия итү иде. Мин дә, атаң да, мөгаллим Салих та, безнең кебек йөзләрчә яшьләр дә шул фикер белән бирегә килдек. Чәч бөртегебез сайын алтын бирсәләр дә биредә калырга разый түгел идек. Барчабызны анда халыкка хезмәт көтә иде. Безнең биредә мөгаллим булып калуыбызны урманга утын алып бару дип аңлый идек. Мин фән факультетының соңгы курсында, атаң Риязияның ахыргы сыйныфында иде. Бүтән дөнья сугышы башланды. Безнең ил белән бәйләнеш киселде. Аннан килә торган акча да килүдән туктады. Юллар ябылды. Барыбыз да бичара хәлдә калдык. Акчасыз, ярдәмсез калган, дошман дәүләттән килгән бу берничә йөз студент ни кылачак иде? Полис безне урыс дип, урыс монахлары, урыс шымчылары белән бергә концентрацион лагерьларга япты. Кайберләре безне полис идарәсенә ябып шпион дип сорау алдылар. Кайбер мәктәпләрнең мөдирләре безнең мәктәбебездә Әхмәт угылы Мәхмәт, Хәсән угылы Хөсәйен, Али угылы Госман исемле кайбер урыслар белем ала дип полиска хәбәр бирде. Шәхсән мине дә, атаңны да полиска чакыртып, төрле мәсхәрәле рәвештә сораулардан соң күзәтү астына алдылар. Бер тарафтан акчасызлык, икенче тарафтан шулай хаксызга гаепләүләр астында елларча яшәү мөмкин түгел иде. Бүтән студентлар җыйналдык, киңәштек, төрек гаскәренә ирекле рәвештә язылырга карар бирдек. Бу Русиягә ишетелгән тәкъдирдә урыс хөкүмәте ватанда калган гаиләләребезне, туганнарыбызны кулга алачак иде. Белмәссең, никадәр зулым кылырлар. Гаиләләребезне таркатачаклар, карт аналарыбызны Себергә сөрәчәкләр иде. Ләкин башка чара юк, чыгар юлыбыз калмады. Үтенеч белән озын хат яздык. 40 студент Төрек учаклары оешмасының арадашчылыгы белән Әнвәр пашага мөрәҗәгать иттек. Ул да үтенечебезне укып, яугирләрен чакырган, полис идарәсенә бүтән Русияле төрки студентларның үз яклавында булганлыгын хәбәр иттергән. Безнең белем алуыбызны дәвам итеп, соңыннан мәмләкәтебезгә кайтып китүебезнең андагы халык өчен файдалы булганы кадәр, безнең өчен дә тагын да яраклы, тагын да файдалы булачагын сөйләгән. Мәктәпләрдә укуларын дәвам итсеннәр дигән. 1-2 көндә мәсьәләләре хәл ителәчәк дигән. Шуннан да мәсьәлә хәл ителде.
Һәр хәлдә ризык белән тәэмин итү җәһәтеннән булса кирәк, мине тиббиятның 3нче сыйныфына, атаңны мөхәндис мәктәбенә, байтагыбызны төрле хәрби сәнәгать мәктәпләренә урнаштырдылар. Мәктәпне бетереп, сугышның соңында дәүләт хезмәтенә кердек. Сугыш беткәч, өйләребезгә, ватаныбызга кайтырга тиеш идек. Сугыш бетте, әмма безнең максатлы рәвештә монда алган белемебез Русиядә ярамый дип игълан ителде. Бары тик безнең кебек Төркиядә белем алган зиялылар гына түгел, хәтта бөтен сугыш буена урыс фронтында сугышканнар да Русиядә атып үтерелде. Кайтып китәргә тагын мөмкинлегебез калмады. Кайбер кыю иптәшләребез, мин үзем дә фәкыйрь баласы, буш, байларга кагыла, минем аларга большевикларга каршы көрәшкәнем дә, алар алдында гаебем дә юк, кайтып китәм дип, ватанга киттеләр. Әмма кайтканнарның барысын да атып үтерделәр. Без ике ут арасында калдык. Кайберләребез Финляндия, Польша кебек Русиядән айрылган, элек Русиянең колонияләре булган мәмләкәтләргә китте. Мөгаллим, тәрбияче буларак тормышларын кордылар. Кайсылары Ирак көнчыгышка, хәтта Америкага кадәр китте. Без кая барыйк дип уйлап торганда, Авропа илләре басып алу сәясәте белән Төркиягә һөҗүм иттеләр. Балкан сугышы башланды. Моңа каршы истиклал, ягъни бәйсезлек сугышы башланды. Без дә ялгыз калган төрек ватанының бәйсезлеген яклау безнең дә милли вазифабыз дип Анадолуга чаптык. Истиклал сугышында башыннан ахырына чаклы юксыллык, мәҗбүрият кысаларында катнаштык. Халим, Фатих, Мустафа кебек байтак татарлар бу сугышларда шәһид китте. Байтагыбыз яраланды. Без бизгәк, тиф кебек хасталыклар йоктырдык. Шулай итеп, янә дә исәннәребез Төркиядә калдык. Безнең истиклал сугышында катнашкан якташларыбызның барысы да югары урыннарга менделәр. Без янә элеккеге кебек кайда авыр эш булса, шул эшкә атылдык. Истанбулның көяз ирләре, җегетләре барырга теләмәгән авыр эшләргә тәгаен ителә идек. Доктор, мөхәндис, мөгаллим, финанс эшчеләре буларак шушында калдык. Әмма хыялыбыз һәр вакыт үз ватаныбыз ягында иде. Ләкин андагы хәл һич тә яхшырмады, киресенчә начарая гына барды. Шуңа күрә яңадан яңа мөхаҗирләр килә башлады. Карыйбыз, яшь 30дан арткан. Тормыш узып бара. Гаилә корырга да сыңа калып барабыз. Ватаныбызга кайтып, анда халкыбызга хезмәт итү максатына һаман ирешә алмаганга, кайтып китү җаен көтә-көтә иләнешә башладык. Ләкин кайтып китү җае табылмады. Шушында өйләндек. Үз мәмләкәтебездәге тормышыбызның бозылган бер рәвеше кебек булса да, ватаныбызда яшәгән кебек үзебезчә яши алмасак та, яшәп ятабыз шунда. Маңгай тире белән казанган икмәгебезнең бәясен кайтарыр өчен мөмкин кадәреннән дә артыгы белән излексез тырышып эшлибез. Минем мондагы җирле доктор кәсептәшләрем авыруны бер караганы өчен 3 лира алганда, мин 1 лира алам. Көнен-төнен дип тормаенча, бушка булса да, шәһәрнең бер башыннан икенчесенә җәяү китәм. Атаңның мөхәндис аркадашлары көнгә
2-3 сәгать эшләгәндә, атаң 12 сәгать эшли. Мөгаллим Салих 20 еллык тәҗрибәле әдәбият мөгаллиме, Анадолуның иң ерак почмакларында төрек әдәбияты укыта. Финансистларыбыз, милекчеләребез үз ватаннарында булса бәһәссез мөгъҗизалар булдыра торган инсаннар урта мәктәп белеме алган кеше мәгъмурлар кебек мөгамәләгә дучар булалар һәм кечкенә бер ялгыш хата җибәрәләр икән, аларны урыннарыннан куалар. Мөгаллим Салих шунысын да әйтеп узарга кирәктер, безнекеләрнең телләре дә артык озын, тәнкыйть итмәгән һичберне калдырмыйлар, диде. Доктор, дөрес, әмма улар моны чын күңелдән борчылганлыктан, тереклекнең шәрәфенә җан атканнан ачынып эшли, шулай түгелме? Аларның тәнкыйте бер румлының, бер әрмәннең, бер яһүднең сиенә тәнкыйтьләве түгел, күз яшы белән чыккан әше ахсардыр. Дөресен сөйләүгә караганда монда ялагайлык алда йөри. Безнең тәнкыйть исә чын күңелдән, Төркиягә игелек теләгәнлектән эшләнә. Менә кызым, шул сәбәпләр аркасында ватаныбызга кайтып китмәдек. Җаһидә, гафу итегез, доктор бәй. Мин сезне гаепләү рәвешендә сорамаган идем. Ничек итеп ватаныгызга мәхәббәтегез була торып, сез биредә яшәп калганлыгыз турында гына беләсем килгән иде. Доктор, дөрес, ләкин син бары тик Истанбул мөхитенең баласы. Шулай да син башка. Бар яшьтәшләрең дә синең кебек уйламый, диде. Башка кунаклар да әңгәмәгә катнашты, сөйләшү озакка сузылды, вакыт уза торды, шәй вакыты, шул мөкатдәс шәй вакыты килеп җитте. Һәркем дә атауның һавасыннан бераз башы әйләнгән кебек бик тә канәгать иде. Җаһидә, мин ярамаган сүз әйттем ахрысы. Аларның ярасына саксыз кагылдым кебек, аларны рәнҗиттем шикелле дип борчылды. Ялгыз гына калгач, Хәдичә ханымга мин ахмак сүз сөйләмәдемме, тутам, диде. Хәдичә ханым: Юк, безнекеләрдә андый артык төчелек юк. Киресенчә, синнән бик канәгать калганнар. Туган ил мәсьәләсендә көннәр буе бәхәсләшелсә дә, артык кызып бозылышмыйлар. Күрерсең, доктор, синең белән дә тагын да самими булачак, диде. Җаһидә белән Сөем шәй куя башладылар. Җаһидә: Доктор бәй, сыекмы, куемы булсын, дип сорады. Доктор: Уртача булсын, кызым. Син хәзер бу тормыш эшенә керәсең. Монда синең өчен барысы да яңа, барысы да ят кебек күрелмиме? Диде. Җаһидә: Шулай, әмма миңа барысы да ошый, дип җавап бирде. Хатыннарның берсе: Жан тартмаса, кан тарта шул, диде. Сөем Җаһидәгә тәрҗемә итте. Җаһидә уйлап куйды. Дөрес бит, сүз белән аңлатылмаячак, күз белән күрмәячәк бер җеп берлә үземне шушы җәмгыятькә бәйле буларак хис итәмен. Гырыф-гадәтләрен яхшы белмим, ләкин биредә үскән, яшәгән җирем Истанбул мөхитеннән тагын да җылырак, самимият булганлыгын сизәм, дип уйлады. Мөгаллим Салих: Син, Җаһидә, французча беләсеңме, дип сорады. Җаһидә: Укыйм, диде. Мөгаллим Салих: Һәр хәлдә син француз әдәбиятын яхшы белә булырсың. Җаһидә: Үземә күрә, диде. Мөгаллим Салих: Франциядә соңгы елларда яңа бер әдәби агым барлыкка килде. Моның программасына күрә, башкаларның тормышын яхшы аңлар өчен әдипләр, мөхәррирләрнең шул мөхиттә яшәп каравы шарттыр, диләр.
Бу Авропалылар өчен яңа бер хакыйкать. Әмма шәрык әдәбияты моны әллә кайчан аңлаган дип санала. Гомумән алганда бу дөрес. Бер Америка миллионеры никадәр кыдырәтле булса да, Максим Горькийның бер романын да яза алмас иде. Безнең биредәге ирләрнең, хатыннарның барыбызның да җаны җәрәхәтле. Кайбер төрекләрнең уйлавынча, без тормышта артык акыллы да, хәйләкәр дә түгелбез. Әмма бик тә хисчән кешеләрбез. Бу хиссият бала чагабызның канына да күчә килә. Шуңа күрә без башкаларның хәсрәтенә дә самимилек белән хәсрәтләнәбез. Синең өчен менә булар яңалыктыр, кызым. Иске хәрефләр белән укый аласыңмы? Укыйм. Алайса, элекке төрек йорты журналларын укысың. Бигрәк тә дөнья сугышына кадәр булган нөсхәләрен. Алар сиңа төньяк төрекләренең теләкләрен, максатларын аңлатып бирер. Һәм алар сагышы бөтен мәгънәсе белән сиңа аңлашылыр. Атаңның китапханәсендә бар ул. Аннан соң син һичшиксез Казан әдәбиятын ука. Безнең дәрәҗәдә Казан җирле сөйләмендә аңларсың. Французчадан күчереп язылган биредәге әдәбият белән чагыштыр. Ул 100% миллидер. Җаһидә укый башлаячакмын, бик кызыксынам, диде. Салих: кызыксынуың яңа кинога карата булган кызыксыну кебек кысыр калмасын. Аны бер тәртипкә салырга кирәк. Көч түгәргә тырышырга кирәк. Хәдичә ханым Җаһидә әле кунак сифатыннан чыкмаган. Аңа артыгын йөкләмәгез, диде. Доктор: бу авыр йөк түгел. Яшьләр өчен уку һава кебек табигый бер ихтыяҗдыр. Алган белемеңне яхшы юлда сарыф итү үзеңә зур байлык казану булыр. Без яшь чагында илебездә кызыксынуыбызны төрек әдәбиятын өйрәнүгә сарыф итә идек. Йортыбызда Госманлы шүбәсен, бигрәк тә төрек әдәби телен өйрәндек. Безнең беребез дә илебездә чакта Госманлыча дәрес алган кешеләр түгел. Җаһидә дә бераз китап укыса, үзеннән үзе Казан шүбәсен белә башлар. Шул телдә сөйләшсәң, халыкларның күбесенә аңлашыла торган бер шүбәдер ул. Һәм дә бик бай шүбә. Булачак әдәбиятчы өчен белергә тиешле бер телдер. Утырыш бик озакка китте. Әйләнеп тулганны бери торгач, сүз яна ватанга кайтып җитте. Шәй янындагы әңгәмә дәвам иткәндә ханымнарның барысы да бикә булды. Җаһидә тулысы белән туташлашты. Сөйләшү теледә ярым йорты Казан чага күчте. Шәйдән соң һәркем үз эше белән мәшгуль булды. Яшьләр диңгезгә китте, ирләр йөрергә чыкты, хатыннар мөхаҗирләрнең бергә тупланып яшәүләре турында имеш-мимешләр сөйли башладылар. Атау кунакчыллыгы үз эзенә төште. Диңгездән кайткан вакытларында яшьләр бөтен бикәләрне аш бүлмәсендә күрделәр. Зур өстәл янында әчетелгән камырдан ниндидер ризык әзерлиләр иде. Җаһидә: бусы ни булачак, тутам, диде. Ханымнарның берсе: бу сумса, илебезнең иң мәшһүр ризыгы. Һичбер хөрмәтле кунакны сумса белән сыйламыйча җибәрмиләр. Һичбер туй, бәйрәм сумсасыз булмас, диде. Җаһидә: илегездә камыр ризыкларын бик күп ашылар икән, диде. Ханым: бик күп. Бездә яшелчә бик аз. Ризыкларыбызның күбесе ит белән камырдан ясала. Кышын һавалар бик суык булганга күрә, мишләр иртән иртүк ягыла. Миш дигәнем һәр өйдә мондагы фырынчы мише кадәр зур була. Шуннан файдаланып, иртәнге ашка кайнар камыр ризыгы пешерәләр. Кышын һәр көн
кайнар камыр ризыгы була. Җаһидә: "Хезлексез камыр ризыгы ашау симертмиме?" дип сорады. Ханым: "Юк, камыр ашлары бик күп төрле була", диде. Җаһидә ниндиләр дип кызыксынды. Ханым: "Куймак, төчегә куймак, әчегә куймак, карабыдай куймагы, белен, тары белене, карабыдай белене, сылы белене, борчак белене, пәрәмәч, төчегә пәрәмәч, ачы пәрәмәч, казан пәрәмәче, мишәр пәрәмәче, кыставый, төрле иремшекле май күмәче, карабыдай күмәче, быдай күмәче, сумса, ит сумсасы, ишәк сумсасы, как сумсасы, аларның исәбе хисабы юк инде. Аннан соң бәлешләр, фәләннәр китә." Җаһидә: "Минем бәлеш ашап караганым бар", диде. Ханым: "Син әле бер төрлесен генә ашагансыңдыр. Бәлешнең бик күп төрләре бар. Безнең ашларыбыз бик бай һәм һәр кайсы бик тә үзгәдер", диде. Акшам ашына атауда яшәгән якташларыннан акча эшләре хезмәткәре Хәмид бәй хатынын, балаларын ияртеп килеп керде. Мәҗлес зурайды. Табынга салкын тел, тозлы кыяр, салатлар килде. Заг итеп сөйләшсәләр дә, булардан берәү дә ялыкмады. Барысы да хатыннар пешергән, майда кыздырылган сумсага ябырылды. Кызган майда кабарып пешкән һәм ашыйсы килүне тагын да арттыра торган сумса иде бу. Хәдичә ханым: "Әллә нәрсә эшли алмадык инде", диде аклангандай. "Сумсаның бусы итле, бу сумса йомырка белән, бусы баллы булыр", диде. Җаһидә барсыннан да берәр дәнә алып ашады. Француз күмәченнән бәләкәйрәк булсалар да, мамык кеби йомшак булгангамы, һичбер авырлык тоймыйча, башкалар кеби 4-нчесен, 5-нчесен ашый башлады. Доктор ул арада як-ягына каранып алды. Хәдичә ханым: "Доктор бәй, чәй кирәкме?" диде. Бөтен ирләргә дә чәй бирелде. Соңрак хатыннар да чәй эчәргә теләк белдерделәр. Яшьләр дә чәй эчәргә килде. Чәй берсе артыннан икенчесе эчелә торды. Сумсалар җыештырылды, макталды, мәҗлес шулай дәвам итте. Доктор: "Хәзер сез яшьләр һөнәрегезне күрсәтегез. Вахит, синең гитараң бар бугай? Бар әле алып кил. Гармуның бармы?" диде. Акча эшләре хезмәткәре Хәмид: "Бездә бар иде, алып килмәдек шул. Әйдә улым, бар, алып кил әле." Мөгаллимнең угылы скрипкасы белән уртага чыкты. Кечкенә бер оркестр барлыкка килде. Яшьләр күмәк рәвештә Казан киен җырлый башладылар. Ханымнар да икенче җырга кушылды. Өченче җыр бик тә озын булды. Ирләр дә кушылды. Җаһидә бу җырларны белмәсә дә, аларга иярергә тырышты. Мәфтуха ханым шактый матур тавышы белән бер көй җырлады. Ирләр яшьлек җырыбыз дип Агыйдел буйларын җырладылар. Күмәк җырлау тора-бара төзекләнә, яраша барды. Озын җырларда, кыскалары да бер-бер артлы җырлана торды. Тик җырлардагы кайгылы аһәң тора-бара шатлыклы аһәңне басып китте. Җаһидәгә ни өчендер олуг бер кайгы аркасында мәҗлес йылый кебек тоелды. Берсе туган илкәемне җырлый башлады. Җаһидә сөемнән бу җырның мәгънәсен сорады. Елата торган хәсрәтле бу көйгә катнашмаган кеше булмады. Ирләр, хатыннар, яшьләр барысы да бер авыздан җырлый. Кайбер урыннарда тавышлары елагандагы кебек калтырый. Туган илкәем сүзен гел кабатлап торалар. Өлкәннәр
шын мәгънәсендә хисләнгән иде. Җаһидә атасына бакты. Аның ике күзеннән ике тамчы яшь әкрен генә ике яңагыннан аска таба тәгәр иде. Докторга карады. Ул да шул хәлдә иде. Мөгаллим Салихның йөзе дә күз яшына чыланган иде. Акча эшләре хезмәтчесе елап җибәрмәскә бар көче белән тырыша иде. Аның кирфекләре дә чылана башлады. Хатыннарга бакты. Барысы да йылы иде. Җаһидә яшьтәшләренә карый алмады. Бу вакыйга Җаһидәнең бәгырен бөтенләй астын өскә китереп ташлады. Шундый да күңелле шат мәҗлестә бу кадәр җитди инсаннарның елап утыруы һәм дә шул көй кебек озын ерак араларда калган туган ил өчен күз яшы түгү һәм сәер һәм әче ләззәт тә бирә иде кебек. Җаһидәнең дә күңеле тулды. Тик ул күз яшьләрен тыйып калды. Сөем белән күзгә күз очраштылар. Озын көй җырлаганда кызчыкның да күзеннән яшь ага иде. Җаһидә бу юлы түзә алмады. Кирфекләреннән ике бәллүр бөртеге чыгып, яңаклары буйлый аска таба тәгәрәде. Ниһаять, ул яшь кунакларга карады. Алар да шул ук хәлдә иде. Озын көй бетте. Музыка да өзелде. Тирән тынлык урнашты. Һәр кем ерактагы туган илнең хатирәсе хөрмәтенә берничә минутлык тынлыкка ихтыяры чумган иде. Тынлыкны доктор бозды. Бу көй бигрәк тә моңлы авыр булды. Әйдәгез, яшьләр, бер шаян көй җырлагыз, диде. Галия Бануны уйный башладылар. Башка җырлар да җырланды. Күз яшьләре әкренләп кипте, күңелләр ачылды. Соңгы көймә китәр вакыт җиткәнгә чаклы мәҗлес дәвам итте. Кунаклар кузгалды. Җаһидә буларның барысын да күптәннән белә кебек хис итте. Әйтерсең лә ул бик авыр көннәрне, шатлыклы вакытларны алар белән бергә кичергән. Туган ил өчен мол түгелгән күз яшьләре Истанбул тәрбиясе алган. Аларга ят кеше булып үскән Җаһидә белән алар арасындагы аерманы тәмамән юк итте. Аларның барысы да аңа үз мәктәптәшләре сыман самими мөгамәләдә булды. Җаһидә иртән зур шатлыгы бар кебек уянып китте. Иртәнге аш янында атасыннан мөгаллим Салих бәй тәкъдим иткән китапны сорап алды. Хәдичә ханым, китапларның күбесе сандыкларда, әмма кайберләрен укый аласың. Атаның китап киштәсендә байтак әсәрләр бар. Аларны караштыр. Мин дә ярдәм итәрмен. Тик бүген иләдән соң күлмәгеңне үлчәтеп карарга Истанбулга тегүче янына барырга кирәк. Бүген якалысын тегеп бетерергә тиешләр иде. Иртәгә төшкә ашка доктор бәйләргә әрән көй бистәсенә барачакбыз. Син сөем белән барырсыңмы? Җаһидә икләнеп калды. Белмим инде, тутам. Мин ул тегүче хатын белән сөйләшә алырмынмы соң? Алар нә гүзәл дип мине алдамаслармы? Бергә барсак яхшырак булмасмы? Диде. Хәдичә ханым, юк, син инде бала түгелсең. Әкрен генә үз башка эш кыла башла, Җаһидә. Ким караганда сөем карап торыр, үзең дә көзгедән багарсың. Ул тегүче безгә бик күп күлмәкләр тегеп бирде, тагын да тегер. Шуңа күрә безне алдамас. Әзер булса күлмәгеңне алып кайтырсың. Әзер булмаса, иртәгә иртән беренче көймә белән барып алырсың, диде. Җаһидә атасының китап тулы киштәләренә бакты.
Сөем белән Гөлчәчәк йөгерешеп килде. Том-том китаплар, төпләнгән гәзитләр, һәр шүрлектә йөзләрчә китап. Иске хәрефләр белән басылган бу китапларның хәрефләре дә, кәгазе дә, формасы да, төпләнешләре дә бөтенләй башкача иде. Китапларның исемнәре гадәти төрекчә иде. Кычкырып торган атамалар, күзгә кереп торган гыйшык яки маҗара хикәяләре юк иде. Сөем: бу Габдулла Тукай, бу Мәҗит Гафури, бу Сәгыйд Рәми дип берәм-берәм таныштырып чыкты. Җаһидә китапларны берәм-берәм актарып карый. Шигырьләрнең исемнәрен укый, кайберләрен аңлый, кайберләрен сөемнән сорый. Ул туган тел шигыренә тап булды. Казан шүбәсендә бу туган сүзе бик еш очрый. Сөем аңлатты. Туган дигән сүз төрекчә дуган мәгънәсендә килә. Истанбул шүбәсендәге д бездә т шәклендә әйтелә. Дуган — туган, дуран — торган кебек. И туган тел, и матур тел. Матур ни дигән сүз? Гүзәл димәк. Укыды. Ни кадәр дә гади самими сүзләр, ни кадәр мәгънәле, ни кадәр гүзәл фикерләр язылган монда. Әйдә, тагын бераз укы. Гөлчәчәк: бу балалар маршы кебек, аны һәр бала белә, диде. Җаһидә: әйдә, мин дә өйрәним, диде. Бер кат укып чыкты, күзен йомды, ятларга тырышты, ятый алмады, кызлар ярдәм итте. Сөем: моның үски дә бар, әйдә җырлыйбыз, син бик тиз өйрәнерсең, диде. 3 кыз туган тел җырын көйли башладылар. 3-4 тапкыр кабатлаганнан соң, Җаһидә шигырьне дә, көйне дә отып алды. Шул җырны көйли-көйли китаплар каравын дәвам итте. Сөем Тукайның Истанбул шүбәсенә якын шигырьләрен күрсәтте. Җаһидә берничә кәлимәдән башка барысын да аңлады. Бу төрле шигырьләр аңа зур куаныч китерде. Берсе артыннан икенчесен укыды, кызлар ялгыш әйтелешләрне төзәтә, Җаһидә әкренләп китап эченә керә барды. Сөем: бак, апам, шул шигырьне укы. Бу Тукайның үлеме. Үзе язган. Әмма үлгәнен үзе күргән кебек итеп язган. Моны без яттан беләбез, һәм көен дә. Җаһидә укый башлады. И мөкатдәс, моңлы сазым, уйнадың син ник бик аз. Сөем белгәне кадәр мәгънәсен аңлатып бирде. Җаһидә бер укыды, 2 укыды, мәгънәсенә төшенде кебек. Әйдә, көен дә. Кызлар шигырьне көйгә салып укый башладылар. Җаһидә дә алар артыннан 1-2 тапкыр кабатлады, көйне отып алды. Аның күңеленә сагыш инде. Кичәге туган илкәемне тыңлагандагы кебек, бәгырендә матәм, хәсрәт хисе уянды. Бу бик моңлы, авыр, балалар. Сөем: ие, бу Тукайның үлеме көннәрендә укыла. Моны укыганда балалар гына түгел, олылар да елый, диде. Тукайның шаян каһкаһәле шигырьләренә күчтеләр. Аскы яктан Хәдичә ханым: балалар, диңгезгә бармыйсызмы ни? Дигән тавышы килде. Юк, әни, бармыйбыз, диделәр. Көлкле шигырьләреннән кайберләрен укыдылар, балалар өчен язылган хикәяләргә күчтеләр. Шүрәле нәрсә ул? Диде Җаһидә. Кызлар аңлата башлады. Аңлата алмадылар. Пәри, урман пәрие.
Урман пәрие нәрсә ул? Җаһидә аңлый алмады. Сәгыйть Рәмигә күчтеләр. Гөлчәчәк, без мондагы 2 шигырьне яттан беләбез. Менә бусы дип Мин исемле шигырьне күрсәтте. Сөйләп тә бирде. Мин дидем, мин дисәм, миңа бер зур көч керә. Аллалар, шаһлар, кануннар булалар бер чүп кенә. Сөем мәгънәсен аңлатырга тырышты. Җаһидә бер кат укып чыкты. Аңламады. Икенче кат укыды. Әйдә, сез укыгыз диде. Кызлар мәгънәле рәвештә яттан укыдылар. Җаһидә: аңладым. Әмма ни кадәр горурлык, ни кадәр куәт. Кем ул? Шагыйрьнең тәрҗемәи хәлен сорады. Кызлар белгәннәренчә сөйләде. Җаһидә: моны мин дә ятлаячакмын дип дәфтәренә язды. Берничә мәртәбә кызларга укыды. Сөем: хәзер кара, апа, моны без барыбыз да киләп сөйләбез. Әйдә укы, моны син бик тиз өйрәнәчәксең. Җаһидә укый башлады. Сызла, сызла, сызла күңелем, сызла, бер туктамыйча, сызла ойлар, сызла еллар, сызла төн йокламыйча. Җаһидә шундук аңлады. Кызлар киен җырлап күрсәтте. Җаһидә моны 5-10 кат укыды, сөйләде, тәмамән ятлап бетерде. Җаһидә шимал төрекләренең рухындагы иң нечкә тамырларны тапты. Һәм аның бөтен мәгънәви хаятының сиренә ачкыч булды. Бу шигырьнең кие гасырларча елаган бер халыкның гасырларча кичергән кайгы, хәсрәтенең чагылышы иде. Бу көй Җаһидә рухының бөтен яшерен бикле якларын ачып салырга ачкыч була иде кебек. Моның көен кем чыгарган дип сорады. Моның сүзләрен язган шагыйрь көен дә үзе чыгарган диделәр кызлар. Җаһидә: нинди куәтле, ничек кыдырәтле шагыйрь, нәкъ халыкның үзе кебек диде. Кат-кат укыганнан соң сызланы тәмамән өйрәнеп бетерде. Кызларга: моны өйрәнгәнемне беркемгә дә сөйләмәгез. Бер сюрприз ясаячакбыз диде. Чират Мәҗит Гафурига килеп җитте. Шул вакыт аскы яктан аяк тавышлары ишетелде. Диңгездән кайткан аталары югарыга менеп килә икән. Кызларын келәм өстенә җәеп салынган китаплар арасында күреп, ул бераз аптырап калды. Сез һаман китаплар белән мәшгуләсезме? Ашау вакыты җитте. Җаһидә: бәй ата, мин ниләр таптым? Яңа бер дөнья ачтым. Бакча атам, мин хәзер нинди шигырьләр беләм. Сәгыйть Рәмидән минне яхшы итеп укып күрсәтте. Мөхәндис: машалла, машалла. Мәгънәсен аңлыйсыңмы соң? Диде. Аңлыймын, атам. Нинди куәтле шагыйрь. Бу горурлык аңа каян килгән? Халыкның горурлыгы ул. 400 ел урысларга баш имәгән, багырында бүйек куәт булганына инанган халыкның горурлыгы диде. Ашарга төштеләр. Җаһидә һәр китап турында сөйләде. Хәдичә ханымга: бу китаплар бик гүзәл, тутам. Бүген бармасак буламы? Һаман шул Истанбул, һаман шул күпер, һаман шул урамнар, һаман шул әрмәнчә, румча кычкырып кибеткә чакыручы бәндәләрнең тавышы. Бу китаплар ничек гүзәл, пак, диде. Хәдичә ханым: тормышта
Барысыннан да біраз алырга кирәк. Бүтін нәрсәнең шамасы булырга тиеш. Шигырь булды. Хәзер тормышның матди тарафын карыйсы калды. Бүген күлмәгеңде алмасаң, иртәгә кунакта күңелең борчулы булыр. Сөем белән китегез. Эшеңне бетереп кайтыгыз. Гөлчәчәк, мин дә апаларым белән барам, әнә диде. Хәдичә ханым, анда син нишләрсең икән? Син олы кызыбыз буларак монда каласың. Кунак килсә, мин мичә куячакмын? Иде эш кыз булганда шулай килешермесең? Гөлчәчәкне калырга күндерделәр. Күлмәгеңнең эшен тәмамлаганга чаклы көтеп торыгыз. Әгәр мөмкин булмаса, иртәгә сәгать 10-га кадәр һич шиксез китерсеннәр. Хисапны шунда үзәрбез. Хәзерләнегез. Җаһидә белән Сөем әзер булгач, Хәдичә ханым, акчагыз фәлән бармы? Дип сорады. Җаһидәгә бүген әниең янына бар. Бәлки, үлчәгәч, тамамлау вакытында барырсың. Җаһидә аркасына салкын су куйган кебек аппак булды. Бу кичәдән, бу китаплардан соң ничек итеп барырмын икән? Миңа анда каберлек кебек. Анда минем бер генә уртак нәрсәм дә калмады. Хәдичә ханым, бәлки кабер кебектер, әмма анаңның кабере. Дөньяда анадан да мөкатдәс һич бер кем юктыр. Җаһидә, син анаң күңеленә юл ачарга тиешлесең. Авыр булса да, бу синең вазифаңдыр. Анаң борчылып тормасын. Үзеңнең киләчәгең өчен анаң белән аңлашмак кирәк. Бәлки Сөемнең анда булуы сөйләшүегезне йомшартыр. Анаң белән бик йомшак сөйләш. Ул да хатын кыз бит. Ярый. Хуш. Яхшы йөрегез. Җаһидә авыр уйлары белән салмак кына йөреп китте. Апасының кинәттән генә кәефе кырылганга тәэсирләнеп, Сөем, син нигә анаңнан куркасың, апа? Ул сине сөймиме? Диде. Җаһидә, син аңламассың, шикәрем. Син сабыйгына әле, диде. Сөем, аңлармын, валлаһи, диде. Аны ярата идем. Хәзер суындым. Ул минем сабый вакытымны атасыз калдырып, ятим итте. Ул атама карата миндә дөрес булмаган хисләр тәрбияләде. Аңладыңмы? Мин гаиләмне үзем эзләп таптым. Ул моны ышатмаячак. Мине сездән айырырга маташачак. Мин алай яшәргә теләмим. Мин атамны да, сезне дә, тутамны да, докторны да, барыгызны да яратам. Кабер кебек тавышсыз, тынсыз, суык тормышка. Мин ничек итеп яңадан кайтыйм, ди. Сөем, без дә сине яратабыз, апа. Син кабаттан да кайтма. Барыбыз бергә яшәрбез, диде. Көймәгә утырдылар. Җаһидә яна шигырьләр турында сөйләшкән булып, бераз гына булса да хыял дөньясында яшәп, борчуларыннан аерылып торырга теләде. Ләкин булдыра алмады. Күлмәк тамамлау эшләре бик яхшы тәмамланды. 3-4 сәгать көтсәләр, күлмәк әзер булачак. Көтәргә булдылар. Һәм теләр-теләмәс кенә анасы янына киттеләр. Сөем, әгәр анам мине җибәрмәс булса, син әйтерсең, мин ялгыз гына кайта алмыйм, куркам диярсең. Ул вакытта бәлки рөхсәт итәр. Әгәр рөхсәт итмәсә, ялгыз гына кайта алырсыңмы? Сөем, кайта алам, әмма синнән аерылырга теләмим. Мин дә синең белән калырмын, диде. Җаһидә көлде. Ишек кактылар, ачучы булмады. Тагын берничә тапкыр шакыдылар. Ишек ачылмады. Җаһидә ачкычларын алды. Ишекне ачып, эчкәрәк керделәр. Өйдә берәү дә юк иде.
Билгеле инде, анасы биләмгә чыгып киткән. Сөем бу өйгә кызыксынып карады. Фәкыйрь бүлмәләрне йөреп чыкты. Монда кыш көне бик суык була торгандыр, апам? Чыннан да, бу өйдә фәкыйрлек суыгы хаким иде. Анасы белән очрашмаганга Җаһидә сөенде. Кайттым, сине күрмәдем. Шушы арада кайтырмын, мин исән-сау дип тиз генә язу сызды. Анасы кайтыр дип куркып, Сөемне берни белән дә сыйлый алмыйча өйдән чыгып киттеләр. Трамвай белән мөхәндиснең Баязит бистәсендә яши торган якташлары Камалларга барырга булдылар. Зур гына өстәлдәге самовар янына утырган үй хуҗалары аларны нәзакәт белән каршылады. Сөем: «Безнең Җаһидә апамыз», диде. Зарифа ханым: «Боерыгыз, машалла, ничек үскәнсең, нәк атаң инде, Алла ярдәменнән ташламасын», диде. Камал бәй: «Өлгергәнлек имтиханнарын тапшырдыңмы? Мөгаллимнәрегез кемнәр иде? Әгәр язиягә керер булсаң, фәлән кеше минем сыйныф аркадашым», диде. Сөем вакытыннан элек картайган сакаллы бу кешегә: «Госман абый, исәнмесез? Ни өчен безгә килмәдегез? Атам да кайтты, сине сорады, безгә килсен», диде. Сакаллы кеше бераз кызмача иде. «Киләм, хәзергә бераз эшем бар, китап язам. Мин эчсәм, сәрхуш булганчы эчәм. Укысам да, сәрхуш булганчы укыйм. Язсам да, сәрхуш булганчы язам. Хәзердә язып ятам. Китап тәмамлаячакмын. Соңра аны сатып, кием салым алачакмын. Беләсең, бу киемнәр белән кунакка йөреп булмый. Барырмын». «Син Марҗа туташ мөхәндис Вахитның кызымы?» Сөем: «Марҗа түгел инде, Госман абзый, терек». Госман: «Барысы да бер иш, Марҗа. Урыс марҗасы, төрек марҗасы, нугай марҗасы, барысы да бер иш», диде. Җаһидә: «Марҗа нәрсә ул?» дип сорады. Сөем: «Урыс хатыннарына карата әйтелә торган сүз». Зарифа ханым: «Буйрыгыз, чәй эчегез. Госман бәй артык сөйли ул, әмма аңа ачуланмагыз, зинһар», диде. Госман: «Шулай, ачуланмагыз, ул исерек. Туташ, синең атаң минем дустым, әмма ул дурак». Зарифа ханым: «Госман бәй, мөхәндис бәй ничек дурак булсын? Ул тәрбияле, бик тә акыллы кеше». Госман: «Акыллы булганы өчен дә дурак ул. Дурак кына да түгел, чүп. Син, туташ, аларның сүзенә ышанма. Булар татар шовинистлары, татарның һәр нәрсәсе яхшыймыш. Аның пәрәмәче, пилмәне, аның әдәбияты, аның музыкасы, аның хатыны, барысы да яхшыймыш. Минемчә, барысы да чүп. Мин урыс мәмләкәтендә укып белем алдым. Мин объектив рәвештә карый беләм. Урысның үзе дә чүп. Чүп булмаса, большевик булыр иде бәне ул. Бары тик аның аракысы гына чүп түгел. Әмма анысы да зәһәр агу. Мине шул урыс аракысы агулады. Менемчә, безнең буын тормышы инде ахырына килеп җитте. Чит илләрдә үлеп калганнарыбызның җеназа намазын укып җәсәден кем күмәр?» Сөем: «Госман абый, безгә кайчан килерсез икән?» дип сорады. Госман: «Кайчан килим соң?» «Бүген кил, атам өйдә». «Бүген акчам юк», диде Госман. «Бездә акча бар, бергә китәрбез». «Астагфирулла, мин адвокат Госман башым белән балалардан акча алыйммы?
Мин шуп түгел, мин Госман. Җаһидә шунда: Акчаның ни кыйммәте бар? Акча үзе дә бер шуп түгелме, Госман бәй? Молодец, дөрес. Син атаң кебек акыллы икәнсең. Акча да шуп. Бөтен нәрсә шуп. Бары тик мин генә шуп түгел. Мин дисәм, миңа бер зур көч керә. Аллалар, шахлар, кануннар. Булалар бер шуп кенә. Шуп кенә, диде ул. Аннан соң аяк үрә басып, Аллага тапшырдык, шупләр, диде дә шайкала чыгып китте. Зарифа ханым: Бишара, ватаныбызда зур адвокат иде, монда бер эшкә дә кирә алмады. Урысча укыганлыктан эшкә ярамады. Эшсез, көчсез калды. Кысанлыкка чыдый алмаенча эшә башлады. Үзе бик яхшы адам ул. Әмма мухаҗирлек корбаны. Менә шулай нинди кыйммәтле шәхесләр юкка чыкты. Бу большевиклар революциясе безгә бик кыйбатка төште. Кызлар китәргә әзерләнә башлагач, анагызга, атагызга сәлам әйтегез, нәниләрем, тагын килегез, диде. Кызлар аннан тегүчегә барып, күлмәкне алдылар. Кичке ашка кайтып өлгерделәр. Гаяз Исхакый. Татар кызы. Сәгать 12 тулганда алар докторларның Әрәнкәй бистәсендәге өендә иделәр инде. Кунаклар арасында урта яшьләрдәге бер хатын гына Җаһидәгә таныш түгел иде. Аңа яшьләр укытучы Хуҗа ханым ди, олылар Хәлимә ханым, Хәлимә апа диләр. Бурса шәһәренә киткәнлектән мөгаллим Салихлар килә алмаганнар. Шакырылганнарның байтагы килмәгәнлектән мәҗлестә кеше аз иде. Укытучы Хуҗа ханым Хәдичә ханымга: Мин доктор бәйгә килгән идем, очраклыгына сезне очраттым. Мин картайдым инде, ялкауландым. Өйдән чыкмыйм. Рәхмәтлене югалтканнан бирле не булды белмим, тормыштан кызык тапмыйм. Әүвәл мин каникулга чыгу белән Истанбулга чаба идем. Мин барып күрмәгән һичбер якташыбыз калмады. Безнең курдашлар да азайдымы? Аннан соң балалар белән дә артыгы белән мәшгульмен. Хәдичә ханым: Ничек соң кызыгыз? Быел мәктәп бетерәме? Дип сорады. Хәлимә ханым: Быел кызлар мөгаллимәсенең соңгы сыйныфында. Угылым да җиңү бәйрәмендә кылыч тагачак. Балачага карау еге җиңеләячәк кебек күренә. Әмма белмим, тагы киләчәк ни күрсәтер бит әле. 8 ел инде туган яклардан бер кемнән бер хәбәр дә алганым юк. Кем исән, кем үлгән, һич белмимен. Төшемә кергәннәр белән яшим. Илдә 4 кыз кардәшем, 3 ир туганым бар иде. Кем белә, кайсысы исән калган. Иске заманда хат алышырга мөмкин иде. Хаҗга барып кайту бар иде. Хәзер исә илебездән чын мәгънәсендә төрмә ясадылар. Узган ел безнең Алазис бистәсенә Кавказдан качып килгәннәрне җирләштергәннәр иде. Алар белән күрештем.
Кавказның бүтін шәһәрләрендә безнең казанлылар бик көп диләр. Большевиклар безнең халыкны яши торган урыннарыннан чит илләргә сөрәләр икән. Безнең Казанга бик күп хахол, украиннар сөрелгән ди. Гаҗәп, элеккеге тормышны бетерер өчен, иске йолаларны югытар өчен шулай кыланалармы, белмим. Ул мөхаҗирләрнең бизгәк йыктырган балалары килде. Беләсез инде, мин укытучы, әмма анда мин докторда булдым. Хәзер дә доктор бәйдән кайбер хасталыклар хакында мәгълүмат алырга, кайбер дарулар белешер өчен килгән идем. Беләсездер, мәрхүмем Алазиздә качакларны урнаштыру вәкиле иде. Мин дә һәр вакыттагы кебек укытучы идем. Ул вакытларда 4 балам бар иде. Килеп урнашуга безнең балалар авырый башлады. Берсенә кырчаңгы йыкты, берсе таз булды, берсе бизгәк йыктырды. Безнең бистәдә доктор да, дарухана да юк. Иске китаплар буенча үзем дәвалый башладым. Соңрак яңа медицина китаплары табып алдым. Очраган бер доктордан сорашмый калмыйдым. Балаларымны коткарып калдым. Моны күреп торган күрше-күлән миңа мөрәҗәгать итә башлады. Үтенечләрен кире какмадым. Очраклы рәвештә мөгъҗиза булды. Балалар сәламәтләнде. Шулай итеп, тирә-якка минем докторлык шөһрәтем таралды. Әмма бер кызым тифтән, бер угылым белмим нидән үлеп китте. Әмма тирә-як кешеләре аңа карамады. Рәхмәтлем мәрхүмкәй хасталангач, Истанбулдагы байтак докторларга караттым. Үзем дә бик күп китаплар укыдым. Инде яхшы гына авыру карап торучы булып киттем. Аның вафатыннан соң балаларны интернат мәктәпләргә урнаштыргач, үземнән үзем башкаларның кайгысын кайгыртышучысы булып киттем. Мәктәптә дәрсем бетүгә үк ашымны ашыйм да туп-туры хасталарым янына. Барысы да мәгълүм, бизгәк, кырчаңгы, таз. Белгәнемчә эшлим. Сәламәтлек саклау мөдиренә мөрәҗәгать итеп, дарулар алырга теләдем. Ләкин дипломлы булу кирәк дип бирмәделәр. Бер кыска курска киреп укысам дигән идем дә, әмма биредә андый нәрсә юк икән шул. Авыруларны карап торучы шәфкать туташлары курсы барында ул эшне артыгы белән белгәнгә күрә кермәдем. Хәзер мин анда Татар апасы дигән исем белән мәгълүм бер доктормын. Зур хаталар эшләмәгәем дип, кайбер хасталыклар хакында мәгълүмат алырга дип, менә доктор бәй янына килгән идем. Әмма шундый күркәм мәҗлесне бузарга теләмим. Мин башка бер көнне дә килә алам. Доктор, авырулар берәр нәрсә бирәләрме соң? Диде. Хәлимә, мин бер ни дә алырга теләмим. Шулай да берәрсенең бәбәе туган көндә кайберсе пиш йомырка, берсе бераз май, берсе бераз сыр китерә. Минем хасталарым бик фәкыйр. Мин дә аларга Алла ризасы өчен ярдәм итәм. Аннан соң мөгаллимлек акчам ярыйсы гына, бүләк санак та биргәлиләр. Минем даруларым санитария, гигиена кагыйдәләренә хөрмәт тәрбия итүдер. Аннан соң һәр елны Мисыр базарыннан төрле хуш исле дару үләннәре алдырам. Алардан кирәк дару эчемлекләре хәзерлим. Билгеле, химия катнашкан дарулар эшләмим. Минем хасталарымның күбесе фәкыйр гаиләләрнең балалары. Аннан соң безнең якта сифилис күп таралган. Менә шул хасталыкка каршы доктор бәй, мәхәллә халкы куллана алырлык ошсыз дарулар кирәк. Сифилис андагы кешеләрне кырып сала. Доктор, сез ни бирәсез дип сорады. Хәлимә, мин андый авыруларны шәһәргә җибәрәм. Әмма мәхәлләдәге авырулар барырга теләми, бераз даруым бар.
иң яхшысы сифилисле балага малярия яктырырга кирәк. Сифилисле балага бизгәк йоктымы, котылды дигән сүз. Аннан соң мин аның маляриясын давалап бетерәм. Бәбәй таба торган аналарга иң беренче даруым анасын, баласын чиста тоту өчен тырышам. Мин гаиләсенә күрә яңа туган баласын 2-3 атна буена үзем барып яхшылап юындырам, соңыннан анасын да шул эшкә ияләштерәм. Аш китерделәр. Сөйләшү башка темага күчте. Шулпадан соң Әсмә ханым тутырган тавык китерде. Җаһидә бу ни дип сорады. Әсмә ханым, бу тавык тулмасы. Безнең илдә аны тавык тутырмасы яки тутырган тавык диләр. Ашаганнан соң нәтиҗә чыгарырсың, диде. Моны кем бүләчәк соң? Әсмә ханым, Җаһидә, бу теләсәң ничек киселми, моны бүлгәләүнең үз ысулы бар. Аны бар кеше дә белми. Бу эшне яхшы белгән осталар башкара, диде. Хәлимә ханым, пычагыгыз үткен булса, мин бүләрмен, диде. Зур табакта яткан тавыкны алдына алды. Һәр бер ботын, чатын аеры турап, һәр буынын шундый уңай итеп икегә бүлде ки, ите дә, йомыркасы да, бер сөяге дә вак кисәккә аерылмады. Айрым-айрым пешергән кебек, һәр кисәкне тәлинкәләргә куйды. Батыр белән докторның кече кызына тавыкның 2 ботын бирде. Булар һәр вакыт сабыйларның хакыдыр, диде. Җаһидә беренче тапкыр күргән бу ризыкны бик теләп ашады. Сөйләшүчеләрнең тутырмалар турындагы сүзләрен дә бөтен табигаты белән йотып барды. Йомырка белән тутырылган күркәләр турында да сүз күп булды. Тутырган тавыктан соң килгән эчпишмаклы бәлешләр белән ризык кабул итү тәмам булды. Каһвә эчкәндә Әсмә ханым Җаһидәгә иске альбом сузып, илебез турындагы истәлекләрдән бары тик шушы нәрсәбез калды. Бак, анда ничек киенәләр, ничек яшиләр иде, диде. Альбомда Әсмә ханымның милли кием кигән иптәшләре белән төшкән бер төркем, гаилә рәсемнәре, айрым-айрым мөхәррирләр, шагыйрьләр, артистларның рәсемнәре, бәйрәм мәҗлесләре, туй мәҗлесләрендә төшкән сурәтләр, милли кичәләрдә алынган рәсемнәр бар иде. Рәсемнәрдә төрле милли киемнәр күзгә ташлана. Күлмәкләр, калфаклар, кәләпүшләр, читекләр, кәвешләр белән гомум киемнәрдә шундый милли әһәң бар ки, буларга карап, бу халыкның кайчандыр мөстәкыйль гомер кичергәнен, үз ысулын булдырганын күреп, кызыгып, хәйран калмау мөмкин түгел иде. Җаһидәнең зиһенендә байтак сораулар бергәләнә башлады. Буларның барысы да Русиядә түгелмени? Биредәге рәсемнәрдә урыслар кайда? Хатыннар көлешеп алды. Ул безнең мәмләкәтебез, 1000 ел элек бабаларыбыз яшәгән йорт. Ул сезгә Русия. Бездә беркем дә аңа Русия демәс. Анда урыслар юк дип әйтеп булмый, ләкин аларны безнең халык үз тормышына катыштырмый. Урыс анда жандарм, акча эшләрнең башлыгы, мәхкәмәләрдә ришвәт алып утыручы вак чиновник. Бездә урыслар белән синле-минле яшәү юк. Казан кебек зур шәһәрләрдә сәүдә мәсьәләләре буенча урыслар белән аралашалар, ләкин һичбер заман алар дус туган түгелдер. Урыслардан кыз алу булмаган кебек, аларга да кыз бирү булмас. Әлбәттә, анда да чуар йөрәкләр, марҗага иләнгән, урыска чыккан бызыклар юк түгел. Кайберәүләрнең марҗа сөеркәләре дә бар. Әмма алар сөеркәләрен гаиләгә якын китермиләр. Җаһидә, бу киемнәр бик гүзәл әти. Безнең борынгы бабаларыбызның рәсемнәре бармы? Диде.
Хадиша ханым кайберләре бар. Ләкин Әсма ханымныкы кебек тәртипләп сакланмаган. Күрсәтербез, диде. Җаһидә тагын, бу киемнәр бик гүзәл дип сыкланды. Әсма, буларның үзенә күрә модасы бар. Кара, бусы яшь кыз киеме. Моның башка төрлеләре дә бар, ләкин барысына да ике төрле ысул хаким. Баштагы калфак белән аяктагы шул читек. Аларның да һәрберсенең рәвеше башка төрле була. Бакчы, бу ханымда калфак никадәр зур, бу кызда уртача зурлык. Бу кыз бер генә чәчәк таккан. Ирләрнең киемнәре һәр җирдәге кебек искечә була. Ләкин алар да әкрен-әкрен генә киемнәрен кыскарта баралар. Бире кил, сиңа искедән калган бер күлмәк күрсәтим. Ул кызларга кумаштан тегелгән туй күлмәге күрсәтте. Бу минем никахлык күлмәгем, диде. Әңгәмә дәвам иткәндә ишек ачылды. Икенче бер кунак килеп керде. Бу Мөгаллим Фәхри бәй иде. И тулы кеше күргәч, нинди гүзәл очрашу! Һәрберегезгә аерым-аерым барырга дип тора идем. Балаларга акча җиткерә алмыйм. Безнең байлар да бик саранкылана. Барыгыздан да ясак алмыйча булмый. Кәсепче әфәнделәр дә бирмәсә, эшем хырти. Ике ятим баланы ятимнәр йортына урнаштырырга дип йөрим. Бөтен дөнья сугышында, әсирлек дәврендә Русиядә безнекеләрдән зур ярдәм күргән бер полковник бар дип ишеттем. Шуны эзләп килдем. Аның кебекләрдән ярдәм алмасак, эшебез харап. Өен эзләп таптым. Аучы икән, үрдәк авына киткән. Тагын бер көн заяга уза, белмим. Нәтиҗәсе ничек булыр? Балалар кызганыч. Тырыш, зиһенле балалар. Аналары да, аталары да юк. Кызганып, урыс арасында калмасыннар дип качып киткәндә якташлар аларны үзләре белән алганнар. Алганнар, әмма үз хәлләре дә хәл. Шундый кочаклар үзлексез килә тора. Карс шәһәреннән хат алдым. Тагын бер ир белән бер хатын 4 баласы белән шикне узганнар. Качып барганда ирен үтергәннәр. Тагын мәктәп, тагын акча табарга. Кесәсеннән ул бер кагыз чыгарып, «Бисмилла, доктор бәй, сездән башлык булмаса», диде. Әсма ханым, «Турып тор, Фәхри бай, кахваңны эч», башта диде. Фәхри, «Мин шул балаларның тормышларын берничә атнага гына булса да тәэмин итсәм, шул вакытта кахва тагын да татлырак булыр иде», диде. Доктор, «Дөрес, рәхмәт, Фәхри бәй. Син барыбызның да йөз аклыгы. Мондый хәерле эшләр белән маташырга безгә вакыт табылмый, ялкаулыгыбыз да юк түгел. Якташлар җәмгыятебезнең ябылуы да начар булды». Фәхри, «Ничек кенә начар әле», диде. «Аны миннән сора. Ул эшне хәлдән килгән кадәр мин тартам. Һәр кемне эшендә, конторында, мәктәптә, кибетендә эзләп тап. Кайберләре бу эшне имеш мин үз файдама күрә башкарам дип уйлый». Моннан соң һәркем исемлеккә язылды. Бире алырдай акчасын бирде. Фәхри бәй кахвасын эчә-эчә, «Дөресен әйтим, бик арыдым», диде. «Полковникны 1 сәгатьтән артык эзләдем». Шул вакыт ишектән Хәлимә ханым күренде. «Ха, Хәлимә ханым, сез биредәмени? Хафаларыгыз узары булсын. Әйбәттер сез шәт, иншалла. Сезнең балаларыгыз, машалла, яхшы эшлиләр. Бер атна әүвәл мөдирләрен күргән идем. Эшләгәннәренә бик шат, мәмнүн булдым». Ничек булып чыкты? Кытылдыгызмы инде? Әсма ханым, «Нәрсә булды? Берәр нәрсә бармы, Хәлимә ханым?» дип сорады. Хәлимә, «Баш китәрлек берни дә юк. Дипломсыз дәвалый дип, вилаят мәркәзенә шикаят язганнар. Шуның аркасында судка куйдылар.
Ул арада бер жандарм офицеры килде, богау салып мине вилаятка алып китте. Менә шул хәл имеш-мимешкә сәбәп булды. Димәк, монда кадәр дә килеп ирешкән икән. Судта үз файдама тырышмавымны, бары тик кулымнан килгәне кадәр генә тибби ярдәмдә булганлыгымны ачыкладылар. Бистәбездән бик күп шаһит килде. Нәтиҗәдә акладылар. Доктор: «Кара син бу хәлгә? Шушы хатын йөзләрчә хасталарны сауыктырды. Гыйльми тәрбиясе дә безнең мәктәпне тәмамлаган яшь докторларыбызның күбесенекеннән артык. Америкада булса, аңа хәзер үк докторлык дәрәҗәсе бирерләр иде. Монда исә богаулап судка өстериләр». Хәлимә: «Наданлык башка берни дә түгел. Жандарм офицеры да үзенчә эш күрсәтергә тырышкан була инде. Иң кызыгы да шунда ки, шул вакыйгадан соң 2 ай узгач, хатыны бала таба алмыйча мөшкел хәлдә калды. Мине чакырдылар. Дипломым юк, дипломлы әби тапсыннар дидем. Бармадым. Кабат килделәр, үтенделәр. Жандарм офицеры ни сәбәпле чакырганлыгы турында ап-ачык итеп язып, мине чакырсын, шунда килермен дидем. Хат китерделәр. Карадым, имзасы фәләне юк. Рәсми кагазга язсын да имзаласын дидем. Анысын эшли алмыйм, хатыным үлсә, доктор ярдәм күрсәтмәде дип сине судка куячакмын дигән. Мин игътибар итмәдем. 2 сәгатьтән соң рәсми кагаз белән килделәр. Мин тиз генә киттем. Хатыны бик хәлсез иде. Алла ярдәм итте. Тап-таза бер ир бала дөньяга килде. Хатыны да сауыкты. Бүләкләр, рәхмәтләр бер-бер артлы ява торды. Бүләкләрен кире җибәрдем. Бирегә килер алдыннан хатыны кулымны үбәргә килде. Хуҗа ханым, гафу ит ди. Табигый ки, гафу иттем. Әмма әйтәсемне дә әйттем. Эшләрем җайлы түгел, мәктәп тә бар. Әмма минем мәшрутият дәврендәге хезмәтләремне санга сукмадылар. Шул сәбәпле 8 еллык хезмәттем бушка китте. Хәлбуки, мөгаллимлектән пенсиягә китәргә мөмкин булыр иде. Шәй мәҗлесе бик яхшы узды. Докторның угылы пианинода уйнады, бала-чага җырлады. Кызлары үзара пышылдашып алганнан соң, берсе пианино янына килеп сызланы уйный башлады. Җаһидә: «Сызла, сызла, сызла күңелем, сызла бер туктамыйча, сызла ойлар, сызла еллар, сызла төн йокламыйча» дип җырның азагына чаклы җырлады. Һәркем тәэсирләнеп тыңлады. Һәркем «Машалла, афәрин» диде. Доктор: «Ярый, кызым, син башка җыр беләсеңме?» дип сорады. Җаһидә: «Юк, бу иң шаганы булды да шуңа ирәндем» диде. «Ни өчен ошаттың?» диде доктор. Җаһидә: «Каян белим, минемчә, бу сезнең мөхитнең рухи халәтенә бик туры килә. Ничек дип әйтим, бик тә характерлы». Доктор: «Тагын да дөресрәге, хиссиятебезне иң дөрес аңлатучы шигырь бу» диде. Әлбәттә шулай. Доктор шуңа күрә дә бөтен Идел Урал мәйданында бу шигырьне сөйләмәгән, бу көйне көйләмәгән кеше бармы икән? Хәлбуки, аның чыкканына 30 ел да юктыр әле. Шушы бер шигырь шагыйрьнең исемен мәңгеләштерде, халыкка якынайтты. Хәзер бер төрек шагыйренең Төркиянең һәрбер авылында укыла торган, җыры җырлана торган берәр шигырен беләсеңме? Юк. Ни өчен? Чөнки ул шагыйрь Истанбул баласы. Ул халкының матди, мәгънәви барлыгын, мәгънәсен аңламый. Халык дигән шатлыкны, аның хәсрәтен туймый. Биредәге шагыйрьләр белән безнең шагыйрьләребез арасындагы төп аерма шундадыр.
Бу хәл әдәбиятның башка өлкәләрендә дә шулай. Биредә мәмләкәтнең һәр тарафында уңыш белән уйналган берәр драма, берәр комедияны беләсезме? Юк. Ни өчен? Чөнки биредәге театр әсәрләренең барысы да французчадан, инглизчәдән, алманчадан тәрҗемә яки күчермәләрдер. Аларның һичбер милли төсе, милли тәме юк. Китапчыларга барып карасаң, 100% тәрҗемә. Аларның барысы да рухан һәм мәгънәви яктан ят әсәрләрдер. Бу нидан килә? Бездә мондый әсәрләр бик күп. Чөнки андагы хәрәкәт халык хәрәкәте һәм халык өчендер. Һәм бу халыкның бөтен әһелләре аерым ырудан, аерым каннан булган халыклар. Ә биредәге халык исә космополит тәрбиядә. Албан, бушнәк, көрд, гарәп, ром, әрмән белән төректән булгатылган буламык хәлендә. Космополит мөхиттә мәдәни хәят тәрәккый итә алыр. Әмма милли культураның үсеше, алгарышы өчен милли кысалар булырга тиеш. Мондагы шомлы афәтнең нигезе шулдыр ки, төрекнең милли мөхите юк. Бу шартларда моны булдыру да мөмкин түгел. Шунда мөгаллим Фәхри калыкты. Барыгызга да рәхмәт, диде ул. Кесәсеннән бер кагаз чыгара. Шикәр бәйрәмендә җыйган 81 лира акчаны нәрсәгә сарыф иткәнлегемне укып чыгам. Ханымнар, кирәкми, Фәхри бәй, беләбез, диештеләр. Фәхри бәй, зарары булмас, укыйм, тыңлагыз, диде. Укучылар өчен күлмәк фәлән кадәр, яңадан мәктәпкә кергәннәр өчен юл акчасы шул кадәр, ашарга тотылган шул кадәр, китапка шул кадәр. Сез беләм, шикле берни дә әйтмисез, әмма акчаларның хисабы кайда? Ихтимал үзе тотып бетерә торгандыр дигәннәр дә аз түгел. Хәзер мин пәндигә китәм. Безнекеләрдән су мөхәндисе Габдрахман шундагы җәйлек өенә киткән. Аны тотып балаларга 5-10 лира ала алсам, начар булмас иде. Кызык, хәзер поезд бар микән? Бу вакытта поезд була әле, диештеләр. Мөгаллим һәр кеше белән аерым-аерым хушлашып чыгып китте. Мөхәндис: "Бу кеше 5 еллап булыр. Һич армыйча бала-чага мәшәкатьләре артыннан чаба. Моның кулыннан узмаган һичбер мөхаҗир бала юктыр. Берсен мәктәпкә җирләштерә, берсенә чыгарылыш имтиханнарын җайлый, берсенә китап табып бирә, берсенә акча таба. Ул булмаса, алар белән кем маташыр иде икән?" Доктор: "Бу халкыбызның гадәтедер", диде. Анда һәр мәхәлләдә шундый фидакар берәрсе табыла иде түгелме? Монда исә аның кеби эшләр майтара торган вакыф та, хөкүмәт тә юк. Шуңа күрә гавам үзе өчен үзе тырышырга мәҗбүр. Халык та үз эшеннән шундый хәерле эшләр башкаручы шәхесләр тәрбияләп чыгара. Хәлимә: "Әлбәттә, бездә һәр эш шәхси фидакарлеккә генә корылган. Әнә шул Бубилар, шул Хөсәеновлар, аларның һәр берсе фидаи милләтчеләр. Бөтен дөнья сугышында урыска әсир төшкән шул төрк офицерларын унарлап, йөзәрләп качырып коткарган. Шуңа күрә Русия мәмләкәтендә үлем җәзасын үзләре күтәргән шулай ук фидаиләр түгелме? Яна, дөнья сугышы вакытында урысларга әсир төшкән 30 меңнән артык төрекне тәрбия иткән фидакарлар булар түгел идеме? Әгәр әсирләр язмышы белән мәшгуль булган Швециянең Кызыл Ай җәмгыятенең рапортларын укыган булсагыз, Русиядәге татарларның никадәр фидакарлекләр белән әсирләрне ачлыктан, үлемнән коткарганлыгы турындагы мәгълүматны үз күзегез белән күрер идегез. Ләкин аянышы шул ки, бу әсирләрнең берсе дә шуннан исән чыгып та бу турыда язмады.
Безгә төрле большевик газеталары һөҗүм иткән чакта да һичберсе яклап чыкмады. Вакыт соң иде инде. Бөтен кунаклар да үз юлы белән китте. Мөхәндис Вахитның гаиләсе төн уртасында гына кайтырга чыкты. Икенче көн матур гына узды. Җәһидә янә китаплары белән мәшгуль булды. Балалар белән диңгезгә су кыйнырга төште. Атасы белән кичә күргән кешеләр хакында сөйләште. Аның фикерләрен тыңлады. Өйлә ашы вакыйгасыз кунаклардан башка гына узып китте. Кахва көткән арада бер хәрби кеше мөхәндис бәйгә бер хат китереп тапшырды. Атасының имзасын алды да ул чыгып китте. Конвертны ачкач, Вахит бәйнең йөзе бераз үзгәрде. Иренең хәрәкәтләрен күзәтеп торучы Хәдичә ханым тагын юлга чыгаргамы диде. Кагазны алды, укыды. Һич тә рәхәтләнеп ял итәргә бирмиләр. Җәһидә, безнең тормыш гел шулай инде. Менә хәзер атаңны Тракия юлларын тикшерү комиссиясенә рәис итеп куйганнар. Кайчан китәсең? Вахит белмим диде. Бүген бүлек җитәкчелегенең идарәсенә барырга кирәк. Мин хәзер Истанбулга китәм. Хәдичә, ялың 2 атнада булмады бит, тагын китәсең. Кайчан кайтырсың икән? Кайтканда һавалар ничек булыр инде? Син үзең дә баш тартмыйсың, башка берәү булса, юлларын табар иде. Вахит, без бирегә хөкүмәтне алдарга дип килмәдек. Нинди әмер буйрык булса, шуны башкарырга бурчлыбыз, диде. Урыныннан торып, Истанбулга китәргә җыена башлады. Бу вакыйга барысының да кәефен кырды. Хәдичә ханым да ире артыннан чыкты. Юлга ни әзерле микән? Сәфәрең озакка сузылырмы? Дип сорады. Вахит, хәзергә берни дә әйтә алмыйм. Миңа калса, атна 10 көн узар. Бүген акшамга кайтырмын, диде дә, акшамга кайткач, иртәгә кичке поезд белән Әдернә шәһәренә китәбез. Миңа моннан 5-5 минуттагы көймә белән китәргә туры килә, диде. Бөтен кич һәм икенче көннең иртәсе юл хәзерлеге белән ыгы-зыгы да узды. Ашаганнан соң мөхәндис Вахит Җәһидәне читкәрәк чакырып: "Менә кызым, эшләр шулай тора. Синең белән озаклап күрешеп, озаклап сөйләшеп тә булмады. Кайткач, иншалла, вакыт булыр әлбәттә. Син монда бит. Ләкин, кызым, анаң белән мөнәсәбәтеңне рәтлә. Үзен күреп, хәлне аңлат. Аның кулыннан кызын тартып алырга теләмибез. Әмма кызыбызның бездән ераклашуын да теләмибез. Дарелфөнүн мәсьәләсенә килгәндә, кергәнең яхшы булыр минемчә. Синең укый торган чагың узмаган әле. Һәвәсең дә бар, сәләтең дә. Син Дарелфөнүнгә керергә тиеш. Минемчә, сиңа әдәбият кулайрак булыр. Бәлки, уртак төрек әдәбияты хакында үзеңә бер юл ачарсың. Анысы да зур хезмәттер. Әниеңне күндерергә тырыш. Чыгымнар миннән. Фәкать бер шартым бар, кызым. Укыган вакытыңда анаң белән бергә торырсың." Җәһидә һичбер сүз әйтмәде. Мөхәндис Вахит өстәп куйды: "Бу сиңа безнең белән яшәмә дигән сүз түгел. Моны ялгыш аңлама. Фәкать анаңа да кулайлык тудырырга каратылган бер чара дип кенә уйла. Дәресләрдән соң ашыңны бездә ашарсың. Кичләрен анаң янына кайтырсың. Ул ялгыз калдым дигән уйга батмасын, аңладыңмы?" "Ярый, атам. Анама карата син бик тә киң күңелле. Эх, үз вакытында ул да сиңа карата шулай була алган булса", диде. Вахит: "Син анаңны тәнкыйть итмә, кызым", диде.
Син аңламаган нәрсәләрнең дә булуы ихтимал бит. Буласы булган инде. Яхшы киләчәгең өчен сиңа бер идарәче, ягъни синең эшләреңне җайлаучы бер кеше кирәк, аңладыңмы? Кабат анаңнан качма. Синең бу кыланышың анаңа каршы итәгатьсезлек төсен алмасын. Бер нәрсәгә ихтыяҗың булса, тутаңа сөйләрсең. Мәсьәләне үзем хәл итәрмен дидем, чөнки анаң тарафыннан хәзер беркем дә юк. Агаларыңны мин хөрмәт итмим. Аларның сүзе миңа үтмәс. Элек анаңның бер агасы бар иде, ул бераз фикерле адәм иде. Вафат булган чагында ул әйтте, бу авыр вазифа синең яшь җилкәңә кала кияү диде. Йөкләнгән вазифаның чыннан да физик авырлыгы бар кебек, Җаһидәнең муены бөгелеп төште. Берни дә әйтмәде. Аталарының китүе бөтен бала-чагага күңелсез тәэсир итте. Барысы да кимәгә хәтле озата барды. Әмма мөхәндис Вахит Истанбулга барырга берсенә дә рөхсәт итмәде. Ахшам ашы күңелсез узды. Хәдичә ханым тормышларының гел шулай узганыннан бераз зарланып та алды. Балалар да аналарын юаткан кебек пышылдап кына сөйләште. Икенче көнне иләдән соң Җаһидәнең фасыллы пәлтәсен киеп тамамлар өчен Истанбулга барырга карар итеп бүлмәләренә кереп киттеләр. Җаһидә Адага китеп бер атнадан артык вакыт узса да, бер тапкыр да анасын күрмәде. Бер тапкыр кайтты, очрата алмады, көтеп тормады. Икенче тапкырында да хат кына язып калдырды һәм тагын почта аша бер хат язып салды. Моңа кадәр Җаһидәнең анасыннан бу кадәр озак вакытка аерылып торганы булмады. Шуңа күрә Мәләхәт ханым аптыраш, Җаһидәгә бер хәл булдымы дип, иртән-иртүк ашамлыклар кибетенә шылтыратып, Җаһидәне яки мадам Мариканы чакыртырды. Телефонга мадам Марика килде. Мәрхәбә, мадам Марика. Мәрхәбә, Мәләхәт ханым. Мәләхәт безнең Җаһидәнең хәле ничек анда дип сорады. Мадам Марика аңлата башлады. Җаһидә бик әйбәт, күрсәгез икән, түгәрәкләнде. Гүзәлләр гүзәле булды ул, шикәр кебек. Бик тә татлы кыз булып китте. Беләсезме? Җаһидә атасын тапты бит. Атасы иленә кайтып китмәгән икән, Анадолуда булган имеш. Моңа кыз шул кадәр сөенде ки, алар да Җаһидәгә ниләр генә бүләк итмәделәр. Алтын сәгатьләр, алтын беләзекләр, ул йөзекләр, ул алкалар, ул күлмәкләр. Җаһидә сарай хатыны кебек булды. Ул атасын күрсәгез. Ни кадәр игелекле адәм икән ул. Мәләхәт Җаһидә кайда хәзер дип сорады. Җаһидә аларда. Барысы да бергә. Кечкенә туганнары бар, бик тә татлы балалар. Бергәләшеп ашыйлар, бергәләшеп эчәләр, бергәләшеп кунакка йөриләр. Җаһидә шул кадәр канәгать ки. Марика тагын да озак сөйләгән булыр иде, әмма Мәләхәт ханым аның сүзен кисеп: "Мадам Марика, мин шалтыратканны Җаһидәгә әйтмә", диде дә телефонны куйды. Шундый да хәбәрне Марика ничек әйтмәсен инде ди. Әлбәттә әйтәчәк. Әмма Җаһидә кайда соң үзе? Күрше бакчасына карады, юк. Бәлки диңгезгә киткәннәрдер. Кызганыч. Анасы ничек сөенде, диде ул авыз эченнән генә. Тик Мәләхәт ханым кызы хакында хәбәр алуга боз кебек булды. Тамырларыннан кан качкан кебек булды. Бизгәк тоткан кебек калтырый башлады. Йөгерә чаба пристаньга төште. Беренче кимәгә менде. Хайбали пристаньында төште. Туры Мариканың өенә китте.
Вакытыннан элек картая башлаган бу хатын бүген Марикага үлем фәрештәсе кебек күренде. Күзләре эчкә баткан, күз нуры сүнгән, иреннәре зәбзәңгәр. Хәл-әхвәл сорар-сорамас, Шаһидә кайда диде. Мадам Мариканың кайтмады әле дигәнен дә көтеп тормастан, тиз генә Шаһидәнең бүлмәсенә менеп китте. Мариканың сүзләренә колак салмыйча, күзләре белән тирә-ягын süзеп бакты. Шаһидәнең күлмәген күрде. Тутып карарга теләмәде. Әмма хатын кызның кызыксынуы өскә чыкты. Югары сыйфатлы итеп тегелгән яңа күлмәкләрне җентекләп, диккать илә күздән кичерде. Мадам Марика да бу кызыксынуны көтә иде булса кирәк. Бакчы, Мәләхәт ханым, эшкә киемнәре нинди, барчасы ефәк дип тартманы тартып чыгарды да күлмәкләрне берәм-берәм күрсәтә башлады. Аннан соң ыйыкларга ымлады. Хәзер буларның бәһәсе күпмедер, кем белә. 6 пар алдылар. Я, аяк киемнәрен күрсәң. Торып тор. Менә беләзеге. Мәләхәт ханым эштән бер нәфрәт туйса да, хатын кыз кызыксыну белән барысын да карап чыкты. Өстәл өстенә күз ташлады. Иске хәрефләр белән басылган берничә татарча китап. Ялгыз калыр өчен: "Мадам Марика, син Шаһидәне көтеп тор. Кайтуга ук монда чакыр. Ләкин килгәнемне белгертмә" диде. Марика: "Кайтсалар моннан күренеп тора. Алар әнә шул күрше йортта тора. Һәр вакыт бакчада ашыйлар, эчәләр. Ярый, мин карап килим" дип чыгып китте. Мәләхәт ханым, ялгыз калгач, тагын бер кат бүләкләрне карап чыкты. Бу кадәр күп күлмәкне Шаһидәнең үз гомерендә күргәне юк. Ул сәгать, ул йөзек, ул бизәнү әсбаплары, ул халатлар, ул яңгырлык ябынчалар. Димәк, булар бик бай. Тартмак тарганда аның күзенә саклык кенәгәсе чалынды. Ачты. Шаһидәнең сабый чактагы рәсеме, аның рәсеме. Кулында былай әйләндерде, тегеләй барды, язылганнарны укыды. Чынлап та, бу саклык банкасының дәфтәре иде. Шаһидә исеменә язылган. Ие, андый дәфтәр электән дә бар иде. Мөхәндис белән яшәгән чагында үзенә калдырып китә торган иде. Ул да аннан кирәге чаклы акча ала иде. Саный башлады. Ышына чыга алмады. Соңгы битен ачты. 1000 лира. Бу Шаһидәнең акчасымы? Күрше бакчада тавышлар ишетелә башлады. Мәләхәт ханым пәрдә артына пысып, күрше бакчаны күзәтергә тотынды. Шаһидә белән җитәкләшкән кечкенә кызлар. Шаһидә җынакланган, йөзе асуланган, тирә-якка нур чәчеп тора. Марика Шаһидәне чакырды. Бер мизгелдән соң Шаһидә анасы каршысында басып тора иде. Һич көтелмәгән бу хәлдән Шаһидә шашып калды. "Анам" диде, һәм башка бер сүз дә әйтә алмады. Мәләхәт ханым кызына сүзеп карады. "Син нишләдең, кыз?" диде. Бу кыры сөаль Шаһидәне сискәндерде. "Анам, мин берни дә эшләмәдем. Гаиләсе белән атамны таптым." Мәләхәт: "Мин сине шушының өченме тәрбия иттем? Шуның өченме тормышымда фидакарлык кылдым? Ялмыйсыңмы?" диде. "Аннам, мин сиңа зарар китерә торган берни дә эшләмәдем. Ялырдай бер эш тә юк." Ул анасының кулын тотып: "Син кызмы, әннәм?
Сиңа каршы һичбер шәй юк. Бары тик мин атамны таптым, диде. Мәләхәт ханым елый башлады. Син минем бөтен гомерем буе булдырылган, чакылган фидакарьлекләремне юкка чыгардың. Синең тәрбияң өчен, сине асыл итәр өчен сарыф иткән көчемне бушка санадың. Яңадан шул искергән татар мөхитенә килеп егылдың. Мине тагын бер тапкыр хур иттең, диде. Җаһидә, әннә, мин беркемне дә хур итмәдем. Бигрәк тә сине бер кайчан да хурлыкка калдырмадым. Арабызда берни дә үзгәрмәде. Син минем анам, мин синең кызың. Элек ничек булса хәзер дә шулай. Ләкин элеккедән бер генә аермасы бар. Мин атамны таптым. Аталы булуның никадәр улы бәхет икәнен аңладым мин. Башка бер үзгәреш юк. Мәләхәт, шул кадәр михнәтләр белән тәрбияләп үстергән бердән-бер баламны мин шуларга бирергә тиешме? Шул йолкышларга бөтен ягы камил кызымны сатарга тиешме мин? Юк. Хәзер өйгә кайтып китәбез. Алар белән араңны өз. Әнисенең бу сүзләреннән соң Җаһидә елый башлады. Әнә, мин хәзер кардәшләремне таптым. Аларның барысы да минем туганнарым. Мин аларны яраттым. Алар да мине ошатты. Бу табигый эш, әнә. Син агаларымны яратасыңмы? Аларның хәтере өчен синең ниләр эшләгәнеңне мин беләм бит. Минем дә үз кардәшләремне сөяргә хакым бармы? Юкмы? Мәләхәт, алайса аларга күч. Ул чакта син минем кызым түгел, диде. Җаһидә, ничек итеп мин синең кызың түгел ди? Уйлап бакчы, әнә. Бу мөмкин эшме? Анасын минем дә аларга күчеп китәргә ниятем юк. Ләкин алар белән булган мөнәсәбәтемне үзәргә дә көчем җитмәс. Ул арада ишек ачылды. Гөлчәчәк керде. Апа, әни, икегезне дә чәйгә чакыра, фәрәмәш пеште, диде. Җаһидә, шикәрем син, минем әннәм килде. Без бераз сөйләшәбез. Сез барыгыз, мине көтмәгез. Мин әннәм белән Марики янында ашармын, диде. Гөлчәчәк аптырап чыгып китте. Җаһидә үзен кулга алды. Бу очраклыгына килеп чыкты. Мин аларны үзем эзләп тапмадым. Кимәдә шушы кечкенә кызларны очраттым. Менә мәсьәлә шуннан гыйбарәт. Синең турында һичбер кемнән хөрмәтсез сүз ишетмәдем. Киресенчә, атам кичә юл эшләрен тикшерергә китәр алдыннан: Җаһидә, анаңны борчуга салма. Сиңа карата аның хакы зур. Синең атаңны табуың табигый, әмма анаңа итәгатьсез мөнәсәбәттә булма, диде. Мин дә моны кабул итмәм, диде. Кулыннан коралы тартып алынган дошман кеби, Мәләхәт ханым ни эшләмәк кирәк дип уйга талды. Аның дәшми утырганыннан сүзләренең аңа тәэсир иткәнен аңлап, Җаһидә дә тын калды. Тирән тынлыкка чумган мөхитка Хәдичә ханым килеп керде. Гафу итегез, Мәләхәт ханым. Бу вакыйгага чаклы бер-беребезне күрмәгән булсак та, бер-беребез хакында байтак нәрсә беләбез. Мин Җаһидә кардәшләренең анасы буламын, диде. Кулын сузды. Җаһидә аяк үрә басты. Мәләхәт ханымның йөзенә олы хәсрәт чаткысы чыккан иде. Теләр-теләмәс кенә ул да кулын сузды. Хәдичә:
Бик үтенәмен, Мәләхәт ханым, балалар бүген бик теләп апалары Җаһидә ярата торган ризык пешерделәр. Сез килгәнне хәбәр иттеләр. Сезне дә безнең белән берәр чынаяк чәй эчәргә зинһарлап чакырырга кердем. Мин сезнең хәләтегезне бик яхшы аңлыйм, Мәләхәт ханым. Сабыйларның хәтере өчен генә булса да, чакыруымны кабул итегез. Аталары юл тикшерергә китте, беркем юк. Ни әйтсәң дә бала инде ул. Олылар арасында булган аңлашылмаучылыклар аркасында балалар ни өчен хәсрәт чигәргә тиеш? Беләсез бит, балалар бездән хисчәнрәк. Вакытыннан алда мәгънәсез шәйләрне ни өчен әле алар алдында ачып салырга? Мәләхәт ханым көтелмәгән хәлдән аптырап калды. Ни әйтергә дә белмәде. Күп рәхмәтләр. Мин иртәнге ашны ашаган идем инде, диде. Хәдичә: Беләм, мәсьәлә ашау эчүдә түгел, Мәләхәт ханым. Балаларның бергә булулары өчен бер табын янында сезнең дә булуыгыз зарури. Балалар бер-берләренә шул кадәр ияләште ки, хәзер аларның арасы киселсә, сабыйлар рухына начар тәэсир итәчәк. Җаһидәне теләгән җиргә җибәреп, теләмәгән урынга җибәрмәү сезнең хакыгыз. Чөнки аны сез үстергән, сез тәрбия иткән. Һәм дә шул кадәр яхшы тәрбия иткәнсез ки, безнең барыбыз да сезнең бу хезмәтегезгә хәйран калдык. Мин дә ана кеше, бала үстерүнең ни кадәр авыр икәнен беләмен. Ләкин очраклы гынамы дип әйтим, юкса бөек бер илаһи кудрәтнең ихтыяры дип әйтимме? Бу балаларның танышып, очрашуларыннан шундый бер халәт килеп чыкты ки, ике тарафка да хәсрәт китермичә генә моңа йомгак ясарга мөмкин дә түгелдер. Минемчә, ана хиссияте булган бер генә хатын да балалар мәнфәгатенә каршы бармас. Шуңа күрә, Мәләхәт ханым, бик үтенәмен, зинһар, чакыруымны кабул итегез. Килеп туган яңа бу хәлне бозмаска тырышыйк. Моның шулай булачагы тәкъдирдәдер. Без гаҗиз куллар. Бу тәкъдирне үзгәртә алмаганыбыз кебек, кирәкле-кирәксез хәсрәтләр китереп чыгармасак иде. Җаһидә бер анасына, бер Хәдичә ханымга багып, бу гаиләгә айрым ике ноктадан караган, дөньяны аңлау дәрәҗәсе ике төрле булган ике көндәш хатынның мәгънәви көрәшеннән ниләр килеп чыгар икән дип карап тора иде. Мәләхәт ханым да карашын идәнгә текәгән. Бу мәгъкүл сүзләргә җавап бирерлек куәт табалмаганнан ике ут арасында изалана иде. Хәдичә ханым Мәләхәт ханымның дәшмәвен ризалашу дип аңлады. Тәшәккүр итәмен, Мәләхәт ханым, боерыгыз, китәбез, диде. Мәләхәт ханым авырлык белән урыныннан торды. Карашы көзгегә төште. Кипкән балык кебек ябык гәүдәсеннән, җан әсәре калмаган чырайыннан нидер эзләгәндәй караңгылап алды. Җаһидә өстәленнән алып анасының кулына хушбуй сипте. Мәләхәт ханым кулын йөзен сөрткәләде. Бер ни әйтмичә, әкрен генә ишеккә таба китте. Бер ягында Җаһидә, икенче тарафында Хәдичә ханым йөреп ишектән чыктылар. Хәдичә ханым әңгәмәне үзмәс өчен теленә ни килсә шуны сөйли иде. Шәй янына килгәндә балаларына бу апагызның әнисе, тутагыз булар, диде. Балалар Мәләхәт ханымның кул аркасын үпте. Мәләхәт ханым балаларны бер-бер артлы күздән кичерде. Шират ир балаларга килеп җиткәч, төртелеп калгандай,
минем дә бер угылым буласы иде, диде. Шуннан соң бу хатын урынында мин хуҗа булырга тиеш идем. Мин үз бәхетемә, тәкъдиремә үзем китереп типтем. Менә соңгы баламда китә, дип уйлады. Балалар үзара сөйләшә башлады. Җаһидә дә алар сүзенә катнашып китте. Шулай итеп, гүя анасы барында онытты кебек. Хәдичә ханым да Мәләхәт ханымга туктаусыз сөйли, еш-еш кысты иде. Шуннан да Мәләхәт ханым пәрәмәчне бик ошатты. Берсе артыннан икенчесен ашый тора, чәй эчә. Шулай итеп, ул чит-ят мөхиткә ярашырга тырыша. Үзлексез рәвештә ул үз фикерләрен рәткә китереп утыра иде. Балалар иртәнге ашны тәмам итеп, табын яныннан кузгалып китте. Җаһидә борчулы бер халәттә, ни кылырга белмичә, анасы белән тутасы арасында утыра. Үзе качып китәргә форсат көтә иде. Бу форсат бик тиз килеп чыкты. Балалар апа дип аны чакырып алдылар. Ул да китте. Көлә-көлә балалар белән куыша башлады. Хәдичә ханым Җаһидәгә күрсәтеп: "Багыгыз, Мәләхәт ханым. Җаһидә лицей битергән, әмма рухан әле сабыйдыр. Багыгыз, сабыйлардан ул ни кадәр ләззәт ала. Хакы бар. Ялгыз үскән, ялгыз яшәгән. Хәзер аның сабыйлыгын бозу язык түгелме? Килсен, тагын бераз сабыйларча яшәсен. Килер вакыт, хаят бу зәхмәтне, мәшәкатьне үзеннән үзе ачыклар. Мин сездән шуны гына үтенәм. Җаһидәнең бирегә килүенә, күңел ачуына рөхсәт бирегез. Күңеле теләгән вакытта килсен. Атасына Дарелфөнүнгә керергә телимен, син ничек уйлыйсың, бәй атам, диде. Атасы анаң ничек уйлый, әүвәл аның фикерен, рөхсәтен алырга тиешсең, диде. Җаһидә зиһенле кыз, гыйлемгә омтылышы бар. Мәләхәт ханым, 10 көн дәвамында мин аңа диккәт иттем. Машалла, һәр нәрсәне шундук отып аңлап ала. Әмма бик яшь әле. Балалар арасында шау-шу купты. Бөтен бакчаны шаркылдап көлү тавышлары яңгыратты. Араларында иң нык көлгәне Җаһидә иде. Карагыз, Мәләхәт ханым, ул әле сабый гына, үзе үскән, әмма рухы сабыйларча. Ул әле гаилә корырлык түгел. Минем бу эшләргә катнашырга хакым юк. Әмма Дарелфөнүнгә керсә, без бик тә канәгать калыр идек. Насыйбы булып, бер кияү табылса, никах өчен дипломның кирәге юк. Ләкин тормышны аңламаган кие яшь бер кызны кияүгә бирүләреннән дә яхшы нәтиҗә көтмим. Никахлашу өчен хатынның да фикере өлгергән булуы зарурдыр. Мәләхәт ханым бераз ачыла төште. Ара-тирә 2-3 кәлимәле җөмләләр белән җавап кайтара башлады. Хәдичә ханым шуңа канатланып, атасының киткәндә Җаһидәгә Дарелфөнүнгә керүеңне хуплыймын, чыгымнарын да үз өстемә алырмын, әмма шушы шарт белән анаң белән бергә яшәргә тиешсең, дигәнен сөйләде. Мәләхәт ханым элеккеге иренең исемен әйтмичә генә, ул һәр вакыт киң күңелле булды. Бер нигә дә карамастан, миңа карата киң күңеллелеген һаман саклап килә икән, диде. Ул карашын җиргә текәде. Күзенә килеп тыгылган яшьләрен тыяр өчен бөтен көче белән тырыша иде. Ул инде җиңелгән иде. Хәдичә ханым сүзне икенчегә борды. Ул үз вазифасын башкарып чыкты. Мәсьәләнең җитди әһәмиятен аңлатты. Җаһидәгә
иркенлек хәзерләп куйды. Шулай итеп, Мәләхәт ханым монда калырга булды. Җаһидә йөгерә чаба анасы янына килде. Ана белән кыз әкрен генә Җаһидәнең бүлмәсенә кереп киттеләр. Буран инде узып киткән иде. Җаһидәнең халәте үз эзенә кайтып төште. Җаһидә адыда калырга булды. Алда килеп чыгачак мәсьәләләр дә үз юлына төшәчәк кебек иде. Шулай итеп, буран инде узып киткән иде. Җаһидәнең халәте үз эзенә кайтып төште. Алда килеп чыгачак мәсьәләләр дә үз юлына төшәчәк кебек иде. Мәләхәт ханымны көймәгә озата төштеләр. Мәләхәт ханым хөрмәт илә Хәдичә ханымның кулын кысты да, җиңүче хәлендәге хуҗабикәгә, Җаһидәгә күрсәткән игелекләрегезгә чын күңелдән рәхмәт, Хәдичә ханым, диде. Ул көймәгә таба китте. Башы иелде. Буе бераз тәбәнәкләнеп китте кебек. Йөзенә үлем куркусы кебек бер курку чыкты. Көймәгә киткән вакытта Җаһидә булган кулъяулыкны күргәч, анасы кызын югалткан кебек хис итте. Әлбәттә, Җаһидә аның белән яшәячәк, әмма тәне белән генә яшәячәк иде. Аның рухы биредә, шушы сабыйлар янында булачагы инде көн кебек ачык иде. Мәләхәт ханым, бу да тәкъдирдер, диде. Ике күзеннән ике тамчы яшь чыгып, яңаклары буйлап аска таба тәгәрәде. Көймә кузгалып, ераклаша барды. Әлеге һәм башка аудиокитапларны сез tatkniga.ru сайтында бушка тыңлый һәм йөкләп ала аласыз. Аудиокитапларны коммерция максатларында куллану тыела. Татарстан китап нәшрияты 2018 ел.